Мәҗит Гафури «Кара йөзләр» иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Укый Фәннур Мөхәммәтҗанов. Беренче бүлек. Бу эш моннан 30 еллар элек иде. Без яшь шәкертләр ястү намазыннан алдарак чыгып, мәдрәсәгә кайттык. Ястүдән соң хәзрәт дәрескә керәчәк булганга күрә, без тора торган мәдрәсә җыештырылган. Иң түрдәге тәрәзә янындагы тәбәнәк өстәлгә шакмаклы ашъяулык ябылып, өстәлнең уң ягына берничә мендәр өелеп куелган иде. Без кайтып, бераз гына утыргач та, Гали хәлфә кайтып, хәзрәтнең килеп җитүен белдерер өчен безгә ишарә кылу белән, без һәммәбез дә утырып, тып-тын калдык. Без гүяки бик тырышып укыган кебек, китапларыбызга күзләребезне салып, эштән генә укырга керешкән булдык. Шул арада ишек ачылды. Сафый хәзрәт бик акрын гына керә башлады. Без шунда ук һәммәбез дә аяк үрә басып, кулларыбызны күкрәкләребезгә куеп, баскан урыннарыбызда таш багана кебек катып калдык. Һичберебезнең бер генә дә гаебе булмауга карамастан, безнең йөрәкләребез дүп тибә башлады. Хәзрәт керү белән упшый бер сәлам бирде. Гали шәкертләр бер вершок та узмаска тиешле булган идәндәге аркылы агачтан бер аршындай узып туктау белән, куштан шәкертләрнең берсе аның озын таягын кадерләп кулыннан алып китте. Икенче берсе аның пималарын салдырып, айрым бер урынга куйды. Гали хәлфә хәзрәтнең өстендәге кызыл төлке тамак тунын салдырып, айрым бер хөрмәт белән үзенең бүлмәсенә алып кирип китте. Шуннан соң хәзрәт үзенә әзерләгән мендәрләр өстенә утырып, һич кемгә бер сүз әйтми кесәсеннән күзлеген алып, лампага каршы куеп караганнан соң, кулъяулыгы белән күзлегенең пыялаларын сөртеп киде дә, тирә-яктагы шәкертләргә карап алды. Без әле һаман бер сүз әйтми, хәзрәтнең сүз әйткәнен көтә идек. Ул шулай шәкертләргә күз йөртеп алгач, мәдрәсәнең тәртибен карап алган кебек булгач, "Бүген нинди дәрес?" дип сорады. Аның бу сүзен күптәннән бирле көтеп торган шәкертләрнең берничәсе бердән "Бүген тәкъсир гакаид" диделәр. Ул арада гакаид укучылар хәзрәткә каршы аннан бер сажин чамасы ераграк түгәрәкләнеп, тезләнеп утырганнар, һәммәсе дә алларына китапларын салып, дәрес тыңларга хәзерләнгәннәр иде инде. Хәзрәт шәкертләрнең җавабын алгач, өстәлдәге китапларның берсен алды һәм бераз көттергәннән соң бик мәхәббәт тавыш белән: "Хadi, син гыйбарә укы", дип әмер бирде. Хәзрәтнең шул сүзен ишетү белән теге шәкертләрнең һәммәсе дә кулларын тезләренә аркылы куеп, башларын түбән иеп, китапларына күз салдылар. Хadi без белмәгән зур китаптан бик санап кына нәрсәләрдер укып китте. Бераз укыгач та, хәзрәт Хадига туктарга кушты. Ул туктады. Хәзрәт үзе дә бераз уйланды да, тамагын кырып, Хадиның иң элек әйткән сүзеннән эләктереп, сөйләп китте. Дәрес тыңлаучы шәкертләр һәммәсе дә шаккатып, хәзрәтнең авызыннан чыккан сүзләрнең берсен дә калдырмый тыңларга керештеләр. Хәзрәт ачылганнан ачылды, кызганнан кызды. Зуррак хәлфәләрдән дә һәм аның алдындагы дәресен алып утыручылардан да сүзгә катнашучылар чыкты. Без, вак шәкертләр, хәзрәт чаклы хәзрәт алдында сүз сөйләргә,
бәхәс кылырга батырчылык иткән хәлфәләргә һәм аның алдындагы теге шәкертләргә хайран калып, шак катып утыра идек. Бигрәк тә Күгәрчен Сәлим дигән булай карап торуга кичкенәрәк булган шәкертнең кыюлыгына һәм сүзгә бирешмәвенә соклана идек. Мәдрәсә эчендә хәзрәт һәм үзара бәхәсләшкән шәкертләрнең тавышларыннан башка бер тавыш та юк иде. Без утырган урыннарыбыздан да кузгалырга куркып, соң дәрәҗәдә тынычлык саклый һәм аларның бәхәсләшүләрен тыңлый идек. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Икенче бүлек. Хәзрәтнең дәресе шулай иң кызу җиренә җиткән чакта гына мәдрәсәнең ишеге ачылып, әллә кемнәр бик нык тавышланып эчкә керә башладылар. Гадәттә мондый бер-берсенә бәйләнешсез сүзләр һәм ашыгып, кычкырып сөйләүләр ут чыккан вакытта гына булганга күрә, без куркышып киттек. Мәдрәсәнең түбәсенә ут капкан микән әллә? Дигән уйга төштек. Буларның тавышларыннан безнең кебек вак шәкертләр түгел, зур шәкертләр дә, хәтта хәзрәт үзе дә сискәнеп киткән кебек булды. Һәм алар да сүзләрен туктатып, ишеккә таба карарга мәҗбүр булдылар. Шулай бик тавышланып һәм дә бик ашыгып 5-6 мыштым кирделәр дә, бер урынга басып тора алмый, бер артка, бер алга каранып, тышта башланган сүзләрнең ахырын монда бетергә уйлаган кебек, нәрсәдер сөйләргә керештеләр. Буларның тырышларыннан, бер урында басып тора алмауларыннан нинди дә булса бик куркыныч һәм бик сирәк була торган бер эшнең булуы алдан ук мәгълүм булып тора иде. Әгәр дә Мулла бабай монда булмаган, әллә ничә мәдрәсәнең иң зур шәкертләре монда дәрескә җыелмаган булса, без тагында курка төшәр идек. Хәзрәт күзлеген маңгайына күтәреп куйды да, ишеккә табан карап, ачулырак бер тавыш белән: "Ни бар? Нәрсә булды? Төн белән ут чыккан кебек нәрсәгә шаулашып йөрисез?" дип сорашырга кереште. Ишектән шаулашып кергән кешеләр хәзрәтнең сорауларына җавап бирәсе урында, аңар да җавап бирергә ашыкмый, хәтта аннан да кирәгрәк бер эш бар кебек, артларына карап: "Сез аларны җибәрмәй, шунда тотып торыгыз әле. Хәзрәт нәрсә кушар, кулдан ышкындырмагыз", дип кычкырып куйдылар. Хәзрәтнең сорауына да карамый, аларның шулай тавышланулары безне тагын да хайран калдырды. Без берәр карак тоттылар микән? Әллә башка куркыныч бер эш булды микән дигән уйга калдык. Бөтен кешенең күзендә ашыгычлык һәм бу куркыныч эшнең нәтиҗәсен тизрәк белү теләге туган кебек булды. Тегеләрнең җавап бирмәүләрен күргән хәзрәт тагын да мәхәббәтрәк тавыш белән: "Я, нәрсә бар? Булай карап җавап бирегез!" дип кычкырып җибәрде. Шул чакта тышкы яктан: "Юк, юк, хәзер тиз генә ышкына алмаслар инде", дигән тавышлар ишетелде. Бердән эшкә кергән кешеләрнең соң дәрәҗәдә җитди кыланулары, шуның өстенә кайберәүләрнең кулында күсәкләр булуы, икенчедән тыштан ачулы һәм куркынычлы тавышлар ишетелүе ни дә булса берәр мөһим эшнең барлыгын күрсәтеп тора иде. Шуның өстенә тыштан тагын да: "Шү, кирәкмәй, сабыр итегез", дигән тавышлар арасыннан бик нечкә һәм әрнеп җылаган тавыш ишетелеп калды.
2-3 минут ішендә генә булган бу ашыгыч һәм куркыныч күренеш күңелләргә куркыныч салып, бик ямьсез нәрсәләрне күз алдына китерде. Кергән кешеләр һаман да тынычланып, үзләренең сүзләрен сөйләр бер хәлгә килә алмыйлар. Баскан урыннарында тыныч кына бер җиргә генә басып тора алмыйлар иде. Хәзрәт 3-нче мәртәбә тагын да ачулырак рәвештә: «Җа, нәрсә бар? Нигә берегез дә сөйләмисез? Кыямат куптымы әллә?» дип җикерде. Бу юлы хәзрәтнең йөзенә ачу галәмәте бик нык чыккан иде. Ниһаять, ишектән кергән кешеләрнең берсе башка иптәшләреннән алгарак килеп, өзек һәм калтыравыклырак тавыш белән: «Хәзрәт, эш зур. Бозыклар аяк астында яталар икән, шуларны тотып сездән шәригать сорарга килдек». Һәм сүзен тәмам итүдән гаҗиз калган кеше кебек калтыранып, алай-болай селкенеп иптәшләренә карады. Бик озак йөгереп арыган кеше кебек өзек тын ала башлады. Чынлап та, хәзер бу кешенең күзләре аларган, йөзе агарган, үзе соң дәрәҗәдә куркыныч бер кыяфәткә кергән иде. Без әле һаман эшнең нәрсәдә икәнен, нинди вакыйга булганын белмәгәнгә күрә, аптырый гына бара идек. Хәзрәтнең сабыры түгәнде. Ул урыныннан кузгала төшеп: «Җа, нинди бозыклар? Нәрсә? Берәр кешенең әйбере югалганмы? Тизрәк әйтегез!» диде. Бая сөйләгән кеше янына тагын берсе килеп кушылды. Алар икәүсе бердән: «Менә Шакир малае Закир белән!» дип сөйли башлаганнар иде. Хәзрәт аларга карап: «Алай икәүләп сөйләмәгез, арагыздан берегез генә сөйләсен!» дигәч, Габдрахман бабай алгарак чыкты. Ул сүзнең иң кирәкле җиреннән башларга теләгән кебек, бераз уйлап торып, ашыгыч эшнең нәтиҗәсен белергә теләгән кешеләрне бераз көттергәннән соң, болай дип сөйләргә кереште: «Хәзрәт, сөйләргә дә авыр инде. Ана теге Шакир малае Закир белән Фәхри кызын тотканнар. Гайфулла белән Сәлим авыл картлары да шахид булсыннар дип әле генә безне алып чыктылар. Ясту намазыннан кайтып, яңа гына чәйгә утырган идем. Менә шулай эш харап, хәзрәт. Үзең шәригать кушканны эшлә», диде. Шушы җиргә җиткәч, Габдрахман бабайның да тыны бетте. Бу да үзенең бу зур эшне аңлата алуына шөбһәләнгән кебек, тирә ягындагы кешеләргә карады. Зур куркынычның төбе ачылды. Зур вакыйганың сире беленде. Ахун хәзрәт Габдрахман бабайның сүзләрен сабырсызлык белән тыңлап беткәннән соң, урыныннан кузгала төште. Аның йөзенә тагын да җиддият һәм ачу галәмәтләре чыкты. Шәкертләр урыннарыннан кузгалып, башларын күтәреп алгарак чыгарга тырышып карый башладылар. Кайбер зуррак шәкертләрнең йөзләренә кызыллык чыкты. Бу вакыйга, бу куркынычлы эш миңа яшен кебек килеп бәрелде. Фәхри кызы? Ул бит безнең күрше һәм әтинең бер туган абзасы Фәхри бабайның кызы Галимә апа. Ул бит минем үз апамнан да артык яратып йөргән апам. Ул ничек булай булды икән? Ул мискин хәзер бу хурлыкка ничек чыды икән? Теге тышта нечкә тавыш белән әрнеп җылаган кеше Галимә апа икән. Ул нечкә тавыш Галимә апаның тавышы икән.
Хәзер Фәхри бабайлар үзләре ничек чыдап торалар икән? Дигән күңелсез һәм ямьсез уйлар бер минут эчендә баштан кичеп өлгерде. Мин бу эшкә һәм Галима апаның шушы күзләре ут кебек янып, кулларына күсәкләр тотып торган усалларга тоткын булуына бер мәгънә дә бирә алмадым. Башым түбән бөгелеп төште. Күз алларым караңгыланды. Бөтен шәкертләр тик миңа гына карап торган кебек тоелдылар. Хәзер дәрес кайгысы бетте. Алдагы китаплар онытылдылар. Бөтен шәкертләр һәм бу эш артыннан йөрүчеләр хәзрәт авызына карап, аның бу мөһим эш хакында адәм гаҗиз калырлык вакыйга турысында нәрсә әйтәчәген көтә башладылар. Хәзрәт тә эшнең соң дәрәҗәдә мөһим икәнен белдерер рәвештә тамагын кырды һәм бераз уйлап торганнан соң: "Кемнәр күргән? Шаһитлар бармы? Мондый эшләрне исбат итәр өчен шәригать каршында 4 шаһит кирәк", диде. Безнең кулаклар үрә торды. Эшнең зурлыгы тагын да арткан кебек булып китте. Хәзрәтнең бу сөаленә каршы кемнәр генә чыгып җавап бирә алырлар икән дигән уйга төшелде. Хәзрәтнең сүзе бетү белән теге кешеләрнең араларыннан берничә кеше бер юлы «Бар, шаһитлар әзер!» дип кычкырып җибәрделәр. Хәзрәт тагын да җитдиләнә төште һәм «Алар кайда соң? Аларны монда алып килегез!» дигән әмерне бирде. Эш шул җиргә җиткәч, мәдрәсәдәге бөтен шәкертләр бу бәхетсезләрнең йөзләрен күрергә ашкынган сымак булдылар. Һәммәсе дә йөзләрен ишеккә таба бордылар. Мин Галима апамны бүген генә күргән идем. Ул бүген иртә нинди шат иде. Хәзер ул мин күргәннән соң бөтенләй үзгәргәндер. Башка төскә кирип киткәннер кебек булып күз алдыма килде. Хәзрәтнең «Алып килегез!» дигән сүзен ишетү белән берничә кеше бер юлы «Кайда? Аларны монда китерегез!» дип кычкырып җибәрделәр. Шул сүзне ишетү белән Сәйфулла малае ишекне ачып «Аларны монда кертегез!» дип кычкырды. Шундый зур вакыйгага һәм караңгы төндә шул чаклы шау-шуга сәбәп булган кешеләрнең шушы минутта мәдрәсәгә керүләре бөтен шәкертләрне дулкынландырды. Алар теге зур гөнаһлы кешеләрне якыннанрак күрү өчен алгарак, күрергә уңайрак җиргә җылыша башладылар. Ләкин хәзрәтнең ачу белән «Урыннарыгыздан кузгалмагыз!» дигән сүзе аларны урыннарында тик торырга мәҗбүр итте. Ишек ачылды. Ишеккә якын торган кешеләр икегә аерылып юл бирделәр. Бу вакытта йөрәкләрнең кагулары җашайды, тамырларның тибүе көчәйде. Менә бер вакыт Закир абыйны ике җегет ике кулыннан кысып тотып алып керделәр һәм алгарак китереп бастырдылар. Аны күрү күңелгә бик авыр тәэсир бирде. Аның бишмәте җыртылган, бүреге янчилгән, сул як битеннән кан агып төшкән һәм уң күзенең өсте күгәреп, кара янып чыккан. Шулай итеп, таный алмаслык бер хәлгә килгән иде. Ул монда китереп бастыру белән оялган сымак башын түбән төшерде. Бөтен шәкертләр аңа карап, гыйбрәт алган кебек авыр сулап, уфлап куйдылар. Аның артыннан Галима апаны алып керделәр. Аның кулларыннан кысып тотучылар булмаса да, качмасын дигән кебек тирә ягын әйләндереп алганнар иде. Ул үзенең йөзен шәле белән бик нык бөркәү сәбәпле йөзе күренми.
Шуның белән бергә җылавы һаман бетмәгәнгә, йөрәк ярсуы басылмаганга күрә, ышкылык тоткан кебек, өзек тавышлар чыгара. Үзе калтырап, селкенеп куя иде. Аның шул чаклы ирләр арасында кыз башы белән ялгыз калуы, шул чаклы кызганыч һәм хурлыкта торуы бөтен халыкка икенче төрле тәэсир итте. Һәммә шәкертләр аның калтыранган гәүдәсенә карадылар. Һәрберсе битен күрергә теләү арзусы күрсәттеләр. Мин аның кирүен күргәч тә Галима апа икәнен белдем. Ул үзенең сары чәчкәләр төшкән шәлен ябынып, көндә кия торган вак кына кызыл бөрчекле аклы күлмәген, аның өстеннән бу ел гына тектергән бишмәтен кигән иде. Ул монда кергәч, сыгылып төшкән тал чыбыгы кебек, тагын да бөгелә төште. Гаятә уңайсыз бер хәлдә бер почмаккарак сыенды. Берничә йырткыч песи уртасына читлектән егылып төшкән кичкенә сандугач нинди авыр бер хәлдә булса, ничек калтыранса, Галима апа да шулай калтырана, нечкә йөрәгенең тибүләре бөтен гәүдәсен калтырата иде. Аның шул хәлдә торуы миңа кызганыч та, моңлы да, матур да булып күренде. Шушы минутта аның күзенә карыйсым, матур күзләрен күрәсем килде. Аны шылгап алган бу йырткычларны шунда ук куып чыгарып, Галима апаны алар кулыннан коткарып аласы, аны үз иркенә җибәрү арзусы туды. Күзләре ут кебек янган Сейфулла малае, билен яшел билбау белән буып, бияләйләрен шунда кыстырган Гәрәй, аның янында бик зур эш күрсәткән кеше кебек тыпырчынып торган Гайфулла, бүреген кырын киеп, озын шарфын муенына уратып, очларын билбауына китереп кыстырган Сәлим һәм башкалар минем күзгә бик ямьсез һәм йырткыч җанварлар кебек булып күренделәр. Мин элек Габдрахман бабайны бик ярата идем. Аның кайчакта безгә килеп сөйләшеп утырулары күңелгә килешле күренә. Ак чалма киеп намазга йөрүләре бик матур булып күңелгә якын сизелә. Аның турында мин, бу бик яхшы кешедер инде, җәннәткә керә торган кешеләрнең берсе инде бу, дип уйлый идем. Бүген мин аны да яратмадым. Ул минем күземә юк артыннан йөргән, башкаларны юк өчен рәнҗитә торган усал, ямьсез бер карт булып күренде. Озын Ибрайны мин электән дә яратмый торган идем. Бүген ул бигрәк йырткыч, бигрәк ямьсез булып күренә иде. Шул ук минутта Галима апаның атасы Фәхри бабай белән әнкәсе Хәмидә әби күз алдыма килделәр. Алар бу эшкә ничек түзәрләр, ничек чыдап тора алырлар икән, дип уйлап алдым. Фәхри бабай бик кызу кеше. Ул үзенең улларын юк кына нәрсә өчендә таяк белән кыйный. 40 ел бергә торган каршыгы аның ачуыннан курка. Хәмидә әби комганга җылы су салып куймаган өчен дә аның авыр сүзләрен ишетә. Шулай булгач, бу эш өчен Галима апаны ни эшләтәчәк? Ялгыз Галима апаны түгел, аның өчен Хәмидә әбине дә нинди авыр сүзләр белән тиргиячәк бит дидем. Хәзрәт бу гөнаһлыларга бик ачу белән күз йөртеп алганнан соң сүз башлап: "Я, кемнәр күргән, кемнәр шаһид булып үзләренең гуахлыкларын бирәләр? Шулар алгарак чыксыннар әле", диде. Хәзрәтнең бу сүзләрен ишетү белән Гайнулла белән Сәлим алгарак чыгып, кулларын намаздагыча алларына кушырып: "Башлап без күрдек, хәзрәт. Аннан соң Сайфулла белән Гәрәй күрделәр.
Шуннан соң башкалар да килделәр инде, дип җавап бирделәр. Буларның бу сүзләреннән соң Сайфулла белән Гәрәй дә алга чыктылар. Һәм үзләреннән сораганны көткән кебек, кулларын кушырып хәзрәткә каршы бастылар. Сез дә күрдегезме? Кайда күрдегез? Диде хәзрәт. Сайфулла белән Гәрәй бер юлы: Күрдек, хәзрәт. Бер-берсенә якын ук утыралар иде, диделәр. Шунда Гайфулла урыныннан кузгала төшеп, кычаклашып торалар иде диң, дип өстәп куйды. Хәзрәт буларга каршы: Юк, алай якын утыру гына җитмей. Шәригать каршында зани белән занияның эшләрен 4 кеше бердән күргән булырга тиеш. Бу бик авыр мәсьәлә, диде. Сәлим чыдап тора алмады. Хәзрәт, күрдек инде, алар сез әйткәнчә торалар иде, тик булар килгәндә утыралар иде, дип сүзен саташтырып, йомгакның очын югалткан кебек сөйләп куйды. Калганнары да сүзләрен бурып: Анысы шулай инде, хәзрәт, без аларны күрдек, диделәр. Шул вакытта Закир абый курыккан рәвештә әкрен генә бер тавыш белән: Юк, хәзрәт, нахак әйтәләр, без сөйләшеп кенә утыра идек, булар шул вакытта үчлек белән, дип сүз башлаган иде. Теге кешеләр бердән: Тик тор син, карайыз! Монда килеп уялмый сүз сөйләгән буласың тагын! Дип шаулаша, котырыша башладылар. Әгәр дә хәзрәт урыныннан торып: Сабыр итегез, шаулашмагыз! Шәригать хөкемен көтегез! Дип тынычландырмаса, Закир абыйны шунда ук бәргәләп кыйнап ташлаячаклар иде. Шул вакытта Галима апа бик әрнеткеч, үзәк өздөгеч тавыш белән: И Ходаем, нахак бәлә ябалар, безнең һич бер гөнаһыбыз юк, дип җылап җибәрде. Тик аның сүзләрен һәм әрнеп җылавын: Юк икән, башка нәрсә кирәк иде. Шәригатьтә шулай утырырга ярый икән. Күрәсең, кызларга шулай кирәктер. Менә шәригать нәрсә әйтер бит, дигән тавышлар каплады. Галима апа белән Закир абыйның үзләрен аклар өчен әйткән сүзләре халыкның ачуларын гына кабартты. Хәзрәт тагын урыныннан торып, халыкны тынычлыкка өндәде һәм үзе нәрсәдер сөйләргә генә керешкән иде. Мәдрәсә ишеге ачылып: Кайда ул кара йөзләр? Дип акырган тавышка аның сүзе бүленеп калды. Бөтен халык сискәнеп, ишектән кергән кешегә карадылар. Кайда ул кара йөзләр? Дип акырып керүче кеше Галима апаның атасы Фәхри бабай иде. Мин аның коточкыч куркыныч күзләрен, кагарган йөзен, соң дәрәҗәдә ачуланып әйткән сүзләрен күреп, утырган урыныма сеңеп, әллә кайда батып киткән кебек булып калдым. Галима апа Фәхри бабайның сүзләрен ишетү белән пишкә таба сырыкты, калтырана башлады. Фәхри бабай шулай ачуланып керү белән бөтен халыкны ашардай булып тирә-ягына карап алды. Күзләрен Галима апага терәп, берәр минут чамасы карап торды да, соңра капыл гына Галима апага таба омтылып: Син, кара йөз, карт көнемдә ак сакалыма ят китердең, бөтен галәм алдында рисва иттең! Дип кулындагы таягы белән Галима апаның аркасына бирә башлады. Мондагы халык аның бу эшен сизми дә калган кебек булдылар. Гүя булар һәммәсе дә: Ата булгач, шулай итәргә хаклы инде. Фәхри хат шәригать буенча шулай кыйнарга тиеш шул, дип
біраз қыйнаганчы қарап тұрдылар. Шул шақта искиткіш ашы тауыш белән үксіп жылаған Галима апаны күреп, мин дә жылый башладым. Хәзрәт урыныннан кузгалып, «Тотыгыз! Кайнатмагыз, әле хөкем бетмәгән!» дип кычкырды. Аның бу сүзеннән соң Габдрахман бабай Фәхри бабайның кулындагы таягын тотты. Гали хәлфә урыныннан сикереп торып, тиз генә Фәхри бабайның биленнән кочаклап алып, бер як читкә тарта башлады. Закир абзый Галима апаның шул чаклы җәзалануын күргәч, шыдый алмый кызып китеп, шулай таба бара башлаган иде. Аны берничә җегет тотып алдылар һәм үзен шак-шак бәргәләп ташламадылар. Фәхри бабай берничә кеше арага чүгә карамастан, һаман Галима апага таба тартыла, аны кыйнамакчы була иде. Ләкин аны җибәрмәделәр. Бу вакытта Галима апаның ярсып җылавы, аның үзәкләргә үтә торган тавышы берничә минутка бөтен халыкны тын калдырды. Тик эштәге зур вакыйганы күрергә теләп, тышкы яктан мәдрәсәнең тәрәзәләренә тыгылган шиксез башларның тәрәзәгә бәрелүләре генә ишетелеп тора иде. Чөнки шул аз гына вакыт эчендә бу хәбәр авылның бик күп халкы арасына таралып өлгергән, алар төн йокларын калдырып, авылда бик сирәк яки беренче мәртәбә булган бу мөһим һәм куркыныч эшнең асылын үз күзләре белән күреп, уйнашчылар хакында шәригатьнең хөкем һәм җәзасын белеп китәргә җыелган йөзләрчә күзләр эшнең соңы ничек булып бетәчәген көтәләр иде. Фәхри бабайны бер як читкәрәк алып киттеләр. Ул берничә кешенең каравылы астында торуына карамастан, үзен тоткан кешеләрнең кулларыннан ышкынып, сарык өстенә атылган бүре кебек Галима апага һөҗүм итеп, аны үзгәләп ташларга торган кебек тора иде. Мәсьәләнең барган саен тирәнгә әйләнүе, барган саен куркыныч төс алуы йөрәкләрне тагын да ныклырак кактыра башлады. Бу авыр фаҗиганың, бу авыр күренешнең очына чыгу мәгәр хәзрәтнең генә кулыннан килә торган бер эш кебек белеп, һәркем аның йөзенә карады. Фәхри бабай һаман тыпырчына, һаман калтырана, үзе соң дәрәҗәдә ашу белән ярсып бер халыкка, бер Галима апага карый иде. Ниһаять хәзрәт тагын сүзгә башлады һәм бик җитди рәвештә: «Фәхри, син сабыр ит. Бу зур эш булса да дөньяда булмый торган бер эш түгел. Шуның өчен бу хакта шәригать хөкеме бар. Мондай эшне бик нык тикшерергә кирәк. Китапта сабырлык Алладан, ашыгу шайтаннан» дигәннән соң шаһитләргә карап: «Сез дөрес әйтегез, әгәр дә ялган сөйләсәгез, кәзип өчен үзегезгә хат лазым булып килә. Сез дошманлык белән сөйләмисезме? Шәригать бик нечкә ул, мондый зур эшләрдә, ягъни гөнаһы кабаирләрдә бик тикшереп хөкем итәргә куша», дип бик озын сөйләп алып китте. Хәзрәтнең шушы сүзләреннән соң теге гуахларның берничәсе шиккә калган сымак булдылар. Калган берничәсе бу юлы: «Хәзрәт, без күргәнне әйтәбез. Без аларны өйләреннән алып чыгып, монда килмәдек инде. Бая әйткәнчә, келәт белән койма арасында бергә торалар иде. Шуны үз күзебез белән күрдек», диделәр. Шул вакытта хәлфәләр арасыннан берәү чыгып: «Хәзрәт, без Дәрел Хәрбтә торабыз. Монда хат фарыз түгел», дип сөйләп алып китте. Аның сүзенә икенче хәлфәләр кушылып киттеләр. Күгәрчен Сәлим дә катнашып китте.
Ул башкалар сүзе өстенә гуахларның бер төрлегенә сөйләмәүләрен, бинаән галәйһи кыз белән җегетнең зина кылулары исбат кылынмавын да әйтеп китте. Мин мәсьәлә булайга киткәч сөенеп киттем. Бигрәк тә күгәрчен Сәлим матур һәм яхшы булып күренде. Кичкенә гәүдәсе белән аның бу чаклы батырчылык итүенә, курыкмавына хайран калдым. Галима апаны аклап, гөнаһсыз итеп чыгарырлар дигән уйга төштем. Сүз байтакка тартылды. Бәхәс киткән сайын кызды. Зина итүчеләр яшь булсалар, аларны йөзәр камчы сугу, карт булсалар, таш белән атып үтерүләр берсе дә калмады. Шәригатьнең нечкә хөкемнәре, китап сүзләре сөйләнә башлагач, теге халыклар да бераз басыла төшкән кебек булдылар. Хәзер Фәхри бабай да бераз тынычланган кебек булып, алга таба тартылмый, калтыранмый башлады. Шул вакытта теге кешеләр арасыннан бер җегет чыгып: "Юк, хәзрәт, алар сөйләшеп кенә утыралар иде. Эш булар әйткәнчә түгел", диде. Ләкин аның бу сүзләре җыелган халыкның йөрәкләренә без белән шәнешкән кебек булды. Шунда ук теге Сәйфулла, Гайфулла, Сәлим һәм Гәрәйләр, аларга кушылып башкалар да: "Сезнеңчә, шулай нәмәхрәм белән аулакта төнлә утырырга ярай? Бу ни дигән сүз?" дип зык куптарып, кызышып теге җегетнең өстенә һөҗүм итә башладылар. Теге җегет шәкертләр арасына кирип тыгылды. Хәлфәләр уртага төшеп, теге ут кебек кызган халыкны чак бастылар. Хәзрәт тә урыныннан кузгалып: "Сез кызасыз да китәсез, эшнең асылын сорашып бетерергә йөрәк бирмисез", дип ачуланып, хәлфәләргә карап: "Мин Дәрил Хәрбтә хәд сугының дөрес түгел икәнен беләм. Безнең бу җирдә шәригать хөкемнәрен йөртеп тә булмый. Ләкин бозыклыкка каршы тору өчен мондай эшләрне җәзасыз калдырып та булмый. Шәригать хөкемен йөртү безнең бурычыбыз. Моның өчен фәтва китапларында сарих дәлилләр бар. Мәсәлән, сезнең берегез халык арасында начарлыкны күрсә, шуны кулы белән үзгәртсен. Әгәр кулы белән үзгәртергә көче җитмәсә, ул эшнең ярамаганлыгын теле белән сөйләсен. Әгәр аңар да көче җитмәсә, күңеле белән ул эшкә каршы торып, риза түгел икәнен белдерсен. Ләкин бу дәрәҗәдә калган кешенең иманы зәгыйф дигән хәдис бар", дип сөйләде. Хәзрәтнең бу сүзләренә каршы теге кешеләр бердән: "Шулай, хәзрәт, шулай!" дип кычкырып җибәрделәр. Мәдрәсә эчендә тагын шау-шу купты. Закир абзыйның башы тагын түбән төште. Галима апа пишкә тагын да ныграк терәлде. Мәсьәлә тиз генә шишелмәслек бер төскә керде. Хәлфәләр дә бәхәсне сузганнан суздылар. Аларның күбесе Галима апа белән Закирны аклау ягын тоткан кебек күренделәр. Күгәрчен Сәлим дә берничә рәт катнашты. Ул ачыктан-ачык дип әйтерлек, Галима апа белән Закирны аклау ягын тота иде. Җыелган халыкларның күбесе дип әйтерлек, буларга каршы булып, бу зур эшне булай гына калдырырга ярамаганлыгын аңлатып, үзләренең тоткан юлларында каты тордылар. Хәзрәт мәсьәләнең булай зурга киткәнен күргәч, бераз уйлап торды һәм: "Җәмәгать, бу эш бүген генә тәмам булмас. Иртәгә шаһидләрдән берәм-берәм җавап алырбыз. Шәригать хөкемен иҗра итү юлында иҗтиһад кылырбыз. Бүген буларның икәүсен ике урынга куеп, каравыл куягыз. Һич берегез кул белән хөкем итүче булмасын", диде. Хәзрәтнең сүзләре
һәм мәслихәте кабул күренде. Теге җегетләр Закир абзыйны каравыл өенә, Галима апаны Габдрахман бабайларга алып китәргә, шунда каравылларга булдылар. Кешеләр арасыннан икәүсен ике кара мунчага ябып, шунда каравыл куярга кирәк дип әйтүчеләр булса да, аларның сүзләре кабул ителмәде. Күптән бирле калтыранып, эшнең нәрсә белән бетәчәген көтеп чак сабыр итеп утырган Фәхри бабай тагын кызып китте һәм урыныннан торып Галима апага карап: "Минем йортыма кайтып керәсе булма. Безнең нәселдә булмаган эшне эшләгән, карт көнемдә хурлыкка калдырган кешегә минем өйдә урын булмас", дип ачуланып чыгып китте. Ул үзенең шул чаклы халык арасында хурлыкка калуына чыдый алмый, бер яктан калтырый, икенче яктан җылау дәрәҗәсенә килеп йомшаган иде. Аның артыннан ук Галима апа белән Закирны да алып чыгып киттеләр. Хәзрәт тә озак тормый кәефсез бер хәлдә чыгып китте. Бу эш мәдрәсәдә авыр бер тәэсир калдырды. Хәзер һич кемнең кулы китапка бармый, һич кем баягы вакыйгадан башка эш хакында сөйләмәй иде. Хәзрәт чыгып киткәч, кичке чәйне эчкәндә сүз һаман шул хакта булды. Шәкертләрнең күбесе Галима апаны кызганып, аны яклап сөйләделәр. Теге җегетләрнең бу эшне үчлек белән эшләүләренә хөкем иттеләр. Арада: "Ну, үзе матур да соң ул. Мин аны күргәнем бар иде. Кызганыч мескен, шундый мужик җегете белән йөреп хур булган", дип әйтүчеләр дә булды. Ләкин мин буларның сүзләрен тыңлаган сайын уңайсызлана идем. Мондагы үз авылыбызның малайлары да һәм чит авыллардан килеп укучы шәкертләрнең кайберәүләре дә Галима апаның бер туган апам түгел икәнен беләләр иде. Шулай да бу эш өчен минем уңайсызланганлыгымны, хәтта яшерен генә җылаганлыгымны сизеп алдылар. Берсе килеп: "Менә Галима апаң нишләгән?" дисә, икенче берсе: "Нинди зур гарлык адәм көлкесе", дип минем ачуымны китерергә итәләр иде. Мин бераз сабыр итеп тора алсам да, күпкә чыдый алмадым. Җылап җибәрдем. Алар минем җылаганны гына көтеп торган кебек, тагын да үрти башладылар. Байтак шәкертләр җыелды. Мин тагын уңайсызландым. Тагын җылый башладым. Ләкин минем җылавым шәкертләр өчен көлке генә булды. "Ник җылый ул? Апасы өчен җылый, ул бит аның апасы. Апаң җегет белән тотылса, син дә шулай җыларсың. Гарлык шул", дигән сүзләрне минем янымда гына сөйлиләр иде. Шәкертләр йокларга яткач та һаман да бу эш хакында сөйләүне яңарта баралар иде. Мин шундый авыр хәсрәт эчендә йокларга яттым. Ләкин минем күзләремә йокы кермәде. Мин һаман Галима апамны уйлап, шуны кайгыртып, тик шуның хакында гына уйлап ята идем. Минем уяулыгым йокы аркылы төшкә барып тоташты. Мин йоклап киткәч тә төшемдә һаман Галима апа белән саташтым. Менә Галима апа безгә кергән имеш. Үзе шат, үзе көлә имеш. Менә ул капыл гына җиргә җыгылып китте. Ул җылый, аны әллә нинди ямьсез кешеләр килеп җылата алып киттеләр. Аның күлмәкләре җыртылып беткән имеш. Аны кыйныйлар, ул качарга тырыша, ул һәммәсеннән дә котылып качты. Тагын тирән чокырга җыгылып төште. Карале, Галима апаны Фәхри бабай куып йөри. Ул Фәхри бабай булмады, әллә кем булып чыкты. Менә Галима апа куркып кача, аны куалар. Ул җылый, ярдәм сорый. Ләкин ярдәм бирүче юк. Мин аның артыннан барырга иткән идем дә, аякларым йөрмиләр, мин абынып җыгылдым. Галима апа тирән бер караңгылык эченә кирип югалды. Имеш дим. Шундый куркыныч төшләрне күреп, куркуымнан уянып киттем. Үзем тирләгәнмен.
Үзем калтырыйм, йөрәк дөп суга. Шул уянудан соң күземне йомсам да, кире йоклый алмадым. Кичә кичке вакыйгаларның авыр тәэсире белән куркыныч төшнең калдырган ямьсезлеген уйлап, таңга кердем. Һәм шәкертләрне намазга уяткан казыйның тавышын ишетү белән, урынымнан торып, тиз генә киенеп, мендәремне сәндерәгә ыргыттым да, үзебезнең өйгә кайтып киттем. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Өченче бүлек. Мин өйгә кайтып барганда, көн аз гына яктыра башлаган. Авыл кешеләре турып, хатын-кызлары суга, ирләре ат ишерергә барырга чыкканнар иде инде. Булар икешәр-өчәр кеше бергә җыелып, кичәге эш хакында сөйлиләр. Авылдан бәрәкәт качырып, үзләре хәзер ни йөзләре белән торалар икән? Эй, ятсызлар, кара йөзләр! Аның закирына шунда ныгырак бирергә кирәк иде, аз булган! Дигән рәвештә сүзләр сөйләп, зык кубалар иде. Мин буларның сүзләреннән эшнең барган сайын зурга киткәнен, бер төн эчендә бу хәбәр бөтен авылга таралып, бөтен халыкны мәшгуль итеп өлгергәнен белеп, өйгә кайттым. Башка вакытта безнең өй эче күңелле була. Мин кайтып керү белән әни каршы алып, хәлне сораша торган иде. Бүген алай булмады. Әни күңелсез генә чәй урыны хәзерли. Әти бик тирән уйда утыра иде. Мин өйгә кереп шишенгәнче, миңа бер сүз дә әйтмәделәр. Тик чәйгә утыргач кына әни: "Нигә иртә кайттың?" дип сорады. Минем әти Фәхри бабайның киресенчә, бик йомшак күңелле. Юаш кеше булып, үз эшеннән башканы белми, авылдагы төрле талашлы эшләргә катнашмый, бер нәрсәгә дә артык ачуланмый торган басынкы кеше иде. Әмма минем әни әтигә караганда үткер, җитез, күбрәк сөйләүчән кеше, ләкин усал табигатьле түгел. Шуның өчен алар бүген күңелсез булсалар да, артык кызулык күрсәтмиләр. Бәлки үзләренең хәсрәтләрен тик торулары һәм йөзләренә чыккан күңелсезлекләре белән генә белдерәләр иде. Бик озак сүзсез нисез торгач, әни: "Кичә мәдрәсәдә ниләр булды? Галима апаңны күрдеңме?" дип сорады. Мин ничек җавап бирергә дә белми тордым, тик гәүдәсен күрдем дә, йөзен күрмәдем. Ул һаман җылап торды, үзләренә нахак бәла такканнарын сөйләде, дидем. Әти белән әни минем сүзләрне артык күңелсезлек белән тыңладылар. Алар мин кайтканда сүзсез генә торсалар да, миннән сорашканнан соң сүзгә керешеп киттеләр. Әти дә, әни дә Галима апаның бу эшенә бер мәгънә дә бирә алмый аптырыйлар иде. Ни генә булды икән бу Галимәгә? Бер дә андый-мондый эше сизелгәне юк иде. Бөтен нәсел ыруга оят китерде, диде әни. Әти бик озак уйлаганнан соң: "Нәрсә булсын? Аларның сөйләшеп торуларын күреп, дошман җегетләр эшне шулай зурга җибәргәннәрдер", диде. "Булмаса да булды дип күрсәтәләр бит әле. Бөтен авыл алар өстенә сөйли. Галимә ни эшләр инде? Кайнага кайтып кермәсен, күземә күренү белән сугып башын ярмын дип тора. Ул хәзер кайда барыр?" дияни. "Кайда барсын? Менә үзебезгә алырбыз. Мин Галимәне беләм. Ул бозыклык эшли торган кыз түгел. Бөтен авыл түгел, бөтен дөнья сөйләсен. Мин аларга ышанмыйм", дияти.
Мин әтинең бу сүзләрен ишеткәч, бик шатландым да, шулай шул, әти, шулай итәрбез дип куйдым. Артык сүз әйтә алмадым. Алар тагын тындылар. Шул вакытта безгә Хәмидә әби кирде. Ул бер төн эчендә бөтенләй үзгәргән, йөзе үлек төсенә кергән, күзләре шешенеп беткән иде. Ул кергәч, безнең өй өчен тагын да моң, авырлык басты. Һич кем сүзне кайдан башлап алып китәргә белми, аптырашта калдылар. Бераз тын торганнан соң әни сүз башлап: "Әйдә, югары уз шәйгә рәхим ит", диде. Әнинең бу сүзләреннән соң Хәмидә әби көрсенде һәм: "Шәй эчү кайгысы бармы соң? Кичәдән бирле күземне дә йомганым юк. Күрәселәрбез бар икән, Раббым. Бу әдәм хурлыгына ничек чыдарга кирәк? Кеше күзенә ничек күренербез?" дип җылап җибәрде. Аның бу сүзләрне артык өзелеп әйтүе һәм балалар төсле җылавы безгә соң дәрәҗәдә авыр тоелды. Тагын сүз бетте. Соңра әни: "Сабыр ит, килендәшкәем, нахактыр. Галимә андый кыз түгел. Кыз баланың өстенә шундый бәла ягулар була инде. Сабырдан башка чара юк", диде. Әнидән соң әти сүзгә катнашып: "Җиңги, сабыр ит. Галимә бөтен авылда бер кыз ул. Аны күрә алмыйлар. Шуңа күрә гаип эздиләр. Булмас, мин ышанмыйм", диде. Әти белән әни бу сүзләрнең Хәмидә әбигә нык тәэсир итүенә үзләре дә артык ышанмыйлар һәм Хәмидә әбинең нык кайгыруын бер яктан хаклы тапкан кебек, сүзләрен йомшак әйтәләр иде. Әни тагын сүз башлап: "Кайгыруда файда юк. Бер нәрсә дә булмас. Ул чыгып киткәндә үзегез кайда идегез соң? Кыз кешене караңкырап торырга кирәк иде", диде. Хәмидә әби күзләрендәге яшьләрен яулык очы белән сөртеп һәм бик авыр көрсенеп: "Ничек итеп гелән карап торасың? Ул балик булган, акылга утырган бит инде. Аны бәйләп куярга бозау түгел бит ул. Без аны сезгә кереп утыра торгандыр дип уйладык. Бер вакытта тавыш чыккач, пожар чыккан микән әллә дип йөгереп чыксак, аларны сырып алганнар иде. Бу нәрсә булды дип соравыбызга каршы хәким малае Галимәгезне Закир белән тоттылар. Бердән бер кызыгызны карап тормыйсыз, уйнаш итеп йөри дип йөзебезгә бәрде", диде дә тагын да җыларга кереште. Әни дә, әти дә Хәмидә әбине төрле сүзләр белән җуатырга керештеләр. Ләкин аларның сүзләре Хәмидә әбигә һичбер тәэсир иткән кебек күренми. Ул һаман көрсенә, уфлый, тагын сүз башлый: "Үз башына төшмәгән кеше белми шул. Бигрәк авыр бит. Җәй инде кызың җегет белән тотылсын әле. Бу бит безнең авылда түгел, тирә-якта булган эш түгел. Әтисе бик кызу, бик гарьчел кеше, кайгысыннан бүген дә чәй эчмәде. Хәзер урамга чыгып кеше күзенә күренер җирем калмады. Ул явыз күземә күренмәсен, өемә кайтып кермәсен, бәреп үтерермен", ди. Шул сүзләрдән соң тагын да җылый. Әнинең дә күзләрендә яшь бөртекләре күренә. Әти дә уфлап куя. Шулай итеп, безнең өй эче яңа гына үлек чыккан кебек хәсрәткә әйләнде. Галимә апа вакыйгасы һәммәбезне дә тирән кайгыга төшерде. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе.
4-нче бүлек. Мин үзебезнең капка төбенә чыктым. Бөтен авыл шау килә. Һәр кемнең авызында шул. Төркем җыелышып шул хакта сөйлиләр. Авылда бер мунча януы, берәр кеше үлүе, берәр кешенең кәҗә урлап суюы авылны аякка бастыра иде. Ләкин бу эш аларның һәммәсеннән дә зур, һәммәсеннән дә куркыныч төс алган. Өйләреннән чыга алырлык кешеләрнең картлары, яшьләре, ирләре, хатын-кызлары, бала-чагалары өем булып, һаман шушы хакта гына сөйләп, Ахун хәзрәт йортына таба агылалар. Тик минем әти белән әни, Хәмидә әби белән Фәхри бабай гына урамга чыгарга уялып, куркып өйдә утыралар. Тик аларга гына бүген урам йөзен күрү насыйп түгел иде. Мин капка төбендә генә карап торуыма канәгать итми урамга чыктым. Безнең турыдан үткән бер кеше Фәхри бабайның өенә карап, "Анда нәрсәдер бар, бу йортны каһәр сукты" дигән кебек үтәләр. Кайбер яшьрәкләре үзара сөйләшеп, "Матурлык белән дан чыгарган кыз шулай була ул. Үзем бик югары тота иде. Ирләрдән кача белми иде. Ойнашчы Галимә йорты" дип үтәләр. Карт әби-сәбиләре, "Илаһием, үзең тәүфик бир. Балаң шулай 100 каралыгы китерсә, ни эшләр идең? Авылдан бәрәкәт качырып, зина кылалар бит. Худайдан ничек курыкмыйлар, адәмнәрдән ничек уялмыйлар? Алладан да курыкмасалар да, бәндәләрдән уялырга кирәк иде" диләр иде. Галима апаны яклап, аны кызганып бер генә сүз әйтүчене дә күрмәгәч, бер генә кешенең авызыннан да аның файдасына каратып әйтелгән сүзне ишетмәгәч, бигрәк куркуга калдым. Аларны кыйнап үтермәсәләр ярар иде. Үткән ел кайсы авылның ат карагын урамда кыйнап үтерделәр бит. Буларны да шулай гына хәлак итмәсәләр ярар иде дигән уйга төштем. Ярты сагать эчендә Ахун хәзрәт өенең тирәсе кара шәүкә кебек халык белән тулып өлгерде. Алар анда җаназа чыкканын көткән кебек көтәләр. Һәммәсе дә Галима апа белән Закирның башларына киләчәк шәригать хөкемен һәм аның җәзасын күрергә теләп, урыннарында басып тора алмыйлар иде. Бераздан соң хәлфәләр дә хәзрәт йортына килеп өйгә кереп киттеләр. Халык аларга юл биреп калды. Менә бер вакыт Закир абыйны 7-8 кеше ныклы каравыл астында каравыл өеннән алып чыктылар. Җыелган халык аны күрү белән бу якка йөгерә башладылар. Һәм булар үз гомерләрендә Закирны яки Закир дигән гаҗәп мәхлукны бер мәртәбәдә күрмәгән кебек сырып алдылар. Ул мискин, башын түбән игән хәлдә, шул халык дулкыны уртасында камалып торып калды. Шул вакытта аның үзенә ишеттереп үк: "Менә шәп егет, никахсыз нисез кыз алган. Туй белән булгач акча чыга бит, булай ансат. Шәбрәк атла, кичә бик шәп булгансыңдыр бит. Малайның бүген башы түбән төшкән" дип кычкыралар иде. Халыкның ачулы рәвештә шулай кычкыруларын күргәч, миндәге курку тагын да артты. Буларның хәзер берсе дә кичәге безнең авыл кешеләре түгел. Һәммәсе дә безгә, Галимә апага, Закирга чит кешеләр, дошманнар кебек куркыныч булып күренделәр. Һәммәсе дә бу эшнең булуына шатланган кебек сизелделәр. Закир абый хәзрәтләргә якынлашкан саен, аның тирәсендә халык күбәя барган саен, төрле мыскыл итү сүзләрен әйтүчеләр арта иде. Шул вакытта халык арасында "Әнә тегесен дә алып чыктылар" дигән тавыш күтәрелде. Шул сүз ишетелү белән халык дулкыны икенче урамга чайкалды. Әнә тегесе дигәннәре Галима апа иде. Мин аны бик ерактан гына күреп алдым. Ул йөзен шәле белән каплаган,
башын түбән игән көенчә бара иде. Ул миңа кичәгегә караганда да бәләкәйләнеп калган кебек булып күренде. Галима апа 1 минут эчендә халык эчендә калды. Халык арасыннан: "Ана үзе! Бүген ялган була бит әле, иятсыз! Авылның бәрәкәтен качырып йөрүчеләр! Кыз башы белән ни эшләп йөри? Матур кыз шулай була ул!" дигән тавышлар чыкты. Мин бу авыр күренешне күреп, чыдый алмый үзебезнең өйгә таба кайта башлаган идем. Минем арттан 2 кеше бик шәпләп килеп, мине узып киттеләр. Буларның үзара: "Фәхри карт үзе өйдәдер бит" дигән сүзләреннән аларның Фәхри бабайны чакырырга баруларын аңладым, һәм алар артыннан Фәхри бабайларга бардым. Бу кешеләр туп-туры Фәхри бабайларга барып керделәр дә, рәтләп сүз дә кушмый: "Әйдә, Фәхри абзый, сине Ахун хәзрәт чакыра, анда сине көтеп торалар" диделәр. Фәхри бабай башта бер сүз дә әйтмәде. Йөзләре агарып, иреннәре калтырый башлады. Соңрак бик авырлык белән генә: "Анда минем ни кирәгем бар? Минем аларда эшем юк. Ул бүгеннән соң минем кызым түгел, теләсәләр нишләтсеннәр" диде. Теге кешеләрнең Фәхри бабайны алырга килүен күргәч, Фәхри бабайның аларга Галима апа хакында шундый авыр сүзләр әйткәнен ишеткәч, Хәмидә бит тагын да җыларга кереште. Теге кешеләр иң зур бер эшне җиренә җиткерергә өсләренә алган, бик зур эш артыннан йөргән рәвештә: "Анда безнең эшебез юк. Әллә хәзрәт сүзенә, шәригать буйрыгына үзең дә каршы киләсеңме?" диделәр. Шәригать сүзен ишетү белән Фәхри бабай тагын җавапсыз калды. Әллә нинди куркыныч бер эш алдында калган кеше кебек калтыранды. Үзенең кулында ихтияры калмаган бер кеше рәвешендә алай-былай селкенде, ярдәм сораган кебек бер Хәмидә бигә, бер башкаларга карады. Бу вакытта Хәмидә би һичбер сүз әйтми җылый гына иде. Ул да бу буйрык алдында һичбер селкенер урын юк икәнен белгән кебек шаккатып калды. Өй эчен тынлык басты. Тик бераздан соң теге кешеләрнең берсе: "Фәхри абзый, тизрәк бул. Ахун хәзрәтне һәм халыкны көттермә. Синнән сорый торган сүзләре бардыр. Шәригать буйрыгына каршы торып булмый бит" дип тизрәк алып китү ягын карады. Иптәше аның сүзен куәтләп: "Илчегә үлем юк, Фәхри абзый. Без Ахун хәзрәт кушканга килдек. Безнең белән бармасаң да, барыбер икенче кешеләр килеп үзеңне алып китәрләр. Анда халык бик кызган" диде. Аларның бу сүзләреннән соң Фәхри бабай тагын да уйга калды. Калтыранып китте. Бик кызганыч рәвештә тагын Хәмидә бигә карады. Мин гомеремдә аның булай кызганыч һәм юашланган чагын күргәнем юк иде. Хәмидә бик мискин тавыш белән: "Барып кайт инде. Ходай тәкъдирдә шулай язгандыр. Тәкъдирдә язганны күрми булмас" диде. Аның сүзеннән соң Фәхри бабай суярга алып барыла торган сарык кебек куркынып, акрын гына урыныннан торды һәм: "Мин ни йөзем белән халык күзенә күреним? Бу көннәрне дә күрер көнем бар икән. Карт көннәремдә ата-баба күрмәгән хурлыкка төштем" диде дә атлар атламас кына теге кешеләргә ияреп чыгып китте. Мин аның артыннан ул халык арасына барып җиткәнче ияреп бардым. Фәхри бабай башын түбән игән хәлдә халык арасына кереп югалды. Мин бер як читтәрәк торып, Галима апага нәрсә булачагын көтеп тормакчы идем дә, озак торырга туры килмәде. Шундагы кайбер хатын-кызлар һәм малайлар миңа да шул эшкә катнашкан бер кеше төсле итеп карап,
кайберсе мине бармак белән төртеп күрсәтә башладылар. Аларның ул эшләре минем йөрәккә ук кебек булып кадалды. Эш аның белән генә бетсә, тагын бер хәл иде. Ләкин алай гына бетмәде. Теге хатыннар арасыннан Чулак Насир хатыны мине башкаларга күрсәтеп, «Әнә, Закирның кайнышы да килгән. Җизнәсе белән апасын каршы алырга килгәндер», диде. Аның шул сүзеннән соң икенче берсе, «Җизнәсенең пәке биргәнен көтә торгандыр. Кияү кергәннең иртәгесен пәке бирәләр бит», диде. Өченче берсе, «Пәке бирә торган җизнәләр келәт артында булмыйлар алар. Келәт эчендә, шыбылдык эчендә торалар», дип үртәде. Аларның сүзе артыннан бер малай минем янга йөгереп килеп, «Кайда? Кызыл саплы пәке алдыңмы?» дип сораган булды. Мин буларның шундый зәһәрле сүзләрен, төртмә телләрен ишеткәч, түзә алмыйча гәрләнеп кайтып киттем. Мин кайтып бераз гына тору белән урамда тавыш күтәрелде. Әллә ничаклы кешеләрнең авызларыннан чыккан бу тавышларның айрым сүзләрен аңлап булмый. Тик зур базардагы тавыш кебек һәммәсе бергә кушылып бөтен урамны яңгырата иде. Мин бу тавышны ишетү белән тагын урамга чыктым һәм безнең якка агылып килә торган халык ташкынына очрадым. Буларның иң алларыннан Галима апа белән Закир абыйны китерәләр иде. Хәзер Галима апаның шәле битен капламасын өчен аны башына уратып артка бәйләгәннәр. Йөзе ачык булып, бөтен битен кара белән буяганнар һәм аның сул кулын Закир абзыйның уң кулына бәйләп куйганнар иде. Шулай ук Закир абзыйның да йөзен карага буяганнар. Аның да күзләре генә агарып күренеп торалар иде. Бу күренешне күргәч, куркуымнан ни эшләргә белмәдем. Галима апа хәзер җансыз бер сын кебек үзенең иркеннән башка алга килә. Икенче төрле әйткәндә, аларны халык дулкыны ихтыярсыз җумышка кебек алга этеп китерә иде. Фәхри бабайлар турысына җиткәч тә, аларны бераз туктатып тордылар. Бу вакытта халык арасыннан, «Карагыз бу кара йөзләргә, гыйбрәт алыгыз! Ил кырткычлар, шәригать таптаучылар, уйнашчылар!» дигән тавышлар чыга һәм әллә нәрсәләр шалтыраталар. Галима апа белән Закир абзыйның өстенә иске чабаталар ыргыталар иде. Шушы җирдә Галима апа хуштан язган кебек җиргә бөгелеп төште. Аны күтәреп алдылар. Ул хәзер җыламый да, эндәшми дә иде. Аның кап-кара йөзендәге күзләре сирәкләп ачылып куйса да, аларны тагын йома. Ул бу халыкны, бу тормышны, буларның бу чаклы вәхшәтләрен күрмәскә тырышкан кебек була иде. Шул минут эчендә Фәхри бабай йортыннан йөгереп чыкты да туп-туры Галима апа янына килеп, битенә чабып җибәрде. Һәм аның йөзенә төкереп, «Моннан соң минем йортыма кайтып керәсе, ишек алдыма аяк басасы булма. Теләсәң кайда югал!» дип бер-ике сүз әйтте дә, кире борылып капкасыннан кереп китте. Бу вакытта Фәхри бабайның ачуының һичбер чиге юк. Йырткыч җанвар кебек усал һәм ямьсез күренә иде. Шуннан соң аларны тагын алга алып киттеләр. Тагын баягы төсле кычкырулар, төрлечә мыскыл итүләр башланды. Бу вакытта әни дә, әти дә өйдәләр иде әле. Мин аларның бу авыр күренешне карап тормауларын белми идем. Теге кешеләр безнең турыдан үтеп китү белән, әни өстенә киенеп, тунының төймәләрен эләктерә, теге халык артыннан китте. Ул үзе кызган һәм «Тапканнар Аюби ютыны, һичбер гөнаһсыз кешеләрне хурлыкка төшерделәр!» дип сөйләнә бара иде. Әти капка төбенә чыгып, әнинең артыннан,
Юкка йөрисең, эт кебек кутырган халык үзеңне изеп ташламасын, дип әйтеп калды. Бу вакытта әтинең ияге селкенә, җыларга торган кеше кебек, сүзләре калтыравыклы чыга иде. Әнинең сүзенә каршы теге кешеләр арасыннан: "Әллә үзең башкала булдыңмы? Вәт ничек яклаша?" дигән сүзләр ишетелеп калды. Халык төркеме бездән ераклашты. Алар киткәч, мин әни хакында уйлап, кызган кутырган халык әнине кыйнап ташламасалар ярар иде дип курка башладым. Әти өйгә кергәч, мин дә үземне өйгә кергә тиешле сымак таптым да, аның артыннан өйгә кердем. Ул өйгә керү белән: "Ах, мискин, харап булды. Үзен гомергә бәхетсез ясады. Моннан да авыр нәрсә булсын", дип башын тотып утырды. Әтинең артык дәрәҗәдә кайгыруы мине тагын да үзем дә аңлап бетерә алмый торган чуалчык уйларга батырды. Тормыш шулай икән. Кыз белән җегет бер-берсе белән аулакта бер генә минутта күрешеп тормаска, бер сүз дә әйтмәскә тиеш икән. Бу ник булайсың? Бу эш нигә бөтен авылны зык куптара? Әйбер урлап тотылган кешеләргә дә булай кызмыйлар. Аларны да булай урам буйлап битләренә кара ягып йөрмиләр. Шундый вакытта да бөтен авыл чыкмый торган иде бит, дип хайран калдым. Галима апаның бу хәлгә төшүе, урамдагы ямсыз күренешләр безнең өйгә кабер ямсызлыгы, кабер тынлыгы кертте. Хәзер безнең өй борынгыча шат түгел. Бездә мәңге шулай күңелсез, тын, авыр тормыш башланыр. Моннан соң бер шатлык кермәс кебек булып күренде. Колак төбендә теге халыкларның ямсыз тавышлары яңгырап, күз алдында аларның ямсыз төсләре басып тора. Күңелдә шуларның ямсыз сыйфатлары йөргән кебек тоела иде. Шуның өстенә Галима апаның шул халык арасындагы авыр хәле, аның кырымга буялган кара йөзе, шунда ялтырап күренеп калган күзе алга килеп басты. Ул хәзер югалды. Безгә кайтмас. Кайтса да, аның күбәләк кебек уйнап торган шат күңеле мәңгегә сүнеп кайтыр кебек сизелә иде. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Бишенче бүлек. Мин бер өйгә кереп, бер чыгып, әни белән Галима апаның кайтуларын көтә башладым. Күпме вакыт үткәндер, ләкин аларны көтү минутлары бик озын күренде. Әти бик озак эндәшми карап утырды да, аз барга таба чыгып китте. Бик күп вакыт үткәннән соң безнең урамда тавышлар ишетелә башлады. Хәзер тавышлар сирәгәйгән, баягы шәплекләрен югалткан иде. Мин тиз генә чыгып капка төбенә йөгереп бардым. Мин чыкканда, әни Галима апаны җитәкләп, үзебезгә таба кайтып килә. Арттан ияреп килгән сирәк кенә кешеләргә әйләнеп, әллә нәрсәләр әйтә. Галима апа бер сүз дә дәшми. Шәле белән йөзен бөтенләй каплап, башын түбән иеп, атлар атламас кына кайта. Авар аумас килгән кебек күренә. Тик әнинең ныклап култыклавы аркасында гына җыгылмый иде. Кара шәүкә кебек халыкның таралуы, аларның ачулары басылып үз йортларына кайтулары, Галима апаның алар кулыннан исән калуы минем күңелгә бераз тынычлык бирсә дә, Галима апаның артык хәлсезләнүе, аның хәзер шулай кайда алып барсалар да,
Кайда илтеп ташласалар да, хәтта шушы урында ук балта белән чапкаласалар да, аның өчен бер икән төсле килүе, ул тынычлык урынына икенче бер төрле уңайсызлык тудырды. Әнинең йөз агаруы һәм артык борчылуы бетмәгән кебек күренсә дә, ул үзен нык тота. Бүреләр тырнагыннан сарык бәрәнен коткарып калган кеше кебек, үзендә гайрәт һәм җиңелмәүчелек сизә. Нахак хур иткәннәр өчен үзләренең йөзләре кара булсын дигән сүзне кабатлый иде. Алар шулай ишек алдына керделәр. Ишек алдына кергәч тә, Галима апа әнинең кулыннан тартылып азбарга таба китәргә тели башлады. Әни аның китәргә тартылуын күргәч, бик йомшаклык белән: "Әйдә, балам, әйдә, үзебезгә кер. Менә хәзер чәй ишәрбез, һәммәсе дә бетәр. Үзләре дә нахак бәла ягуның җәзасын күрми калмаслар әле", дип җуатырга кереште. Галима апа шәле белән ныклап каплаган битен һаман ачмый. Һаман китәргә тырыша, һаман йолкына, үзе бизгәк тоткан кеше кебек калтырана башлады. Әни тагын йомшак иттереп: "Юкка борчылма, балам. Барысы да бетәр, сабыр итәргә кирәк. Син хәзер тыныч бул. Әйдә, өйгә керик", диде. Аңа каршы Галима апа: "Юк. Мин үләм. Мин китәм. Мин суга төшәм", дип әни кулыннан ычкынырга тырыша башлады. Аның шул сүзләрен ишеткәч, әни агарып китте һәм соңгы көчен җыеп: "Шулай үләләр дименей. Юкны сөйләмә, әйдә, балам", дип өйгә алып килә башлады. Мин бу минутта аны соң дәрәҗәдә кызгандым һәм янына барып: "Әйдә, Галима апа, әйдә безгә", дип әйткәнемне сизми дә калдым. Бу вакытта мин аның сул кулындан ныклап тоткан идем. Шул вакытта Галима апа шәлен аз гына ачып, әнигә дә, миңа да карап алды. Аның бу каравы бик тәэсирле булуы белән бергә, өмет белән өметсезлек арасында күренә. Гүяки: "Әле миңа дөньяда торырга ярыймыни? Әле мине адәм санына керткән кеше калганмыни?" дигән сөальләрне биргән кебек иде. Ул шул каравыннан соң әллә нәрсәдән шикләнеп, сискәнеп киткән рәвешле тагын тып туктады. Тагы да китәргә теләгән кебек артка чигенде. Әни тагын да: "Ташла инде, Галимә, китәм дигән уеңны. Әйдә, керик. Әнә абзыең да килә, тизрәк керик", диде. Галима апа соң сүзләрен әйткән рәвештә: "Юк, мин кермим. Ул миңа ачуланыр. Куркам, мин уялам. Булмый, кермим, китәм", ди башлады. Бу вакытта әти дә безнең янга килеп җитте. Ул күптән Галима апаның китәргә тырышканын күреп, сүзләребезне ишетеп торган күрәсең. Килү белән: "Әйдә, кызым Галимә, китмә. Китеп кайда барасың? Без нахак икәнен беләбез. Синдә гаеп юк. Син гынахлы түгел", дигән сүзләрне әйтеп аркасыннан какты һәм мин тоткан кулыннан алып ишеккә җитәкли башлады. Шуннан соң гына Галима апа әкрен генә атлап өйгә керде. Ләкин ул бу керәвендә көчләп кияүгә биргәч, җылатып кияү йортына усал кайнана өенә ихтыярсыз барып кергән килен яисә гомерлек төрмәгә ябылган кеше кебек тартынып, соң дәрәҗәдә уңайсызланып керде. Аны әни үзе сәкегә утыртты. Ул һаман да корым белән буялган кара йөзен шәле белән каплаган көенчә тора. Битен һич беребезгә күрсәтми, үзе калтырый иде. Аның шул чаклы уялуын хәтта безнең өйгә дә иң куркыныч булмаса, иң ышанычсыз бер урынга кергән кебек авырсынып керүен һәм әле дә куркынып, калтыранып утыруын күргәч, ул безнең һәммәбезгә дә бик кызганыч булып күренде. Галима апа кичә генә нинди шат иде.
Кичә төштән соң мин мәдрәсәдән азык алырга дип кайткан вакытта, ул безнең өйгә кергәндә без чәйгә утырга тора идек. Шунда ул безгә керү белән төрле сүзләр табып, һәммәбезне көлдерде. Әнинең эштән бушамаганын күрү белән, үзе чәй ясарга тотынды. Үзе дә чәй ичеп алды. Чәй арасында һәммәбезне җанландырды. Бөтен өй өчен матурландырып, нурландырып җибәрде. Бер кичә генә түгел, элек тә ул безнең өйгә керү белән өй эченә матурлык тула. Бездә күңеллелек арта. Бер сүзсез генә утырган әти белән әни ул керү белән сүзгә керешәләр. Шулай итеп, аның керүе безнең өйдә җанлылык артуына сәбәп була торган иде. Үткән җәй печән өстендәге урак вакытларындагы аның шатлыкларын әйтеп бетерерлек түгел иде. Ул бер яктан Фәхри бабайларның үз кызлары булып шуның өчен яратсалар, минем әти-әни дә аны үз кызлары кебек күрәләр. Мин аны бер туган апам кебек кенә түгел, бәлки аннан да артык күрә идем. Ул шушы ике өй, икенче төрле әйткәндә шушы ике гаилә арасында иркә дә, аларның кызлары да матурлык биргән чәчкә дә иде. Ул шулай ике йортның кешеләре тарафыннан якын күрелеп сөелгәнгә күрә, үзләрендә ничек булса, бездә дә шулай иркен кылана. Безне дә үзенең гаилә әгъзасы кебек күрә. Теләгән чагында безгә дә эшкә килеп, печән җыярга барганда үзенең матурлап эшләткән җыйнак тырмасын алып килеп, арбага сала. Аннан соң кырда кирәк булачак әйберләрне салыша, икмәк, әйрәннәрне үзе рәтләп куя. Чәй кирәкләрен әни белән бергәләшеп, менә дигән иттереп рәтли иде. Атларны җигеп, иртәнге матурлык эчендә урамнардан киң болыннарга таба чыгып киткәндә, Галима апаның безнең арбада булуы матурлык өстенә матурлык бирә. Чабынлыкка барып җитүләр сизелми дә кала иде. Аның үткән елгы печән җыеп кибән куйган вакыттагы шат йөрүләре әле дә күз алдымда тора. Ул чабынлыкка барып җитү белән һәммә кешедән элек беләген сызганып, кулына тырмасын алып, үзе теләгән җирдән пакусны җыярга кереште. Башкаларыбыз аның рәтеннән тезелеп, тырмалар белән хуш ис чыгарып торган, яңгыр күрмәгән калын пакусны алга тәгәрәтә башладык. Галима апа печәнне үзе биеклеге булганчы тәгәрәткәч, әтинең: "Галимә, кызым, бик ирак китмә, башкаларга авыр булыр. Анда җиткез алмаслар. Күтәрәмнәр тигез булсыннар, югыйсә чүмәлә салырга җайсыз булыр", дип әйткән ишеткәч кенә туктады. Шунда да ул тик калмады. Ирләргә карап: "Кешегез җитмәсә, үзем салырмын. Күтәрәмнәрне ястык кебек кечкенә итмиләр аны", дип көлдерде. Ул кеше 2 рәт алып барганчы 3 рәт алып бара. Үзенең шул шатлыгыннанмы, югыйсә үзенең янып торган күңеленең ялкыныннанмы, рәхәтләнеп көлә, башкаларның да күңеле булуларына сәбәп була иде. Хәл җыярга туктап, ирләр күләге астында бозлы әйрән эчкәндә, Галима апа үзенең 2 иптәш кызы белән әрәмә арасына китте. Мин атларны эчерер өчен шул якка барганда, ул бик матур көй белән җырлый иде. Мин аның җырлаганын тыңлап тордым һәм шундый шат кешенең моңланып җырлауына гаҗәпсендем. Төш вакытында печән җыелып бетте. Чәй эчәргә туктадык. Анда да ул утырып хәл дә җыймый, бөтен эшне үзе башкарып, безгә чәй эчергән кебек, безнең табыннан аерымрак агач астында утырган үзенең иптәш кызларына да чәй эчерде. Кибән куйганда ул күбә җибәреп торды. Мин ат башында идем. Ул бер яктан күбә җибәрә, икенче яктан минем белән дә уйнап сөйләшә, җырлап та куя. Бөтен эшнең күңелле баруына сәбәп була иде. Күбәләр түшәлеп беткәч, кибән тирәсенә җыелдык. Шунда Галима апа
әтинең кулындагы озын кибән сәнәген алып, зур итеп күтәрде. Карап торган кешеләрнең: "Я, булдыра алмассың, кулыңны авырттырып куйма, белмәгән эшкә тотынма", дип әйтүләренә карамастан, түшәк зурлыгындагы пишәнне дигәнче күтәреп югары ыргытты. Ул берничә рәт шулай күтәреп югары ыргытканнан соң гына әти аның кулыннан сәнәкне алып: "Җитәр, Галимә, имгәнеп куярсың, рәхмәт көчеңә", дигәч кенә эштән туктады. Моннан соң ул кызлар белән мондагы вак-төяк эш беткәнче дип җиләк җыярга киттеләр. Алар киткәч, Гыймай абзый: "Бу Галимә менә дигән җегетләрдән калышмый, кыз булып кына әрәм булган", дип сүз башлады. Аңа каршы әти: "Артык үткер, артык булдыклы инде. Һич аны-моны карап тормый. Фәхри абзыйның ярты эшен ул алып бара бит. Ул шулай артык үткер булганга күрә, аны күрә алмаучылар ирҗәнкә дип әйтүчеләр дә бар инде. Менә аның шундый булдыклы икәнен күргәч, нәрсә әйтәс? Башкалар аны аңламыйлар", диде. "Шулай кирәк ул, башка хатын-кызлар җебеп төшкәннәр бит. Ничек инде шулар кебек булмаган өчен гаеплисең?" ди Гыймай абзый. Бүген шулай күңелле үтте. Пишәннәр җыелып бетеп, кибән куелды. Әти кибән өстенә карап: "Бигрәк тә шәп булды. Ул яңгыр күрмәде. Пишәннән хуш буй исе генә чыгып тора. Исән-сау торсын инде", дип сокланып куйды. Без кайтырга ат җиккәндә Галимә апалар киләләр иде. Галимә апа ерактан кибәнгә карап: "Кибәнегез Шәйхи Суфи чалмасы кебек бер якка кыеш булып тора. Шуны да менә дигән итеп сала белмәгәнсез", ди. Үзе көлә иде. Әти чынлап та шикләнгән кебек: "Галимә, чынлап әйтәсеңме?" дип сорап та куйды. Башкалар: "Я, ул уйнап әйтә. Үзе кибән салган булса, Садрый карт кебек бөкрәй беткән бер төсле кибән эшләп чыгарыр иде әле", диделәр. Шуннан сүз китте. Бу сүзләр авылга кайтып кергәнче җитте. Шулай итеп, озын көннең эш белән үткәне сизелми дә калды. Без өйгә кайтып кергәндә кояш байып бара иде инде. Галимә апа ул вакытта һаман шат иде. Хәл дә җыймый кайтып, сыерларын савып, безгә ашка килде. Урак вакытында безнең белән уракка барганда да ул башкаларга да тәэсир итә торган иде. Ул җәй дә шат, көз дә шат, кичәгенәк тә шат иде. Бүген шул шатлыкларның һәммәсе дә беткән. Бөтенесенең өстенә карап пәрдә ябылган. Галимә апа үзе дә шуның астында бөтенләйгә югалган кебек булып күренде. Ул элек безгә кергәндә әйтүне дә көтми, чәй янына килеп утыра, үзе чәй ясап җибәрә, аш булганда да шулай, үзләренең өйләренә караганда да бездә иркен хәрәкәт итә торган иде. Бүген ул безнең өйгә дә төрмәгә кергән кебек авырсынып кирде. Үзе гомерендә беренче рәт очрашкан кешеләр уртасында утырган кебек, башын да калкытмый утырды. Шулай аз гына утыргач та селкенә башлады. Бераз селкенгәчтән соң үксеп җылап җибәрде. Аның бу җылавын күргәч, әти белән әни бер-берсенә карашып аптырашып калдылар. Галимә апа дуга кылгандагы кебек ике кулын янәшә теркәп, башын шунда салып җылый, йөзен ачмый, бер сүз дә әйтми иде. Әни аның янына барды, аркасын сөеп: "Җылама, Галимә, хәзер син үзебезнең өйдә бит", диде. Сүзен әйтеп бетерә алмады. Аның артыннан әти сүз өстәп: "Балам, борчылма. Син безнең дә балабыз кебек бит", диде дә, күңеле йомшап китеп, җыларга якынлашкан кебек: "Шулай, балам, хәзер өеңдә кебек бул. Мин малларны карап керим. Сез чәйгә утыра торыгыз, мин тиздән керермен", дип чыгып китте. Ул бер яктан авыр хәлне күрмәскә теләгәнгә,
Икенче яктан Галима апаның уялуын бетереп, аның иркенләп калуына һәм бит башын юып, аны уңайсызлыктан чыгарырга юл эзләү уе белән чыгып киткәнлеге күренеп тора иде. Әти чыгып киткәч тә, әни комганга җылы су салып, сабын белән тасны пич арасына куйды һәм Галима апага карап: "Әйдә, Галима туганым, җуынып ал. Мин самавар куйым, борчылма. Синең борчылуың безгә дә бик авыр булыр", дип апаның башындагы шәлне үзе ала башлады. Галима апа башта бераз карышкан кебек булса да, бара торгач, әнинең ихтиярына бирелгән кебек булды. Галима апа минем монда торуымнан уңайсызланмасын өчен, мин дә өйдән чыгып, әти янына бардым. Ул миннән: "Җә, Галима апаң нишли?" дип сорады. Мин әтигә: "Хәзер юынып калды", дидем. Башка сүз сөйләшмәдек. Мәҗит Гафури, "Кара йөзләр". Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Алтынчы бүлек. Мин кергәндә, Галима апа юынып, башына шәл ябынып, чит кеше төслерәк булып, читкә карап утыра. Әни чәй урыны хәзерли. Үзе һаман да өзелеп, үзләренең йөзләре кара булсын. Шулай бинахак рәнҗеткән өчен үзләре бер көн хур булсыннар, дип сөйләнә иде. Галима апа мин кергәч чит кеше кергән кебек сискәнеп калды. Һәм шәленең бер як читен ачып, тиз генә миңа карап алды да кире япты. Бу чакта мин аның тулы йөзен күрә дә алмый калдым. Миннән дә уңайсызлана, әйтерсең лә мин аны гаеплим, дип ишемнән генә кайгырып куйдым. Чәй хәзерләнеп бетте. Борын булса, Галима апа башлап үзе чәй янына килеп утырыр, үзе безне чакырыр иде. Ә хәзер чәй хәзерләнеп бетүгә карамастан, ул чәйгә таба әйләнеп тә карамый. Бөтенләй икенче якка карап уйланып, эчендәге чиксез хәсрәтен кайда куярга белми, хәйран калып утыра. Ул бит кичәдән бирле тамагына берәр нәрсә түгел, бер йотым суда капмаган. Шуңар карамастан аның кулы ашамлыкларның берсенә дә сузылмый. Бу чәй, бу әйберләр аңа агу кебек булып күренәләр. Әни берничә рәт әйткәч кенә, ул чәй янына күчеп утырды. Анда да яңа төшкән килен кайнаналарыннан оялып, ничек ашъяулыкка кабырган, бер як читкә кырын карап утырса, шулай ук утырды. Ашъяулык өстендә нәрсә бар, нәрсә юк икәненә дә күз салмады. Әни аны юату, аның кайгы белән пәрдәләнгән күңелен ачу өчен төрле сүзләр сөйли, кайгырмаска өнди иде. Ләкин апа бу сүзләргә каршы ләм-мим бер сүз дәшми, тик көрсенеп куя. Үзе шәленең бер пишман һич туктаусыз төрә дә аны кире сүтә иде. Ул чәйне дә бик көттереп кенә эчте дә ике чынаяк эчү белән каплады. Алдындагы күмәчне дә тәмләп карар өчен генә капкан кебек, читеннән генә сындырып алып, әз генә ашады. Әнинең хәзер генә аны җуатыр өчен сөйләгән әллә ничаклы сүзләре дә, бу чәй дә аның хәсрәтле йөзен, моң һәм хурлык белән капланган йөзләрен ача алмадылар. Ул үзе дә хәзер битен күзен дөньяга түгел, хәтта безгә дә күрсәтергә уңайсызлана иде. Мин аның күзен күрәсем килүгә карамастан, күрә алмадым. Ул чәй эчеп бетү белән тагын да пич алдына таба бая кергәч утырган җиренә барып утырды да, тагын да уйга батты. Мин, аның күңелендәге бөтен хәсрәтен алып ташлап,
аны кичәге шат вакытына кайтарасы иде, дигән уйга калдым. Шул вакытта әни ишек алдына чыгып китте. Өйдә миннән башка бер кеше дә калмагач, ул шәлен алып рәтләде дә икегә бүкләп кире ябынды. Шул вакытта ул миңа да карап алды. Бу вакытта мин аның йөзен дә, күзләрен дә бик ачык күреп калдым. Аның йөзе кичәге Галимә апаның йөзенә караганда үзгәргән. Күзләре эчкәрәк бату белән бергә күз кабаклары шешенеп кызара төшкәннәр. Озын кирфекләре чык төшкән үлән кебек түбән төшеп торалар иде. Шулай үзгәрүгә карамастан, ул миңа борынгы вакыттан да матур һәм сөйкемле күренде. Мин аның миңа берәр сүз әйтүен көтә идем. Шул өмет белән аның янынарак та бардым. Шул тирәдән әйбер эзләгән кеше булдым. Ләкин ул миңа бер сүз дә әйтмәде. Тагын бер рәт күзләрен тутырып карады да тагын шәлен япты. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Җиденче бүлек. Бүген мин мәдрәсәгә бөтенләй бармадым. Ул мәдрәсә хәзер миңа бөтен куркыныч һәм ямьсез урыннарга караганда да куркынычрак, ямьсезрәк булып күз алдыма килә иде. Кичкә каршы әни: "Нигә балам мәдрәсәгә бармыйсың?" дип сораган иде. Аңа: "Барасым килми. Бүген өйдә торам" дип кенә җавап бирдем. Әни каршы бер сүз дә әйтмәде. Бу сүзгә әти катнашмады да. Шулай итеп, бүген өйдә торырга булдым. Галимә апа кич булганчы урыннан кузгалып та карамады. Аның шул чаклы озак бер урында утыруы, соңрак бер генә сүз дә сөйләшмәүе бик нык кайгырганын, ярты көн эчендә башыннан үткәргән эшләрнең нечкә йөрәгенә артык нык тәэсир иткәнен күрсәтә иде. Ул кичке аш вакытында да чәй янында утырган кебек читсенеп, кырын карап, уялып кына утырды. Безнең бөтен өй эче кичке күңелсезлек белән бергә Галимә апаның хәсрәте катыш авыр бер тынлыкка баткан иде. Әни белән әти шушы тирән тынлыкка каршы турып, өйгә бераз гына булса да күңеллелек кертү исәбе белән төрле сүзләр башлап карасалар да, аның калын диварларын җимерерлек дәрәҗәгә китерә алмадылар. Аптыраганнан сөйләгән сүзләре Галимә апага да үзләренә дә тәэсир калдыра алмады. Әни белән әти бүген Хәмидә әбинең керүен көткәннәр иде. Ул да кермәде. Күрәсең, Фәхри бабай аларга аяк басасы булма дигәндер. Шулай итеп, шушы вакыйга аркасында үз гомерләрендә бер-берсенә кырын күзләрен салмаган, тәмлерәк ашларыннан да бер-берсен калдырмаган ике туган һәм аларның гаиләләре бүген бер-берсен күрмәделәр. Көненә берничә мәртәбәләр ачылып ябыла торган ике уртадагы кечкенә капка бүген кичтән ябылган көенчә тик торды. Бу эш әти-әнинең кайгысын тагын да арттыра торгандыр дип уйладым. Әти күп вакытта мин өйдә чакта кичләрен берәр китап укырга куша иде. Ә үзе тик утырып кына тыңлый, әни исә эш арасында булса да безгә карап тора. Кызык җирләрендә көлә торган иде. Бүген ул эштә булмады. Артык күңел мәшгуль итәрлек эш булмагач, озак та утырмый, һәммәбез дә йокларга яттык. Мин үземнең йокы килүгә карамастан төрле күренешләрне күз алдыма китереп уйлау аркасында йоклый алмадым. Әти белән әни дә шулай иде.
Галимә апаның йоклый алып алмавын белмейдім. Біз бүтін дөньяны басқан шушы ямсыз караңгылык ішінде тирән тынлыкта ята идек. Тик йөрәкләр генә тибә иде. Менә бер вакыт шушы тирән тынлыкны тыштан ишетелгән шомлы җыр тавышы бозып җибәрде. Бу тавыш барган сайын безгә якынайды. Мин башымны тун астыннан чыгарып, аларның җырларын тыңлый башладым. Тавыш безнең өй турысында. Урам уртасында берничә дистә кешеләр туктап торалар иде. Мин буларны күрү белән куркуымнан калтырап киттем. 1 минут эчендә башымнан әллә нинди ямсыз уйлар үтте. Алар безгә бигрәк тә Галимә апага тагын берәр усаллык уйлап килгәннәрдер дип курыктым. Әз генә дә үтмәде, аларның арасыннан берничә кеше бер юлы бер көйгә салып җырлап җибәрделәр. Алар моңарчы, мин дә, башкалар да ишетмәгән шушы җырларны җырлыйлар иде. Галимәнең калфагында бирчек сары бар. Галимәгә без кирәкми, аның сөйгән яры бар. Кырда йөргән туры атымны танып алам төсеннән. Галимәнең ике күзе җылый шешенгән. Фәхри бабай салган келәт азбарларына терәп, келәт артына Галимә үзе чыккандыр теләп. Галимәнең шәлендә бар микәнсең ак җире? Галимә янына куна барган түбәнешнең Закиры. Тиянәкләр үскән диләр Галимәнең юлына. Галимәне бәйләгәннәр Закирның оң кулына. Галимә битең нигә яптың? Нигә каралар яктың? Йөзең кара булмас иде, Закир белән ник яттың? Галимә җиләк җыйган чакта шулпылары шалтырый. Җегет белән йөрөткәндә куркуыннан калтырый. Фәхри картның чапкан җире очрады давылга. Матур дигән Галимә кыз дан чыгарды авылга. Безнең авыл зур авыл, булып тора җил давыл. Төнлә җегет янда ятсаң, әнә шулай була ул. Күлмәкләрем юллы, нигә ташлыйм юллы дип. Хәмидә әби җылый икән, кызым харап булды дип. Фәхри картның атларын тугаручы без түгел. Бу җырларны җырласак та чыгаручы без түгел. Буларның төн уртасында Галимә апаны, шуның белән безне һәм Фәхри бабайларны мыскыл итәр өчен җырлаган җырлары безнең өйне тирә-яктан сөңгеләр белән чәнчеп, йөрәкләргә без белән кадаганнан ким итмәде. Булар берничә җырны җырлагач та Галимә апа үксеп җыларга кереште. Әти белән әни башта буларга илтифат итми ятсалар да, бара торгач бигрәк тә Галимә апа җылый башлагач, урыннарыннан тордылар. Әти тиз генә кызып ачулана торган кеше түгел иде. Бу юлы ул да кызып китте. Мин буларның бу эшләренә чыдап торыр хәлем юк, чыгам да берәрсен балта белән чабып үтерәм, дип киемнәрен эзли башлады. Әни хәзер көндезге кебек түгел, бәлки артык юашланган иде. Ул бер яктан Галимә апаны җуата, икенче яктан әтинең ачуын басарга тырыша. Аңа карап, зинһар дим, чыга күрмә, үзеңне бәреп үтереп ташларлар, этләр өрерләр дә китәрләр, сабыр ит, дип ялына иде. Бу эшкә мин дә урынымда гына ятып чыдый алмадым. Элек әти янына барып, әти, зинһар чыкма инде, җырлап беттеләр инде, китәрләр әле, дигән булдым. Соңрак Галимә апа янына барып, аның кулын тоттым. Җылама апа, юкка борчылма, алар киттеләр инде, дидем. Бераздан соң урамдагы җегетләр киттеләр. Аларның тавышлары безгә ишетелми башлады. Әти дә басыла төште һәм сәкегә утырып, үзләренең йөзләре кара булсын, ярый әле киттеләр, югыйсә үзем үлсәм дә бер-икесен чәнчелдереп үләр идем, дип сөйләнә иде. Галимә апаның да җылавы басыла төште. Әни бу юлы үзенең салкын канлылыгын саклап, этләрнең өрүләре бетәр, ил авызын тыгып булмас, дигән кебек сүзләр белән барыбызны җуатты һәм миңа ятарга кушты.
Шуннан өйдә тавыш тын бетеп, тагын тын калдык. Мин бераздан соң күземне йомып йокыга китә башласам да, бер тәүлектән артык моңарчы башка килмәгән эшләрне күреп үткәрү күңелнең тынычлыгын алган күрәсең. Йокларга дип күз йому белән төрле ямсыз күренешләр берәм-берәм күз алдыннан үтә башладылар. Уяулы йокылы шундый нәрсәләрне күз алдыннан үткәреп, бик озак яткач кына йоклап киткәнмен. Төшкә дә төрле чыбалчык нәрсәләр киреп бетте. Әти белән әни һәм Галима апа белән мин каядыр китеп барабыз имештә, капыл гына мин ялгыз торып калам. Мине бер ямсыз карт куа башлый. Минем аякларым атлый алмаганга күрә теге ямсыз карттан кача алмыйм. Ул мине килеп тотам дигәндә, карт бер бәләкәй малайга әйләнә. Мин аның белән көрмәкләшә башлыйм. Ул бәләкәй булса да мине җиңеп җиргә сала. Мин тагы торам. Ул арада булмый безнең урам буйлап Галима апаны куып киләләр. Ул кычкыра безгә таба килә. Безгә килеп җитәр чакта ул Галима апа булмый. Әллә инде бер ямсыз карчыкка әйләнә. Мин аннан качам. Ул тагы мине куа. Ерактан әни карап торса да, ул мине яклау теге ямсыз карчык кулыннан коткарып алып калу урынына үзе миннән көлә. Мин шул куркынычлар эчендә уянып киттем. Мин уянганда әни тагы да урыныннан торып, Галима апа янында утыра. Галима апа әллә нәрсәләр сөйләп саташа иде. Мин аның нәрсәләр эшләгәнен күрер өчен урынымнан торып алар янына бардым. Бу вакытта әти шурлыктан нәрсәдер эзләнәдер иде. Бара торгач кулына һәфтияк алып, аны Галима апаның баш очына китереп куйды. Үзе белгән дугаларын әкрен генә укына, тирә-ягына төкерә. Башка бер сүз дә әйтми. Бу вакытта Галима апаның күзләре йомык булып, йоклаган сымак булса да, үзе бер-берсенә һичбер бәйләнеше булмаган сүзләр сөйли. Капыл гына дертләп, сискәнеп китә. Кит! Кирәкми! Мин бармый калам! Менә син, агай! Нәрсә әйтәләр бит? Әти ачуланды бит. Юк, мин үлсәм дә өйгә кермим. Әй Алла, мин нишләдем? Минем битләрем агармас инде. Закирны үтерәләр бит. Шәлемне ачмагыз әле. Тагын киләләр. Кайда качым икән инде? Ишекне ваталар бит, әй. Шул җырларны да җыр дип җырлыйлар. Мин барыбер үләм. Әнә үтерергә киләләр. Дип өзек саташа. Әни: Галимә, балам, саташасың, торып утыр, укынып ят, балам. Кичәдән бирле булган эшләрдән куркып калган шул мискин, дип аны уятырга, исенә китергә тырыша иде. Галима апа: Әнә үтерергә киләләр, дигән сүзен әйткәч, күзләрен ачып җибәрде. Һәм безнең барыбызга да күзләрен тутырып караганнан соң, үзенең бездә булганына ышанмаган кебек булып калды да, калтырап бик озак безгә карап торды. Әни кайтадан: Балам, тынычсыз йокладың ахыры. Укынып ят, бер ни дә булмас, курыкма, син бездә бит. Дип теге саташуларның төш кенә икәнен белдереп, Галима апаның исенә төшермәкче булды. Шулай бераз торгач кына Галима апа баягы саташуларның төш икәнен белгән. Хәзер үзенең куркынычсыз җирдә икәнен аңлаган кебек булып, иркен рәвештә тын алды да, әнигә җылмаеп карап куйды һәм: Курыктым шул мин, саташтыммыни, дигән сүзләрне генә әйтеп, тик кенә карап ята башлады. Әни шул торуыннан кире ятмады. Ул тәрәзәгә карап: Таң да атып килә ахры, мин ятмыйм, балам. Син ят, йокла, дип, миңа ятарга кушты. Мин шуннан соң гына ятып, йоклап киткәнмен. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе.
8-нче бүлек. Иртәгесен мин өй эчендәге бөтен кешеләрдән дә соңгарак калып тордым. Мин торганда әти өйдә юк, әллә кайда чыгып киткән. Әни пич тирәсендә коймак пешереп йөри иде. Торуым белән күзем Галима апага төште. Ул урыныннан торып утырган булса да, авыру кешеләр кебек күңелсез. Үзе башын бәйләгән, аның өстеннән шәлен ябынып утыра иде. Ул миңа күзләрен тутырып карады. Аның әле кичәдән бирле миңа туры һәм шулай матур иттереп, үз итеп каравы беренче мәртәбә иде. Ләкин мин аның каравын күргәч тә, нигәдер күземне түбән төшердем. Нигәдер аңа туры карарга уңайсызландым. Мин туры карагач, аның күңеленә кыенлык ясармын кебек булдым. Галима апа белән борынгы кебек сөйләшәсем, аны үзем белән сөйләштерәсем килсә дә, моңа юл юк кебек, ярамас кебек булып күренә. Хәзер сүз башларга килешмәс төсле була иде. Шуның өстенә аның авырулар кебек ахылдап, сыкранып куюы яки бик нык кыйналып, имгәтелеп, хушсыз ташланып та, соңра яңарак хушына килеп, исәнгерәп утырган кеше сымак утыруы, тирә ягындагы бөтен нәрсәләргә, шул рәттән кешеләргә дә салкын каравы, аңа сүз әйтергә уңайсызлык бирә. Сүз кушсаң да, җавап алып булмас кебек сизелә иде. Әни, коймак пешереп бетергәч, чәй әзерли башлап, Галима апага карап: "Син борчылгансың да, шуның өстенә салкын да тигәндер. Менә хәзер карлыган кагы кайнатып эчерермен. Тиреләсәң, ару булыр. Башың авыртуы бетәр", дип сандыктан как ала башлады. Шул уңай белән мин аның янына барып: "Галима апа, башың авыртамыни?" дип сорадым. Ул әкрен генә бер тавыш белән: "Авырта шул", диде. Башка сүз әйтмәде. Ул әнигә дә шулай сораган сүзләренә генә җавап бирә. Артык бер сүз дә әйтми иде. Шулай да мин аның сөйләшә башлавын кичәге кебек битен шәле белән каплап утырмавын күргәч, шатлана төштем. Моннан соң аны борчучы кешеләр булмас. Галима апаның күңеле күтәрелә төшеп, халык тарафыннан күргән чиксез зур хурлыгы онытыла башлар кебек күренә иде. Әни чәй хәзерләп беткәч, Галима апа уранып кына чәй янына килеп утырды һәм бераз коймак ашау белән бергә әни кайнатып биргән карлыган суын эчте. Шуннан соң аның йөзе кызыллана төшеп, бит һәм маңлаенда вак кына шык кебек матур тир бөршекләре күренде. Ул эче беткәч тә, әни аңа уранып ятып торырга, салкын тидермәскә, шулай итеп тирләргә кушып, үзе урын хәзерләп бирде. Галима апа да төнгә һәм иртәнгә караганда кәефлерәк булып, ятарга хәзерләнгәндә генә Хәмидә әби килеп керде. Ишек ачылып, Хәмидә әбинең керүен күрү белән, Галима апа яшен аткан вакытта кебек сискәнеп китте. Бер бик куркыныч яки артык кызганыч нәрсәне күрмәс өчен күзен йомган кеше кебек, күзләрен йомып, шәле белән битен каплады. Хәмидә әби кергәчтен әнигә дә сүз кушмый, Галима апаның өстенә бик озак туп-туры карап торды. Аның бу каравыннан, аның ачуланырга теләвендә, хәйран булып, сүз таба алмый торуында, 3нче көннән бирле ишенә җыелган кайгысын ни рәвешле, кайдан башлап әйтергә белмәвеннән дәдер дип, төрлечә аңларга була иде. Ул әнинең бик түбәнлек белән аның күңелен икенче кабырлык рәвештә әйткән: "Әйдә, Хәмидә килендәш, югары уз", дигән сүзенә дә колак салмады. Яки аны ишетмәде. Аның күзләре туп-туры Галима апа өстенә ташланганнар. Аны йотарга торган кебек торалар иде. Ул шулай бераз торгач, рәнҗегән, шуның белән бергә бик әрнегән тавыш белән: "Эй, балам, балам,
Сиңа ни булды? Безне дә хурлыкка төшердең, үзең дә хур булдың, бөтен бәхетеңне югалттың, дип тезеп алып китте. Галима апаның 3нче көннән бирле җәрәхәтләнгән, әле аз гына да уңала башламаган йөрәгенә шәнчә һәм аны тагын да ныграк авырттыра торган бу сүзләрне тезү өстенә үзе үксеп җыларга кереште. Шулай итеп, йөрәгенең тынычлануы, хәсрәтенең азрак онытылуы көтелә торган Галима апаның йөрәген борынгыга караганда да ныграк кузгатырга һәм авыррак тәэсир итәргә сәбәп була торган эшне эшләп ташлады. Галима апа әнисенең шул авыр сүзләрен һәм күз яшен түгеп җылавын тыңлап утырган кебек булды да, йөзен ачып, әнисенең йөзенә карап калтыранырга кереште. Соңра бөтен көчен җыйган кебек булып, «Мин гөнаһлы түгел, әни, мине үтермәгез, мин үләм, уф Алла!» дип җыларга да, җыламаска да белми, артык сүз дә әйтә алмый туктады. Иреннәре күгәреп, күзләре башка чаланып китте. Бу хәлне күреп торган әни, ике ут арасында калган кеше кебек, башта кайсы яктан сүз башларга белми аптырап калды. Тик эшнең бу чаклы ямсызлануын күргәч кенә, «Эй, Хәмидә килендәш, син сабыр ит, Галимәгә бер сүз дә әйтмә, ул гөнаһсыз. Аны әрәм иттеләр, сиңа аны аңларга кирәк иде. Ул мискенне җитәрлек рәнҗеттеләр инде», дигән сүзләрне әйткәннән соң, Галима апа янына барып башын тотты һәм аңа, «Ятып тор, Галимә, тирең катмасын, тагын башың авыртыр», дип җуатырга кереште. Галима апа бразга чаклы бер нәрсә дә белмәгән хиссез кеше кебек торды да, соңра тирә-ягында торган безгә күзләрен тутырып карады һәм бер сүз дә әйтми алдына карап, шәленең бер як өчен алып, ике кулы белән шуны бөтерләргә кереште. Хәмидә әби дә үзгәрде. Кызының артык борчылганын сизде булса кирәк. Сүзен йомшата төште һәм тавышын үзгәртеп, «Белмәдем шул, мин белмәдем. Атасы 2 көннән бирле кулак итемне ашап бара. Син ни карап тордың? Нигә күз кулак булмадың?» ди. Әйтмәгән сүзләрне калдырмады. Үз башына төшмәгән кеше белми шул, бигрәк авыр эш бит. Ул кичәге урам хурлыгына кем чыдар? Дип күңелсез сүзләрне тагын да тизеп китте. Аның бу сүзләре әлбәттә Галима апаның ярасына тоз өстәү, аның күз алдына үткән һәм алдагы ямсыз күренешләрне китереп, аны тагын да борчырга сәбәп була икәнен ул уйлап та тормый иде. Әни тагын да салкын кан белән Хәмидә әбигә дә, Галима апага да җиңеллек китерә торган сүзләр табарга тырышып, сүз башлады. «Дөнья булгач, әллә ниләр булыр. Нахак бәла ябу бер бүген генә түгел, элек тә була килгән. Йосыф пәйгамбәр шуның өчен 12 ел зинданда ятканды. Зөләйханың күзләре сукрайганды. Алла үзенең бәла казасын, кайгы хәсрәтен үзенең сөйгән кулларына җибәрмен дигәнди». Әни бу сүзләрне бик ихлас белән күзләреннән яшьләр агып чыгарлык рәвештә сөйли иде. Хәмидә әби һаман әнинең нәрсә әйтергә, бу сүзләре белән нәрсә аңлатырга теләгәнен төшенми. Ул һаман үз юлы белән бара. «Пәйгамбәрләргә ярый да бит ул. Безгә килешмәй, безне тиз күрәләр. Без хәзер ни йөз белән адәм күзенә күренербез. Кичә төнне ниләр булды бит, әткәсе гарләнүеннән үкереп җылады. Моннан соң ул нәрсәңне күземә күрсәтәсе. Үзең аның янына кирип йөрисе булма, миннән шәфкать юк», дип кисәтеп куйды. Әле ул йокыга киткәч кенә йөрәгемә чыдый алмый кирдем. Ничә әйтсәң дә бала бит, йөрәк түзми, чыдап булмый, ди. Әни дә үз юлы белән бара. Ничек кенә булса да Галима апа вакыйгасын кечкенәрәк итеп,
ике үй ішіне тулған қайғыларның ауыр тәэссирен азайтып таратырга тырыша. Фәхри кайнага да сабыр итәргә кирәк иде инде. Ир кеше бигрәк тә түзем булырга тиеш иде. Үткән эш өчен башыңны ташка бәреп булмый бит. Син дә аңа сабыр итәргә әйтер идең, ди. Моңа каршы Хәмидә әби: "Ул бик гарьчел кеше бит. Минем сүзне түгел, әллә кемнең дә сүзен тыңламас. Онытырга тырышып карасаң да булмый шул. Бик зур эш бит", дип үз сүзен сөйли. Галима апа буларның сүзләрен тыңлаган кебек тә, бер дә колак та салмаган кебек тә тик утыра, уфылдый. Үзе һаман ике кулы белән шәленең очын бүтәрли иде. Аның бу рәвешле килделе-киттеле утырганын күргәч, Хәмидә әби тагын йомшый төште. Аның йөзендә, күзендә кызгану галәмәтләре чыкты. Ул бу зур эшкә мәгънә бирә алмау һәм Галима апаны кызганырга, бер яктан урын тапмау белән бергә кызганган да, аның өчен кайгырган да кебек булып китте. Белмим инде, баш җитми баш. Уйламаган хәсрәтләргә килеп төштек. Күрәсебез бардыр инде, диде дә үзе Галима апага якын ук килеп утырды һәм аркасыннан кагып: "Нишләдең син, балам? Башың авыртамыни? Авыртыр шул, авыртыр. Харап булдың шул, балам", дип бер яктан кызганган булып, икенче яктан кайгырып Галима апага яхшылык итәм дип сөйләгән бу сүзләре Галима апа өчен бик авыр булачагын белә алмый иде. Бара торгач, сүз дә табылмый башлады. Галима апа битенә шәлен япкан көе, әллә җылый, әллә ни эшли, тик ул селкенгән кебек була иде. Хәмидә әби дә хәзер бер сүз дә әйтми, тик җылавын гына белә. Әни бу ике хәсрәт өстенә карап, һич бер сүзсез тик тора иде. Шулай торганда әти керде. Ул киемнәрен салганчы бер сүз әйтмәсә дә, соңра буларның сүзсез торуларын һәм Хәмидә әбинең җылавын күргәч, тагын нинди хәсрәтләрне яңартып утырасыз? Күзе белән генә Галима апаны күрсәтеп: "Шуны уйлап бераз акылга төшә башларга кирәк инде, Хәмидә җиңги. Сиңа да сабыр итәргә кирәк. Себергә китәрлек эш түгел, адәм үтергән кеше юк лабаса. Үзебезне дә, башка кешене дә бетерергә ярамый. Әле мин Сәлим белән сөйләшеп тордым. Юкка гына харап иттеләр, яшь чакта андый эшләр булмыймыни ул", ди. "Шулай итеп, нахак бәла икәнен һәммәсе дә белерләр әле. Ләкин иң элек шуңар үзебез төшенергә кирәк", дип сүз башлады. Моннан соң Галима апага авырлык китерерлек, аның йөрәгенә кадалырлык сүзләр булмасалар да, гелән үзе хакында гына сүз барганлыктан, аның өчен бу сүзләрдә авыр булачагы мәгълүм иде. Шулай да безнең өй эше моннан 10-15 минут элек үткәргән авыр күренешеннән арчыла төште. Күңелләр аз гына булса да урыннарына утырып, йөрәк тибүләре сирәгәйде. Хәтта әни табигый хәленә төшеп, гадәттә эшли торган эшләренә кул сала башлады. Хәмидә әби күзләрен сөртеп бераз иркен тын алды. Мин эшнең әкренләп җайлана барганын күргәч, киенеп тышка чыгып китәргә уйладым. Ләкин бу тынычлык сымак күренгән күренеш озакка бара алмады. Шул вакыт капыл гына ишек ачылып, Фәхри бабай килеп керде. Ул бик күптән бирле форсат көтеп тә, шуңар ирешә алмый йөргән, тик хәзер генә шул форсатка ирешкән кеше кебек атылып керде. Аның күзләре 3нче көн Ахун хәзрәт алдында Галима апа белән Закир абыйга хөкем иткән вакытта барып кергәндәге кебек акайган, йөзе агарган, үзе шул ук вакытта Галима апа өстенә таяк белән ташлангандагы кебек калтырана иде. Борынгы вакытта ул безнең өйгә кергәндә сәлам биреп керә, кергәннән соң исәнләшә торган иде. Бу юлы
алай сәлем дә бирмәде, исәнлек саулык та сорашып тормады. Кергәч тә Хәмидә бигә туп-туры карап, «Кирип тә өлгердеңме әле, кагар суккыры нәрсә? Тиз чык, башыңны җимереп бетерермен. Мин сиңа аның янына кирип, аның кара йөзен күреп йөрисе булма, миннән мәңге бәхиллек юк дип әйттем бит!» дип җикеренергә һәм Хәмидә бине шуның белән безне тиргәргә кереште. Һәм үзе бер урында басып тора алмый, хәзер берәр кеше өстенә ташланырга торган хәрәкәт күрсәтә башлады. Аның бу ямьсез кыяфәтен күргән һәм шушы сүзләрне әйткән вакытта чыгарган тавышларын ишеткән бер кеше куркыр, иң азында соң дәрәҗәдә авыр хәлгә калыр иде. Бер минут эчендә булган бу күренеш, бу сүзләр яңа гына авыр тынлыкка төшеп, тирән уйда утырган әти, әни Хәмидә бигә, бигрәк тә Галима апага сөңге белән чәнешкән яки өсләренә зур йырткыч җанвар ташланып, шуннан саклану хәстәрен күрергә мәҗбүр булган бер халәт китерде. Галима апа аның кыяфәтенә аз гына күз салган, аның әйткән сүзләренең берничәсен генә ишеткән кебек булды да: «Әткәй, мин гаепле түгел. Юк, мин куркам. Кайда барыйм, мине коткарыгыз!» дигән сүзләрне әйтеп, янында торган мендәргә ауды. Ауды да кулларын селкеп, аякларын кузгатып, мәгънәсе безгә беленмәгән рәвештәге тавышлар чыгара башлады. Әти шунда ук урыныннан торып, зур куркынычка барган кеше кыяфәтендә Фәхри бабайның алдына төште һәм ике кулын җәеп, бер яктан бик ялынган, икенче яктан берәр кешене зур дошманның һөҗүменнән саклар өчен ике арага кергән рәвештә түбәнрәк тавыш белән: «Абзый, нишлисең син? Балаңны һәлак итәсең бит. Ай, абзый, бераз уйлап кара, ул чаклы кыланырга кыямәт кайым булмаган ләбаса. Зинһар сабыр ит, сөйләшеп төшенеп алыйк», дигән сүзләрне әйтте. Хәмидә би ике ут арасында калган кебек булып, нәрсә әйтергә дә белми аптырап торганнан соң: «Сиңа әйтәм, әткәсе, үз балабызны һәлак итмик. Әй Алла, тагы ниләр күрәсем бар икән?» дип тагы да җыларга тотынды. Әни Галима апа янына барып, үзенчә, ләкин бик өметсез рәвештә генә, артык сынык күңел, басынкы тавыш белән аны җуата торган сүзләр әйтеп, өстен ябып кулларын тотты. Фәхри бабай шушы авыр хәлләргә һәм ялынып, ялварып әйткән сүзләргә бигрәк тә Галима апаның шундый хуштан язган кебек ятуына да карамастан, төсенә аз гына да үзгәреш, кызгану галәмәте чыгармастан әтигә карап: «Син, Бәдри, минем эшемә катышма. Кара йөзне яклап җаның чыкмасын, үз башыңа төшмәгәч, яхшы булып киткәнсең икән!» дип кычкырганнан соң, Хәмидә бигә әйләнеп: «Үз балабыз имеш. Нинди үз балаң ул? Йөзеңнән көлеп, бөтен илгә мәсхәрә булган нәрсә. Чык димен, хәзер үк чык. Ана караучылары бар бит, шулар карарлар. Ул инде безнең бала түгел, безгә бәла генә булды. Һәлак итмә имеш. Чәчрәп китсен, без көчләп һәлак итмәгән, үзе тапкан, үзе эзләп алган авыру. Ник бүген җир йотмый шунда?» дигән сүзләрне әйтте дә, кире бурылып чыга башлады һәм тагын артына әйләнеп, Галима апаның нәкъ өстенә карап: «Эт кебек шыңшып яткан була бит әле. Худайның каһәре хәзер үк суккандыр шул. Илаһым, шул яткан урыныңда кат. Түлке минем ишек алдына аяк басасы. Минем күземә күренәсе булма, суга үтермен!» дип әйтте дә, ишекне шап иттереп ябып чыгып китте. Әти аңа ниндидер сүз әйтмәкче булып, артыннан барып караса да, бер сүз дә әйтә алмый, баскан урынында катып
калды. Фәхри бабайның бу кыланышы, әле аның ішендә Галима апага, хәтта аны үз канатлары астына алган кешеләргә каршы булган шиксез ачуы, үзе чыгып киткәннән соң да күз алдында торганга күрә, өйдә калганнарның барысында тирән уйга калдырды. Берничә минут һичкем бер сүз дә әйтми тик тордылар. Хәмидә би утырып торган урыныннан турып чыга башлады һәм әниләргә карап: "Менә бу кеше белән ни эшләргә инде? Өйгә кайтып керү куркыныч. 2 көн буенча котырган эт кебек өскә ыргып таларга тора. Тереләй җир астына керерлек булдым инде", дип үзенең дә кулында һичбер ирек юк икәнен белдерер рәвештә кызганыч күзләрен җиргә төшерде. Бу авыр хәлләр әтигә дә, әнигә дә начар яктан тәэсир иткәнгә, бу эшнең очына барып чыгу аларга да бик авыр тоела башлаганга, алар да хәзер сүз таба алмый, тапсалар да очлап чыгара алмый башладылар. Тик шул сабыр итәргә кирәк, бара торгач бетәр әле, ни эшләргә инде? Әй Алла, дигән кебек аптыраган вакытларда гына әйтелә торган сүзләрне әйтәләр дә туктап калалар иде. Хәмидә би чыгып киткәч тә, булар бик озак сүзсез калдылар. Тик бераздан соң гына әти түбән генә тавыш белән: "Булар белән нишләргә инде? Әйтерсең монда без гаепле", диде дә, үзе күзләрен бер урынга терәп тирән уйга батты. Әни үз алдына үзе сөйләнгән кебек: "Үз кызларын үзләре башка кешеләргә караганда да дошман күрәләр. Бер кеше дә сөттән ак, судан пак түгел, тик менә Галимәгә генә авырлык ясыйлар. Шуның аркасында безне дә дошман күреп беттеләр", ди, үзе нәрсә эшләгәнен дә белмәгән кебек, бер ул нәрсәгә, бер бу нәрсәгә барып тотына иде. Мәҗит Гафури, "Кара йөзләр", иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 9-нчы бүлек. Бу көнге төндә безнең өйдә үткән көндәге кебек күңелсез үтте. Галима апа төн буе тыныч йоклый алмады. Ул берничә рәт саташып, урыныннан ыргып торып, кайдадыр чыгып китәргә теләгән кебек тартына башлады. Урынына кире яткырылса да, төрле сүзләр әйтүдән туктамады. Аның күбрәк сүзләре: "Әй Алла, мискенне үтерәләр инде. Минем йөземдә кара биттеме? Харап икән. Нишләгән булалар? Кайтаммы соң? Үлсәм дә кайтмам. Әти мине үтерер инде. Хәзрәт бабай килә. Качыгыз, кач. Тагын киләләр. Җаным, китмә инде, бергә китәрбез. Хәзер сугын алып кайтыйм әле. Менә монда тыныч икән. Әбәү, шулар да җырлаган булалар бит әле. Ишекне бикләгез, керәләр бит. Мин китәм, үлсәм дә китәм. Шәлемне бирегез әле", дигән кебек сүзләр иде. Безнең өй эче таң алдыннан гына тынычланды. Таң алдыннан гына кабат-кабат торып йөрүләр, шәм яндырулар бетте. Бүген иртән торгач та әти миңа карап: "Гали, мәдрәсәгә бар инде. Кичә дә 3нче көндә сабагың калды бит", дип мәдрәсәгә барырга кушты. Әни дә аның сүзенә кушылып: "Бар балам, андагы әйберләреңне туздырып бетермәсеннәр", дигән сүзне әйтте. Хәзер мин ул мәдрәсәгә барырга, анда керергә, андагы кешеләрне күрергә җаным тәнем белән каршы булуга карамастан, әти белән әнигә тагын да күңелсезлек арттырмас өчен барырга булдым. Ләкин бу эш минем өчен дөньядагы һәммә эшләрдән дә авыр тоела иде. Шулай да әкрен генә киенеп, тышка чыгып,
капка төбенә җиткәч, тагын да тукталдым. Урамга чыгу белән мине әллә кемнәр очратып, аларның көлүләреннән, мине шуның белән Галима апаны мыскыл итүләреннән курка идем. Урамда артык кеше күренмәгәч кенә, капкадан чыгып мәдрәсәгә карап йөгердем. Шулай итеп, ничек тә кешеләргә очрамаска, аларга күренмәскә тели идем. Мәдрәсәгә барып җитәр чакта гына минем бәхетсезлеккә каршы теге Галима апаларын тоткан Гәрәй белән Сәлим очрадылар да миңа карап: "Туктале, Гали, тукта!" дип миңа туктарга куштылар. Мин аларның сүзләрен ишетмәмешкә салынып, алга баруымнан туктамадым. Минем туктамавым аларның ачуларын китерде булса кирәк. Алар минем арттан: "Галима апаң нишле? Кияү куенында ятамы? Кайда, пәкеңне күрсәт әле!" дип кычкырып калдылар. Мәдрәсәгә барып җиткәч тә эченә керергә куркып тордым. Чөнки анда керү белән укучы малайларның миннән көлүләре, мине мыскыл итүләре билгеле иде. Монда бер ишек алдында ваграк итеп айрым-айрым салынган 5 мәдрәсә булып, мин шуларның ишек алдының түренә салынган берсендә тора идем. Курка гына мәдрәсәнең капкасыннан кирип, үзем торган мәдрәсәгә таба бара башладым. Шунда ук миңа Гали хәлфә очрады. Ул муенына озын сөлге салып, кулына кымган тотып тәһарәт алырга чыгып бара иде. Ул борын миңа сүз дә кушмый, хәтта мине рәтләп белми дә торган булса да, бүген мине күрү белән: "Я, Гали ни хәл? Галима синең апаңмы ни?" дип сүз башлады. Мин телсез кеше кебек тотлыгып калдым. "Апам түгел" дип әйтергә телем бармады. "Апам" дидем. "Шулай мужик җегете белән йөреп әрәм булалармы ни? Нинди матур киенә әрәм булды мискин" дип кызганган рәвештә миңа уңайсызлык китерә торган сүзләр әйтә башлады. Элек мин Гали хәлфәне зур кеше, бик шәп кеше дип йөри торган идем. Хәзер аның көлгән кебек шундый сүзләр әйткәнен ишеткәч, уңайсызлану өстенә хәлфә башы белән шундый сүзләр сөйләүенә аптырап киттем. Шул минуттан соң ул минем күземә ямьсез бер кеше булып күренә башлады. Ул минем җавап бирми, уялуымнан башымны түбән иеп уңайсызланганымны күргәч кенә: "Бар, кер. Шәригать кушмаган эшне эшләгәч, шулай була ул. Апаңа да алай итәргә кирәкмәс иде" дигән булды. Минем Гали хәлфә алдына басып, аның биргән сорауларын тыңлап торганны бик күп шәкертләр тәрәзә аркылы карап торалар иде. Мин бер яктан мәдрәсәгә кермәс борын ук шундый хәлгә очравымны, икенчедән бик күп шәкертләрнең тәрәзәдән карап торуларын, аларның мәдрәсә эченә кергәч тә миннән төрле нәрсәләр сорауларын, кайберәүләрнең көлүләрен күз алдыма китереп, мәдрәсәгә бөтенләй керми кайтып китәргә дә уйладым. Ләкин никтер шуны булдыра алмадым. Ничек тә миңа мәдрәсәгә керергә, алдымнан шундый уңайсызлыкларны үткәрергә тиеш эш фарыз эш кебек булып күренә иде. Шундый авыр хәлдә атлар атламас кына мәдрәсәгә кердем. Элек кирәк минем, кирәк башка берәүнең булсын мәдрәсәгә кирип чыгуын берәү дә карап тормый иде. Бүген мин керү белән бер юлы берничә дистә күз миңа таба борылды. Үземнең урыныма барып җитмәс борын ук берничә малай минем яныма килеп җиттеләр һәм: "Гали, кичә нигә килмәдең, ә? Әллә авырдыңмы? Аның апасы тотылды бит, шуңа килмәгәндер. Ул ничек килсен, чыгарга ят бит" дигән сүзләрне яудыра башладылар. Буларның сүзләренә колак салмаска, икенче төрле әйткәндә, сер бирмәскә тырышып, үземнең урыныма барып, шикмәнемне салып куеп, сабакларымны кулыма алып утырдым. Шунда ук китабымны ачып күз салдым.
Шуңа карамастан минем яныма бик күп шәкерт җыелып алдылар. Һәм төрлечә сөальләр бирү өстенә йөрәккә авыр килә торган сүзләр белән миннән көлә башладылар. Хәзер мин буларга каршы җавап биреп торудан да, каршы торып үземне аклау юлын алып барудан да гаҗиз калдым. Яшь бөртекләре күзләремә килеп тыгылып, атылып чыгарга гына торалар иде. Хәзер миңа моннан чыгып китүдә, монда тору да авырга калды. Мин шулай җиңелгән һәм шәкертләр тарафыннан чолганып алынган саен, үземдә күтәрә алмаслык хурлык, авырлык сизә башладым. Күз алларым караңгыланган кебек булып китте. Авырлыкның соңгы чигенә җиткән вакытта гына теге Күгәрчен Сәлим дигән яшь хәлфә килеп, шәкертләргә карап, "Монда нәрсәгә җыелдыгыз? Аю биетүче юктыр бит. Китегез хәзер үк урыннарыгызга", дип теге шәкертләрне пыр туздырып, минем янымнан куып җибәрде. Шәкертләр су сипкән кебек булып шым булдылар. Шул минутта таралып өлгерделәр. Күгәрчен Сәлим иң шәп, иң зирәк шәкерт һәм шуның аркасында үзенең яшьлегенә карамастан хәлфә булып барганга күрә, аңа каршы шәкертләр түгел, үзеннән зур хәлфәләр дә артык сүз әйтә алмыйлар иде. Аның мине яклап чыгуы минем өчен бик зур җиңеллек булып төште. Иркенләп тын алдым. Ул шәкертләрне шулай куып җибәрү өстенә миңа карап, "Сиңа тияләрме? Әгәр тисәләр, миңа гына әйт. Моннан соң алай кыланмасыннар", дип, минем күңелне җуатып китте. Шуннан соң гына бераз иркенләп калдым. Тирә-ягымны чолгап алган малайларның көлүләреннән, мыскыл итүләреннән котылдым. Шулай да аларның кайберләре мине аулактарак очратып үчекләп китәләр. Ишарә белән булса да Галима вакыйгасын исемә төшереп мине гәрләндермәкче булалар иде. Ләкин аларга карап, борчылырлык эш тапмый һәм сүз йөртү, әләкләүне һичбер яратмаганлыгымнан, алар өстеннән барып Күгәрчен Сәлимгә алар хакында бер сүз дә әйтми идем. Бүген Ахун хәзрәт иртәнге дәрескә бик соң керде. Ул кергәннән соң шәкертләр бигрәк тын калдылар. Ахун хәзрәтне элек көндә берничә рәт күрергә туры килгән булса да, мин аны шушы 2 көн эчендә беренче рәт күрә идем. Бер күрүемдә ул миңа ямьсез, куркыныч һәм кешеләрнең йөзләренә кара яга торган усал бер кеше булып күренде. Шуның өстенә аның шәкертләргә укыган сабаклары, биргән дәресләре дә гелән башкаларга авырлык бирер һәм юк кына эш эчендә йөзләренә кара ягар өчен укытыла торган нәрсәләр кебек булып күренә башлады. Менә бу көндә зур шәкертләр аның алдына каршы түгәрәкләнеп утырып, дәрес башлангач кул кисү хакында сүз башланды. Берәр кеше икенче берәүнең әйберен урласа, гәрчә ул әйбер 10 гына дирһәмлек булса да, ул урлаучының кулын кисү шәригать буенча тиеш була, дигән сүзләрне ишеткәч, минем күңелем чымырдап, башым чатнап китте. Үткән ел кас урлап тотылган Сәләхи искә төшеп, аны кыйнаулары, башын ярулары күз алдыма килде. Ничек аның да терсәгеннән кулын кисеп, тере кулсыз калдырмадылар икән, дип уйлап алдым. Берәр кыз белән җегет тотылсалар, аларны йөзәр чыбык сугарга, әгәр тотылган кешеләр карт булсалар, билләренә чаклы җиргә күмеп читтән таш белән бәреп үтерергә. Урлаган кешеләрне аз гына нәрсә өчендә кулларын кисәргә. Менә шулай һәрбер эш өчен камчы белән сугулар, таш белән бәреп үтерүләр, кулларын кисеп ташлаулар, булардан башка төрле авырлыклар күрсәтүләрне тыңлап утыру күңелгә әллә нинди куркыныч уйлар китерде. Булары әле аның дөньяда була торган җәзалар. Бу җәзалар өстенә кыямәттә вак кына эш өчен кызу җәһәннәм, тәмук утларында яндырулар, андагы зур чукмарлы зубани фәрештәләрнең күзләреннән ут чәчеп,
гөнаһлы кешеләрнең башларына китереп сугулары күңелдә шиксез зур өметсезлек тудырды. Тирә-ягымдагы шәкертләрнең һәммәсе дә алларындагы китапларны ачып, гелән шулай җәза, кыямәт газабы кебек куркыныч нәрсәләрне укыйлар. Минем кулымдагы китапта да шундый нәрсәләр язганнар. Ахун хәзрәт шуларның барысын да белә, шуларны укыта, шуның өчен ул миңа үзе дә куркыныч кеше. Дөнья ахирәт газап өйрәтеп, шуның белән генә кызык табып торучы усал кеше булып күренә башлады. Элек мин бу сүзләрне ишетеп торсам да, китапта шулай язылгандыр, аларның берсе дә эшләнми торгандыр дип йөри идем. Өченче көн Галима апаның шул китапта өйрәткәнчә хөкем ителгәнен, аның мәхшәр кебек халык алдында йөзенә каралар ягып, урам буенча мәсхәрә иттерелеп йөртелүен, аның бөтен халык, хәтта ата-анасы тарафыннан да кара йөз, уятсыз, бөтен авылның бәрәкәтен качыручы дигән сүзләрне ишетеп, хәзерге көндә адәм күзенә күренерлектән үтеп, безнең өйдә саташып ятуларын күргәч, ул китапларда язылган нәрсәләрнең чынлап та була икәнен уйлап, ни эшләргә дә белми башладым. Кешеләрнең бөтен эшләре кыл өстендә генә торган кебек була башлады. Мин шуларны уйлап, бүген укый да алмадым. Өйгә кайтып барганда, ярты гәүдәләренә чаклы җиргә күмелеп, тирә-яктан ташлар белән бәрелеп үтерелгән сакаллы ирләр, чәчләре тузып, битләреннән каннар агып, башлары җиргә бөгелеп төшкән хатыннар, ялангач тәннәренә йөзәр камчы сугылып, аркалары күгәреп, каннар чәчрәп чыккан җегетләр белән кызлар, өстенә сәләмә кием кигән, кулы терсәгеннән киселеп, каннар агып торган әллә кемнәр, кара кучкыл төтеннәр чыгарып, гөжләп янып торган тәмуклар һәм аның эчендә ялангач көенчә янып яткан шиксез күп ирләр, хатыннар, анда күзләрен акайтып, кулларына чукмар тотып йөргән зыбанилар, иң соңыннан өченче көн урамда бер-берсенә бәйләнеп, йөзләренә кара ягылып йөртелгән Галима апа белән Закир абый. Берәм-берәм күз алдымнан үтә башладылар. Шундый ямсыз һәм күңелгә бик авыр тәэсир итә торган нәрсәләрне уйлап, өйгә кайтып кердем. Мәҗит Гафури, кара йөзләр, иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Унынчы бүлек. Мин өйгә кайтып кергәндә, безнең өйдә түбән очның Гыйльми әби белән әни Галима апаның янында утыралар. Галима апа борынгыча шәлен ябынып, бер сүздән дәшми читкә карап тик тора иде. Миннән элек булар нәрсә сөйләшкәннәрдер, белмим. Тик мин кайтканда сүз һаман Галима апа хакында бара. Аның авыруын бетерү, имләү турысында Гыйльми карчык төрле әмәлләр өйрәтә иде. Шулай итмәгәндә авыруның көчәюен, аның кешелектән чыгуын берсеннән берсе куркыныч сүзләр белән куркытып, Галима апаның да, әнинең дә йөрәген ала, акылдан язу, җенләнүләрнең берсен дә калдырмый, йөрәк ярыла торган төрле вакыйгаларны күз алдына китерә иде. Аның сөйләгән сүзләрен, мисалга китергән куркыныч вакыйгаларын ишеткәндә, әнинең йөзе агарып китә. Галима апа калтырана, янында гына убыр янып торган һәм шуннан сакланырга тиеш булган кебек, шәленә төренә, почмакка сыена бара иде. Им-том иткәнче тыныч торсын дип, шүрлектә торган иске Коръәнне алып, Галима апаның баш очына таба китереп куйдылар. Галима апа бу эшләргә карышмый һәм каршы бер сүз дә әйтми торса да,
Йөзендә буларның һәммәсенә ачу билгесе, риза түгеллек галәмәте күренеп тора. Гыйльми карчык авыруны дарулау, аның сырхауына шифа бирерлек киңәшләр бирү кебек иң ашыгыч чаралар сөйләп бетергәннән соң, шул ук авыру алдында 3 көннән бирле аның хакында авыл арасында йөргән сүзләрне тезә башлады. Галима апа өчен ишетүе бик күңелсез һәм авыр булган бу сүзләрнең аның алдында кабатлануы йөрәгенә бик начар тәэсир итүе билгеле булуга карамастан, сүзләрне сузганнан сузды. Әни дә аңа кушылып, кушылмаган урыннарында бик ихлас тыңлап, бу хакта сүзнең озаюына сәбәп булды. Гыйльми карчык бер яктан безнең үй кешеләренең күңелләрен табар өчен сүзләрен боргалап сөйләсә, икенче яктан бу хактагы сүзләрне тагын да арттырып, үй эченә күңелсезлек һәм куркыныч бирергә тырыша. Бер дә кирәкмәгәнгә Галима апа белән Закирның тотылу рәвешләрен, кемнәр тотканын кабатлый. Бу турыдагы сүзләрне төрле кешеләр авызыннан 1000 төрле иттереп күчерә, шул сүзләр аркылы им-том итәргә үзенә юл ача иде. Шул вакытта Хәмидә әби кирип, вакыйганың бу хактагы сүзләрнең артуына өстәмә булып китте. Ул Фәхри бабай чыгып киткән арада гына монда кергәнен, үзенең нәрсә эшләргә дә белми аптырап йөргәнен, 3-4 көннән бирле өйләрендә ям һәм матур тормыш югалганын, күз яшьләрен агызып зарланырга кереште. Хәмидә әбинең 2 ут эчендә чыга алмаслык кайгы уртасында икәнен белгән Гыйльми карчык бу эшкә тагын зур төс биреп, иркен рәвештә сөйләргә кереште. Әле генә әнигә сөйләгән сүзләрен Хәмидә әбигә дә башыннан ахырына чаклы кайтадан сөйләп чыкты. Буларның сүзләрен ишетеп утырган Галима апа, ни эшләргә дә белмәгән кебек, башын бер түбән төшерә, бер буларга карап ала. Бер йөзен чыта, читкә карап, 2 күзен бер ноктага тегеп, шундагы бер нәрсәгә артык гаҗәпсенгән төсле шаккатып тик тора иде. Шуңа карамастан, аның йөрәге тибүнең чамасын белмәстән, булар үз сүзләрен алып баралар, шулай итеп, Галима апаның өстенә кайгы чүпләрен өягенә бирәләр. Аны үзе йырып чыга алмаслык сазга батыралар иде. Галима апа нәкъ үрмәкүч авына чорналган чебен кебек кысылып, бераз торды да, капыл гына урыныннан торып, ишеккә таба бара башлады. Аның урыныннан кузгалуы да, бик тизлек белән чыга башлауы да гадәттәгенчә түгел. Бәлки күзгә күренерлек рәвештә зур үзгәреш аркасында икәнлеге күренеп тора иде. Әни тиз генә урыныннан торып, аны барып тотты һәм «Галимә, кайда барасың?» дип сораганын сизми дә калды. Галима апа әнигә дә, башкаларга да күзләрен тутырып караганнан соң, «Мин китәм, китәм дигәч китәм» дип тартына башлады. Хәзер аның бу кыланышыннан Гыйльми карчыкта, Хәмидә әби дә үзгәреп киттеләр һәм сүзләрен ташлап Галима апа тирәсенә җыелдылар да, «Балам, китмә, китәргә ярамый, китеп кайда барасың?» дип төрле яктан чорнап алдылар. Ләкин Галима апа буларның сүзләрен бер дә ишетмәгән кеше кебек ишеккә таба тартына һәм китәм дигән сүзне кабатлый иде. Бу эштән Хәмидә әби дә аптырашка калды һәм җылау катыш тавышы белән, «Балам, харап булды, балам, китмә, утыр, бер нәрсә дә булмас, әйдә урыныңа ят» дигән сүзләр белән кулыннан тутып, сәкегә таба тарта башлады. Әни белән Хәмидә әби икәүләп тартуга карамастан, Галима апа һаман ишеккә таба бара, чыгып китәргә ашыга иде. Аның бу эше алдында буларның һәммәсе дә аптырашка калдылар. Гыйльми карчык әллә нәрсәләр укырга кереште, тирә-ягына төкеренде. Мин тиз генә йөгереп чыгып, әти янына бардым һәм: «Әти, Галима апа әллә нишликер әле?»
дип әйтү белән, әти йөгереп өйгә керде. Галима апа һаман тартыша һәм «Мин китәм, мин тормыйм, нигә мине җибәрмисез?» дигән сүзләрне әйтә. Тизрәк буларның кулларыннан ычкынырга тырыша иде. Әти керү белән «Балам, кайда барасың? Тышка чыгасың киләме? Әйдә, утыр әле», дигән сүзләр белән ипләп кенә кулыннан тотты. Шуннан соң гына Галима апа бераз басылган кебек әтигә карады һәм баягы каршылыкларын бетереп, үзе аз гына тынычланган кебек булып, булар алдында буйсынганлык күрсәтте. Шуннан соң гына ике яктан тоткан кул астында үзенең урынына китерелеп утыртылгач, шәлен ябынып алдына карап утырды. Галима апаның шушы кузгалышыннан соң хәзер һәр кем тынган, бер кем дә сүз әйтми яки әйтә алмый тик тора, һәр кемнең күзендә тирән кайгы белән бергә бу эш алдында гаҗизлек галәмәте күренә. Тик Гыйльми карчыкның гына бу эш өчен тыштан кайгырып, эчтән шатланганлыгы сизелә иде. Бераз торгачтан гына Хәмидә әби үзенең күңеленә мөһим бер уй төшкән кебек, «Гыйльми әби, син Галимәне бераз өшкереп китәр идең», дип сүз башлады. Аның бу сүзенә әни дә кушылган кебек булды. Ләкин әтинең йөзендә буларның һәммәсенә дә ризасызлык һәм ачу туган кебек булды да, үзе бер сүз дә әйтми тирән уйга батты. Гыйльми әби шул сүзне генә көткән кебек ачылып китте. «Шулай кирәк шул, әллә кайчан эшкертергә кирәк иде. Берәр нәрсәдән зәхмәт кагылгандыр, курыккандыр», дип авыру янына барып, дугалар укырга авызын чапылдатып, Галима апаның өстенә өрергә керешкән генә иде. Галима апа аңа карап, «Кит моннан, кит дим, мин авырмыйм, ай убырлы карчык, нинди ямсыз, кит, кит», дип ике кулы белән яныннан куарга кереште. Гыйльми карчык шуңа да карамастан дугасын үзми алып барырга теләгән иде. Галима апа да артык каршылык күргәч, артка чигенде һәм авызыннан «Дуга укыганны җеннәр яраттырмый, шуңа күрә каршы тора», дигән сүзләрне ычкындырып ташлады. Аның бу сүзе әтигә яшен кебек нык тәэсир итте булса кирәк. Әти урыныннан торып, «Син монда нәрсә сөйләп утырасың, убырлы карчык, бар чык», дип Гыйльми карчыкны куа башлады. Шиксез уңайсызлыкта калган Гыйльми карчык нәрсә эшләргә белми урыныннан торып читкәрәк барып утыру белән «Ай, булар кем булганнар? Убырлы карчык имеш, үзләре кем булганнар? Минем кызларым да, улларым да булай хурлыкка калып, акылдан язып ятканнары юк», дигән сүзләрне әйтә башлаган иде. Әти урыныннан торып, «Тиз чыгып кит моннан, күземә күренмә, шайтан, сихер тубалы», дигән сүзләрне әйтеп, чынлап куарга кереште. Тик шуннан соң гына карчык йомшап, «Хәзер чыгам, карап булган икән, дугадан, эшкерүдән качалар», дип чыга башлады. Әти ачуын баса алмый, «Кит, күземә күренмә, эшкертсәк тә синең кебек сихер тубалыннан эшкертмәбез. Дугаңда, имтымыңда үзеңә булсын», дип артыннан кычкырды. Гыйльми карчык, «Бик эре сөйләшмә, дугадан, диннән көлмә. Ходай үзегезгә күрсәтәсен күрсәтеп тора бит әле. Галимәгез дөньяга сыймый, мин кем дип йөри иде дә», дип чыгып китте. Әти аның бу сүзләреннән соң тагы да кызып, «Шул җәһәннәм карчыгын нигә монда кертәсез? Алар бит нәсел-нәсептән сихерчеләр», дип өйдә калганнарга да ачуланды. Бу авыр күренешнең һәм шиксез авыр сүзләрнең иң авыры Галима апаның йөрәгенә кадалуы, аның нечкә җанын кайтадан урыныннан кузгатуы мәгълүм иде. Шул сүзләрдән соң ул бигрәк тә борчылу сиздерде. Көндәгегә караганда да артык кәефсезлек күрсәтте. Үткән көн һәм бүген иртән үзе хакында сүз бармаганда, сирәкләп булса да сөйләшә,
Ашылып китмәсә дә бик үк читенлек күрсәтми, тик йокы вакытында гына тынычсызлана саташа иде. Бүген уяу вакытында да борчылган кебек була башлады. Ул тик торганда сискәнеп китә. Уфлый. Бик узак уйланып тик тора. Бер нәрсәгә күзе төшсә, тиз генә күзен алмый. Бик узак карап тора. Шулай итеп, бөтен хәрәкәтендә гайре табигыйлык күрсәтә иде. Галима апа бүген кичке ашны да рәтләп ашамады. Шәйне дә бер генә чынаяк әни көчләгәнгә мәҗбүри рәвештәрәк эчкән кебек кенә эчте. Аның шундый начарга таба үзгәргәнен күргән әти белән әни дә күңелсезлекләрен арттырдылар. Хәтта үзара гына сөйләшеп, иртәгә Фәхри бабай белән Хәмидә бине чакырып киңәш итәргә һәм Коръән чыгартып эшкертергә, булмый икән кайдагыдыр бер ишанга алып барып каратырга, ничек тә бу эшнең чарасын күрүне ашыктырырга карар бирделәр. Төнен Галима апаның йокы тынычсызлыгы үткән төнгә караганда да артык булды. Ул мин күргәндә генә берничә рәт саташып, әллә нинди бер-берсенә бәйләнешсез сүзләр әйтеп, берничә рәт торып утырды. Югалткан бер нәрсәне эзләгән кебек булып, тирә-якларын кармап, нәрсәдер эзләргә кереште. Бу төндә аны куркынып, "Тагын киләләр инде. Алар бит бик күпләр. Хәзрәт бабай килә, мин качам", дип әйткән сүзләре белән капыл гына шатланган сымак бик üzülеп, "Килә, килә, күрмәсәләр ярар иде." "Әй җаным, килдеңмени, Ничек килдең? Күрерләр бит. Туй итәрбез әле. Туй инде бу, туй. Әнә бит кодалар килгәннәр. Үзе кайчан килер икән? Качма, качма, берни дә булмас", дигән җөмләләре хәтеремдә калган. Ул күп вакытта җәбик курыккан, җәбра шатланган кебек сүзләр әйтә һәм аның куркуы да, шатлыгы да бик тиз алмашына. Шул алмашынуларның арасында искә килгән кебегрәк уйлап, тирә ягына каранып, авыз эченнән нәрсәдер укыган кебек укынып, әнинең "Ят балам, ят" дигән сүзеннән соң теләр-теләмәс кенә ята иде. Мәҗит Гафури, "Кара йөзләр", иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Унберенче бүлек. Соңгы 2 көн эчендә Галима апа уяу вакытында җиңеләеп китте. Ул башын түбән иеп, бик нык исәпләгән кебек утыра да, соңра шатланган сымак булып, кирәк-кирәкмәс сүзләр әйтә. Аның бу сүзләре кешене көлдерерлек булмаса да, үзе шуңа балалар шарак итеп көлә, ләкин аның бу шатлануы һәм көлүләре борынгы шатлануларына, борынгы вакыттагы көлүләренә охшамый иде. Шуның өчен булса кирәк, әни дә, әти дә аның бу җиңеләюенә, сау кешеләр шәрәк утыруына шатланмыйлар. Бәлки шикләнеп, куркынып карый башладылар. Чынлап та, аның кыланышлары борынгы кебек табигый түгел. Көлүе, шатлануы да урынсыз күренә иде. Шуның белән бергә, моннан 2 генә көнлек кичә кебек, артык ятсынып уялып тормый. Ул үзен бик иркен, хәтта кирәгеннән артык иркен тота башлады. Аның кише көндезенә ашамый. Ул төн булса саташа, саташканда да күбрәк үзен бик рәхәттә йөргән, матур нәрсәләр күргән кеше кебек сүзләр әйтә. Кыскасы, аның уяу вакыты да, йокы вакыты да сәламәт кешеләрчә түгел. Бәлки акылга таманчарак кешеләрчә була башлады. Аның бу рәвешле үзгәрүе, эшнең начарга таба баруы әтиләрне тагын да тирән уйга калдырды. Әти берничә рәт Фәхри бабайларга кирип чыкты. Анда сүз ничек баргандыр, анысын белмим. Ләкин Фәхри бабай белән Хәмидә бинең икәүләп безгә керүләреннән хәзер Фәхри бабайның да ачуы куркуга алмашуын, бу эш хакында икенче төрле уйга төшенүен аңладым. Бүген Фәхри бабай ачулы түгел.
бәлки бик басынқы юаш булып кірді. Галима апаны күрү белән шәлен ябынып читкә карап утырса да, элеккеге кебек курыкмый. Артык оялмый да, хәтта сирәкләп карап куя, тик дәшми генә иде. Моның киресенчә хәзер Фәхри бабай нәрсәдәндер үзе ояла төшкән кебек уңайсызлык күрсәтеп, әйтергә сүз тапмый Галима апага карап торды да, тирән сулады. Соңра аннан күзен алып, «Хода тәкъдиредер. Үзебезгә алып керик, Коръән чыгарып эшкертергә кирәк», диде. Аның шул сүзеннән соң Хәмидә әби артык йомшап күзләреннән яшьләр агып төште. Һәм Галима апаның янына ук барып, «Балам, үзебезгә кайт. Без әтиең белән сине алырга кирдек. Әйдә, балам, әйдә», дип аркасыннан какты. Аның бу сүзләренә каршы Галима апа күзләрен тутырып карады да, бераз сүзсез торганнан соң, «Әйлә, кайтмыйм. Әти ачулана, ул бит мине кыйнар, мине куар, ул бит мине балам түгел ди. Юк, кайтмыйм», диде. Хәмидә әби тагын аркасын кагып бик йомшаклык белән, «Балам, әнә әтиең үзе кирде. Ул үзе сине чакыра. Әйдә, балакаем. Үзебездә әйбәт булыр», ди. Һәм апаны яшь балаларны иркәләгән кебек иркәли. Фәхри бабай Галима апаның сүзләрен ишеткәч артык йомшап китте. Ул сүзләрен дә әйтә алмый торган кебек кысылды, тик бик көчәнеп кенә, «Балам, үзем әйтәм, кайт, балам. Син минем балам. Хәзер мин сиңа ачуланмыйм, ялгыш кына ачуланганмын. Әйдә, балам, әйдә», дигән сүзләрне чак-чак әйтте дә, үзе икенче якка карап күзләрендәге яшен сөртте. Галима апаның бу сүзләрен Фәхри бабайга таба әйләнеп йөзен бер дә яшерми, сабыйлар чарак тыңлады, ләкин үзе никтер бер сүз дә әйтми, җылмаеп тик торды. Фәхри бабайның сүзләреннән соң әти дә, әни дә сүз башладылар. Әти, «Галимә, балам, кайтасыңмы? Монда торасың киләме? Әнә әтиең үзе кергән бит. Ул сине чакыра. Ул инде хәзер ачуланмый», диде. Әни, «Нигә ачулансын ди? Ачуланмый. Аталарның ачулары була да бетә ул. Аннан соң тагын борынгыча булалар», ди. Хәмидә әби, «Балам, беребез дә ачуланмыйбыз. Әйдә, кайтыйк, кайгырма инде. Хәзер сине бик яратабыз. Әйдә, әйдә», ди. Шундый сүзләрдән соң Галима апа үзендә бер дә ихтыяр юк кебек капыл гына урыннан тора башлады һәм бик җиңел рәвештә, «Әйдә? Алай булса кайтам. Миңа ачуланмыйсыз бит, ә? Аннан мине алып китмәсләр бит», дип сорау күзе белән карады. Соңра шунда ук үзгәреп, кайтадан урынына утырды да, «Юкла, кайтмыйм. Анда мине алып китәрләр. Әти кыйнар, әй Алла, йөзем карайды шул. Бетәр микән, ә? Көзгегә дә караганым юк бит әле. Кайда? Көзгә бирегез әле. Сабын да юк ичмасам. Сабынны Нәгыймә алып киткән шул. Аларның йөзләре ак бит. Әллә кайтыйм микән? Ачуланмаслар микән шул?» диде. Аның шундый икеләнгәнен һәм сүзләренең буталчык, бер-берсенә бәйләнешсез булганын күргәчтән соң, Фәхри бабай бигрәк тә уңайсызланып китте. Хәмидә әби артык йомшаклык белән, «Юк, балам, бер кем дә алып китмәс. Йөзең кара түгел, ап-пак», ди. Әни аңа өстәп, «Сабын да бар, һәммәсе дә бар. Синең дә йөзең ак», диде. Фәхри бабай Галима апаның янына ук килеп, «Кайт, балам, без сиңа ачуланмыйбыз. Моннан соң бер дә ачуланмабыз. Мин сиңа яңа исле сабыннар алып кайтырмын», диде. Әти тик тора иде. Тагын сүз бетте. Галима апа уйланып торганнан соң күңеленә зур шатлык килгән төстәрәк, «Кайтыйм әле. Әни, минем чиккән яулыкларым бармы әле, ә?»
шулар бик кирәк иде, дип әнисенә карады. Хәмид әби: "Бар, балам, бар, һәммәсе дә сандыгыңда торалар, тастымалларың, чаршавың барысы да шунда. Әйдә, кайтыйк, балам", диде. "Бар икән әле миңа теге мәхәббәтсез Сантый Нагыймә аларның барысын да алып киттеләр дигән иде. Менә алдакчы нәрсә", ди. Үзе һаман урынында утыра. Хәмид әби: "Кем алып китсен, балам, бер кем дә алып китмәде. Кай җирең авырта, балам", дип сорауга каршы: "Юк, бер җирем дә авыртмый, тик менә йөрәгем әллә нишли, йөрәгем кага, башым авырта. Юк, ул да авыртмый торгандыр. Кешеләрдән куркам, алар йөзгә кара ягалар, мыскыл итәләр, җырлыйлар", диде дә туктады. Хәмид әби белән әни икәүләп: "Әйдә, Галимә, тор, үзебезгә кайтыйк, анда барысы да бар, башка кешеләр юк, әйдә", диделәр. Галима апа торды һәм буларга карап: "Әйдә, дип шәлен алды һәм әни белән Хәмид әби арасында ишеккә таба китте. Фәхри бабай алдына карап: "Эй бала, диде дә башка бер сүз дә әйтә алмады. Алар шулай әкрен генә чыгып киттеләр. Алардан соң безнең өй өчен авыр тынлык басты. Яңа гына мәйет чыккан өйгә ошап, бер яктан бушлык сизелде, бер яктан авыр кайгы эчендә калдык. Әти тирән көрсенеп: "Шәригать, дип хәлак иттеләр мескен баланы", диде. Аның ике кеше ара чыгып китүен күргәч, минем күзләремнән Галима апаны кызганудан чыккан кайнар күз яшьләре ага иде. Әтинең "шәригать" дигән сүзләре бик куркыныч булып колак төбемдә яңгырап киттеләр. Шәригать кешеләрне гакылдан яздыра, харап итә торган нәрсә икән дип уйладым. Шәригать шул икән, дидем. Мәҗит Гафури, "Кара йөзләр", иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 12нче бүлек. Галима апа үзләренең өйләренә кайту белән генә безнең өйдә барыбер борынгы кебек матур гына тыныч тормыш башланып китә алмады. Минут сайын, сәгать сайын борчылып торулар бетсә дә, көненә әллә ничәрәт шул хакта төрле сүзләр ишетергә һәм әти белән әнигә еш кына Фәхри бабайларга кирип йөрергә, бу күңелсезлекне алар белән уртаклашып торырга туры килә иде. Галима апа белән Закир тотылып, йөзләренә кара ягылып урамнарда йөртелгәннән соң, Галима апаның безгә кайтуы һәм минем әти белән әнинең чын күңелләре белән яклаулары аркасында безнең өй халкына төрле сүзләр ишетергә туры килде. Мондый кара йөзне өйгә кертеп яклаган өчен башта безгә борынгы вакытта кирип чыгып йөрүчеләр дә керми башлаганнар иде. Ләкин 3-4 көн үткәчтен безгә килүчеләр була башлады. Бара торгач, бу керүчеләрнең соннары борынгы вакытка караганда да арта төште. Бу керүчеләр безнең өй эчендәге кайгы хәсрәтләрне чын күңелләре белән уртаклашудан бигрәк, мондый авыр хәсрәт эчендә ничек торалар икән, үзләре нәрсә уйлыйлар икән, кара йөзле галимәләре ничек адәм күзенә күренер икән дигән сымак, эчке бер сер белән керәләр. Шуның өстенә авыл арасындагы төрле гайбәтләрне безнең өйгә китереп түгәләр иде. Соңра авырлык вакытында һәр кемдә була торган йомшаклыктан файдаланып калу уе белән килгән кешеләр булып, аларның һәр берсе бездә кунак була, шулар өчен безнең өйдә көненә берничә рәт чәй кайный торган иде. Шушы килүчеләр аркылы без Закирның һәм аның ата-аналарының ни рәвештә торганнарын белеп алдык. Бу килүчеләр
Закир хакында төрлечә сөйлиләр. Бу күп имеш хәбәрләрне җыйганда шулай булып чыга иде. Закирның ата-анасы улларының бу рәвешле хурлык күрүенә, аның йөзенә кара ягылып урамда йөртелүенә бер яктан гәрләнсәләр дә, икенче яктан җегет кешегә гаип түгел. Ул чакыргач барыр, аларга кызларын тыярга кирәк иде, дип гаипнең зурысын Фәхри бабайлар өстенә һәм Галима апага аударалар икән. Закир үзе урамда йөртелгән көнне өйләренә кайтып кунган да, иртән кешеләр тормас борын ук кайдадыр чыгып киткән. Аның чыгып китүе хакында төрлечә сөйлиләр. Аның китүенә төрлечә мәгънә бирәләр. Кайберәүләр Закир адәм күзенә күренергә уялганлыгыннан әллә кайсы якка эшкә чыгып киткән икән. Ул инде тиз генә кайтмаска булган, шул хәтле зур хурлыкка ничек чыдарга кирәк соң? Шулай китүе растыр, ул тиз генә кайтмас инде, диләр. Кайберәүләр Закир теге көнне бик нык кыйналып имгәнгән, башындагы яраларны төзәтер өчен калага докторга киткән. Ул тиз генә төзәлерлек түгел икән, дип әйтсәләр, кайсы бер кешеләр тагын да арттырып җибәрәләр. Юк, бер дә алай түгел. Ул үзләрен тотып кыйнаган кешеләр өстеннән дә һәм шәригать буенча хөкем итеп, йөзләренә каралар ягып йөрттергән кешеләр өстеннән дә судка бирергә киткән имеш. Кыз белән җегетне булай тотып кыйнау һәм йөзләренә каралар ягып, урамда мәсхәрә иттереп йөртү законга сыймый имеш. Бу эшләр өчен аларны тотып кыйнаган кешеләрдә урамда йөрттергән Ахун хәзрәт тә бик зур бинават булалар имеш, дип сөйлиләр. Халык аның докторга китүенә генә артык гаҗәпсенми. Тик үзе шундый зур эш эшләп тә Ахун хәзрәт һәм башкалар өстеннән судка бирергә китүенә хайран калалар. Гүяки ул киткән чакта мин аларның башларын төрмәдә черетермен. Монда шәригать хөкеме йөри торган җир түгел, монда закон бар. Законда кыз белән йөргән кешене дә, кызны да кыйнарга һәм мәсхәрә иттереп йөртергә юл юк. Алар үзләре капкынга эләктеләр, дип бик зур сүзләр сөйләп киткән була. Аның бу сүзләрен ата-аналары барган бер кешегә сөйлиләр дә, үзләре безнең Закир аларны шулай гына калдырмас. Ике аякларын бер кунышка тыгар. Хәзер алар безне хур итсәләр, без аларның хурлык күрүләрен карап торырбыз, диләр икән. Безнең өйдә һәр вакытта шул хакта төрле сүзләр китте. Безгә килгән кешеләрнең һәрберсе шул хакта бик узак сөйләгәннән соң үзләренең фикерләрен дә кушалар. Буларның кайберәүләре аларның шушы сүзләрен хаклы тапкан кебек булып, дөресе шулай шул. Нигә аларны алай тотып кыйнарга да, нигә урамнарда йөртеп шулай хур итәргә? Бу эш бер дә акылга туры килми инде. Яшь чакта андый эшләр була инде ул. Башта ук эшне шулай гына бетерергә кирәк иде, диләр. Кайберәүләре бөтенләй каршы төшеп, юк, алай түгел ул. Шәригать кушкан эшне эшләгән өчен хәзрәт бабайга бер сүз дә әйтеп булмай. Ул җегет юкка гына йөри. Барыбер бер эштә чыкмас. Закон белән дин бер-берсеннән әллә кайда китмиләр алар. Законда бер дә начар эш эшләргә кушмый торгандыр инде. Хәзрәтне алай судка бирергә кирәкмәс иде, дип үзләренең хәзрәт һәм Галима апа белән Закирны кыйнаучылар ягында икәнлекләрен белдерәләр. Минем әти белән әни әлбәттә бу соңгыларга каршы төшәләр. Беребез дә сөттән ак, судан пак түгелбез бит. Сөйләшеп торган өчен шулай кешеләрне хур итәргә кирәк микәнни? Дип Закирның бу эш артыннан йөрүен бик хаклы табалар. Шулай итеп безнең өй эчендә һәр көн шулар хакында сүз бара. Һәр көн Галима апа белән Закир турысында әллә ничаклы сүзләр сөйләнә. Ләкин бу сүзләрнең хәзер Галима апа өчен һич файдасы юк икәнен һичбер исләренә дә китермиләр иде. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 13-нче бүлек.
Галима апаның авыруы былай гына бетмәгәнгә күрә, аны төрлечә им-тым иттерә башладылар. Күрше карчыгыннан кот койдыру, Җәләй Суфидан өшкертү, Гыйльми карчыктан имләтү, әллә нәрсәләр өшкертеп, шуларны көчләп эчертү кебек эшләрнең берсе дә калмады. Ләкин даруларның, им-томнарның һич файдасы тими. Ул һаман безнең өйдә торгандагы кебек иләс-миләс тора. Куркынып, сискәнеп китә, я булмаса шатлык күрсәтеп әллә нәрсә сөйләп ташлый. Күп вакытта бер урынга карап, бик тирән уйга бата иде. Аның булай кәефсезләнүе, икенче төрле әйткәндә, саташып үзен үзе бөтенләй белмәве кай вакытта бигрәк арта. Ул мондый вакытларда өй эчендәге кешеләргә дә ачуланып карый яки бер дә эндәшми тик тора иде. Аның шулай тик торган яки килделе-киттеле сүзләр сөйләгән вакытында янына барсаң, бик ачуланып гомерендә күрмәгән бер кешегә караган кебек карый, соңра үзенең яныннан куа иде. Көндезләрен шулай гайре табигый үткәрү өстенә, төннәрендә бигрәк саташканын, урыныннан сикереп торып чыгып китәргә маташканын һәр көн иртән безгә кереп әйтәләр. Шуннан без аның эше һаман артка киткәнен белеп тора идек. Соңгы бер атна эчендә Хәмидә әби дә, Фәхри бабай да бик йончып киттеләр. Чөнки булар авыруны карау өстенә, эшләреннән аның өчен бик хәсрәтләнгәнгә күрә, төне-көне тынычлык күрә алмыйлар иде. Аларның ул авыр хәлләренә минем әни белән әти дә катнашалар. Хәсрәтләрен уртаклашалар. Шунлыктан безнең өйдә дә борынгы кебек тыныч, матур тормыш югалган кебек булды. Әни көндезләрен аларга берничә рәт кереп чыгу өстенә, кичләрен дә кереп анда утыра. Тик таңга каршы кайта. Төнен күп вакыт йокысыз үткәрә башлады. Бер көн шулай әни иртән кайтып, Галима апаның көннән-көн кире китүен, җенләнгән кебек кылануларын һәм Фәхри бабайлар белән киңәш итеп Коръән чыгарып өшкертергә карар бирүләрен әтигә сөйләде. Әти бу киңәшкә кушылып бетмәсә дә, артык каршылык та күрсәтмәде. Ярый, өшкертеп карагыз инде. Ай-һай, файдасы тияр микән соң, дип кенә куйды. Әни Коръән чыгарту ягында булып, күп кешеләрнең шулай киңәш итүләрен сөйләп китте. Коръән чыгартып өшкертергә карар бирелгәннең соңында Фәхри бабайларда хәзерлек башланды. Фәхри бабай иртүк торып, менә дигән бер сарыгын суеп ташлады. Әни белән Хәмидә әби өйләрне җыештырырга, ашлар, бәлешләр пешерергә керештеләр. Монда миңа да вак-төяк эшләр табылды. Түбән оч мулласы һәм мәдрәсәдәге хәлфәләрне, Мәзин бабайны чакырып кайту кебек эшләргә мине куштылар. Алар һәммәсе дә өйләдән чыгуга киләчәк булганга күрә, Фәхри бабайлар өендә бик ашыгыч рәвештә хәзерләнү башланды. Үзләре генә өлгерерлек булмагач, күршедән берничә хатын килеп булышлык күрсәтә башладылар. Өй эчендә шулай зык кубып, туйга хәзерләнгән кебек хәзерлек баруга карамастан, Галима апа бу эшләргә әйләнеп тә карамаган кебек тора. Урынында гамсез утыра яки моңаеп кына әллә нәрсәләр сөйләп, көйләп куя иде. Төш якынлашты. Казан тулы ит кайный башлады. Берничә бәлеш ясалып пичкә тыгылды. Хәмидә әби дә, башкалар да һәрбер эшне башлаганда бисмиллаһ әйтәләр. Ходаем шифасын гына бирсен, инде сәгате туры килеп, кул белән алып куйгандай булсын инде, дип дуга кылалар. Күрше җиңги сүзне тагын да арттыра. Терелсен иде дә, менә шулай әзерләнеп туй итсәк иде, ди. Хәлфәләр, муллалар, мәзиннәр килергә күп калмады. Хәзер башка хәзерлекләр беткән кебек булгач, әни белән Хәмидә әби Галима апа янына барып, аны киендереп, сәке уртасына урын салып, эшкерүчеләр килүгә хәзерләп кую хәстәрен күрә башладылар. Хәмидә әби тагын да якынрак килеп, Галимә, балам,
Менә хәзер үзеңне эшкерергә мулла бабаң белән хәлфә абзаңнар килә. Менә шуннан соң терелерсең. Алар килгәндә өстеңә яңа күлмәгеңне киеп, шунда ятып торырсың, дип сүз башлауга, Галима апа куркып китте. Мулла бабай, кирәкми, мин алардан куркам, алар минем йөземә төкерәләр, битемә кара ягалар, кирәкми дим, кирәкми, дип, әллә нәрсәне куган кебек ике кулы белән куа башлады. Әни килеп, юк, Галимә балам, алар хәзер эшкерергә генә киләләр. Менә алар Коръән чыгып эшкергәннән соң терелерсең. Алар хәзер сиңа файда итәргә киләләр. Киенеп кенә ятып тор. Алар килерләр дә китәрләр. Шуннан борынгы кебек сау булып китәрсең. Башың да авыртмас, эшең дә пошмас, дип димләргә кереште. Әнинең йомшаклык белән бик üzülеп әйткән сүзләреннән соң Галима апа үзгәрә төште. Һәм бер генә минут элек булган курку төсен шатлыкка әйләндереп, «Нигә киләләр? Әллә туй буламы? Ярый, юк, килмәсеннәр. Алар мине алып китәрләр. Урамда йөртерләр», дип тагы киреләнде. Әнинең, «Менә Алла боерса, терелсәң туй да булыр. Аларны шунда чакырырбыз. Син хәзер киенеп, шәлеңне ябынып, һәйбәт кенә ятып тор. Алар эшкерерләр дә китәрләр», дигән сүзенә каршы Галима апа балаларча көлеп, «Шулаймыни? Алар эшкереп киткәч туй буламыни? Закир кайдасың? Ул да киләме? Минем бит хәзер кершәннәрем юк. Минем теге чулпларым кайда әле?» дип урыннан торды да үзенең сандыгы янына барды. Әни аның булай көйгә килгәнен күргәч шатланып, «Шулай балам, һәммәсе дә булыр. Менә син дә киенеп тор, сандыгыңнан теге яңа күлмәгеңне алып ки», ди. Ул тагы кәефсезлек күрсәтеп, «Эй Алла, башым авырта бит әле. Минем шиккән яулыкларым кайда соң әле? Теге төрле төстәге дебетләр белән шиккән ак яулык монда юк бит. Әни, син ачуланма, мин аны сиңа әйтми генә Закирга бирдем. Син ачуланма инде. Эй Алла, кайда соң әле минем ак перчаткаларым? Аларның бармак очларына матур чуклар тагып куярга кирәк», дип хәзерге вакыт өчен бер дә кирәге булмаган нәрсәләр хакында сөйләп китте. Әни белән Хәмидә би бер юлы, «Балам, һәммәсе дә сандыгыңда бит алар. Әйдәле, сандыгыңны ачып карыйк», дип сандыкны ача башладылар. Сандыкны ачкач, Галима апа бик иркенләп сандык алдына утырып алды да, андагы әйберләрне берәм-берәм чыгарып карый башлады. Ул һәрбер әйберне кулына алып бик озак карап тора. Ул әйбер хакында борыннан калган хатирәсен кушып, берничә сүзләр әйтеп, аны салып куя да, икенче бер нәрсәне ала иде. Ул үзенең шиккән тастымалларын, аяк чылгауларын һәммәсен, «Менә монысы бүләк өчен, монысы бирнәгә булыр. Бу чылгау кияү бүләге бит. Бу», дигән сүзләрне әйтә. Үзенең берничә еллар буе эшләгән эшләрен, аларны сугып, күз нурларын түгеп, шүпләп чигеп утырган вакыттагы күңелендә булган уй һәм хыялларын күз алдына китереп сөйли бара иде. Апаның бу әйберләрен каравы, алар хакында булган фикерләрен сөйләве бик озакка киткәч, әни белән Хәмидә би, «Җә балам, монау күлмәгеңне ки, яулыгыңны бәйләп шәлеңне ябып тор. Мулла бабаң хәлфә абзыйларын килер вакыт җитә», дигәчтән ул буларга күзләрен тутырып карады да, «Шулай бит әле. Алар килеп киткәч, бездә туй да була бит әле», дип тагын да кулын тыгып нәрсәнедер эзли башлады. Байтак караганнан соң бик матур бер кыз сурәте төшерелгән исле сабын алып, бик озак карап торды да, бик ихлас белән иснәп, «Әни, бу бит Закир бүләге. Ул аны каладан алып кайтты. Ул аны миңа яшереп бирде», дип тагын иснәде. Тагын карады да, «Бигрәк матур бит. Ул миңа, менә син шунда төшкән кыздан да матурсың», дип әйткән иде. «Әни, мин шулай матурмыни, Юктырла, минем башым авырта бит әле. Ул безгә килмәс инде.
гомерендә килмәс. Бу яулыкны аңа бирермен дип шиккән идем. Дип ул яулыкны оек кунышына тыга башлады. Матурсың син, балам, әле дә матурсың. Киен инде, яулыкны соңыннан бирерсең, дип Хәмидә әби аны киендерү җаен карый. Ләкин Галима апа һаман үз эше белән үзе була иде. Ул хәзер бер нәрсәне дә яшерми. Борын бик яшерен рәвештә генә качырып Закирга биргән яулыкны, Закирдан сабын алуын, аның белән аулакта очрашуларын һәммәсен ачыктан ачык әйтә иде. Аңа "Җә балам, киенеп ал инде" дип тәкрар әйттеләр. Ул аларның бу сүзләренә ризасызлык күрсәткән кебек булып, "Юкла, хәзер киенмим әле. Менә мин кызлар тавына уенга чыкканда киенермен. Әле минем киндерләр сугасым бар бит", ди. Хәмидә әби: "Менә Алла боерса терелгәч уенга да чыгарсың, һәммәсе дә булыр, балам", дип әйтте дә, күзләреннән чыккан яшьләрен сөртеп, бер якка карады. Апаның бу сүзләрен ишеткәч, бу эшләрен күргәч, әни дә һәм шунда торган күрше хатыны да күзләрен сөртеп, бер сүзсез калдылар. Тагын 1-2 минут торгач, ул үзенең бер күлмәген алып, аның бер җирендәге яшерен рәвештә тегелгән кисә сымак бер урыннан әллә ничәгә бөкләп куелган һәм бүтәрләнеп беткән бер хат алды да, бер дә тартынмый: "Бу бит Закирның хаты. Әни, сезгә дә укып карыйммы?" дип хатны әйләндерә башлады. Аның бу теләгенә каршы: "Ярый, балам, соңыннан, менә киенеп беткәч укырсың", дип аның сүзен бүлделәр. Шулай бик димләшә торгач, ул үзенең бер күлмәген алып кия башлады. Аның күлмәк өстенә күлмәк киюен күргәч, әниләр: "Балам, өстеңдәге күлмәгеңне салып ки, чәчләреңне тарап ал", дигәч, мин чыгып киттем. Мин чыкканда Галима апа: "Башым авырта бит әле", дип сызланып калды. Мәҗит Гафури, "Кара йөзләр". Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 14нче бүлек. Әти белән Фәхри бабай мин чыкканда каршы өйдә муллалар белән хәлфәләрне каршы алырга хәзерләнәләр иде. Алар миңа аларның килүләрен карап торырга дип капка төбенә чыгарга куштылар. Мин чыгып бик озак торгач кына мәчеттән кешеләр чыгып, шуларның бер төркем чалмалылары безнең якка килә башладылар. Аларның һәммәсе дә чалмалы һәм култык асларына Коръәннәрен кыстырганнар. Акрын гына безнең якка таба киләләр иде. Аларны күргәч тә мин өйгә кереп килүләрен хәбәр иттем. Мин тагын Галима апалар янына кердем. "Киләләр", дидем. Бу сүзне ни өчен ашыгып әйткәнмендер. Галима апа минем "киләләр" дигән сүземне ишеткәч куркынып китте. "Киләләр? Кемнәр киләләр? Нигә киләләр? Юк, юк, килмәсеннәр, кирәкми", дип уңайсызлык күрсәтә башлады. Хәмидә әби дә, әни дә ашыгычлык күрсәтеп: "Балам, ипләп кенә тор инде. Алар киләләр дә китәләр. Менә Алла боерса, алар эшкергәч терелеп калырсың", дип тагын да аны җуатырга, күндерергә керештеләр. Шул сүзләрдән соң ул артык сүз әйтмәсә дә, куркына һәм өшегән кебек калтырана башлады. Соңра сәке уртасында үзе өчен хәзерләнгән урынга барып ятты да, бер нәрсәдән куркып яшеренгән яки бик туңган кебек төренеп ятты. Мулла һәм хәлфәләрнең шаулап сөйләшеп, сәлам биреп каршы өйгә кергәндә аларның: "Әйдә, мулла абзый, рәхим ит. Сез таләбәләр, шәкертләр, сез хөрмәтле затлар, сез алдан рәхим итегез. Әйдә, ярый, хуш", дип кысташулары ишетелгәч, Галима апа башын чыгарып карады.
Ул хәзер булай карарга борынгыдан бик күп үзгәргән булса да, матур күренә. Тик йөзләре бик агарганга күрә, караучыга кызганыч кебек тоела иде. Бераздан соң Фәхри бабай кирип, «Муллалар килделәр, хәзер булдыгызмы?» дип сорады һәм Галима апага карап торганнан соң, «Булай булса кирергә ярый инде» дигән кебек, «Алай булса, монда кирсеннәр» дип Хәмидә әби белән әнигә сөаль күзе белән карап алды да, аларның «Ярый, кирсеннәр инде» дигән сүзләрен ишеткәч, кире чыгып китте. Күп тә үтмәде, өйнең ишеге ачылып, иң алдан түбән оч мулласы, аннан хәлфәләр, соңра мәзин өйгә керделәр. Алар кергәч, өйдә тагын хәрәкәт башланды. Алар кулларына Коръән тотканнары хәлдә, югары утыру хакында сатулаша, бер-берсен кысташа башладылар. Бу вакытка чаклы Галима апа тик кенә ята иде. Алар шулай шаулашып, Галима апаның тирә ягына тезелеп, аны әйләндереп сырып алгач, ул капыл гына башын калкытып карады да, «Килделәр бит! Килделәр!» дип кычкырып җибәрде һәм урыныннан торырга теләгән кебек булды. Аның бу сүзләреннән мулла һәм хәлфәләрнең килүеннән курыкмавы мәгълүм булмаган иде. Ул, «Тагын килделәр! Йөзгә кара ягырга килделәр, мине коткарыгыз!» дигән сүзләре белән бу чалмалы кешеләрдән соң дәрәҗәдә курыкканын белдерде. Элек әни дә, Хәмидә әби дә муллалардан бик оялалар. Йөзләрен түгел, мөмкин булганда аларга гәүдәләрен күрсәтүдән дә тартыналар иде. Бүген эш артык мөшкел булгач, һәм Галима апа һаман да тынычлана алмагач, алар икәвесе дә оялып тормадылар. Бәлки ачыктан-ачык карап, һәрбер эшкә хәзерлек күрсәткән кебек тордылар. Һәм Галима апаның соңгы курку сүзләрен ишеткәч, алар якын ук килделәр. Әти хәлфәләрнең арасына кирип, Галима апаның кулын тутты, ачылган өстен япты һәм каушаган бер сыйфат белән, «Галимә балам, тыныч ят. Булар сине Коръән чыгып эш керергә генә килгәннәр, кара якмыйлар», дип юатырга кереште. Аның сүзләренә әни белән Хәмидә әби дә, «Балам, без монда, тыныч бул, менә Алла боерса терелерсең», дип Галима апага сүзләрен ишеттереп, гәүдәләрен күрсәтеп, үзләренең монда икәнлекләрен, муллалардан курку тиеш түгел икәнен белдерергә тырыштылар. Әтинең һәм әни белән Хәмидә әбинең юатуларына тынычлык бирергә тырышуларына карамастан, ул һәр вакыт әйтә торган сүзләрен кабатларга, урыныннан торып китәргә тели башлады. Мулла һәм хәлфәләр аның шулай тынычсызланып җилкенүен күргәч, һөҗүм вакыты, эш заманы килде дигән кебек, һәммәсе бер юлы «Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһи» дип бик ашыгып, бер авыздан күтәренке тавышлар белән Коръән чыгарга керешеп киттеләр. Бер дистәдән артык кешеләрнең бер юлы шаулашып, кычкырып җибәрүләрен ишеткәч тә, Галима апа урыныннан сикереп торды да, «Кирәкми, кирәкми!» дип кулларын бутый башлады һәм урыныннан торып китәргә теләде. Ләкин шул минутта аны берничә көчле беләкле куллар чорнап тотып алганлыктан торып китә алмады. Эш күрүчеләр аның ай-ваена карамыйча укуларын дәвам иттерделәр һәм һәммәсе дә бер юлы әлхәмне укып бетереп, «Ла хәүлә вә куәтә илля биллаһил газимны» әйтеп, һәммәсе бер юлы Галима апаның өстенә таба башларын бөгә төшеп, «Тфу, тфу, тфу» дип аның битенә, башына, кыскасы бөтен өстенә төкерделәр. Моннан берничә көннәр элек аны урамда йөрткән вакытта бөтен халык алдында аның битенә төкергәннәр, ул анда битләрен кая куярга белми җир астына керерлек, үзен тереләй утка салырлык булып хурланганнарын күз алдына китерде күрәсең. Юк,
Мин гынахлы түгел. Әй Алла, нигә минем битемә төкерәсез? Мин китәм. Хәзер үк суга барып төшәм. Менә төштем дә инде. Әй Раббым, шулардан котылдым бит, дип башын ястыкка куеп, җансыз кебек булып ятты. Аның бу хәленнән теге эшкерүчеләр һичбер әсәрләнә белми укуларын баягыдан да шәбәйттеләр. Хәзер үк дошманны, ягъни үз уйларынча Галима паянына җыелган, аны саташтырган җен шайтаннарны җиңгән кебек кызып, дәртләнеп киттеләр. Алар кайбер урында тавышларын сузып җибәрәләр, кайчакта каты кычкыралар, кайбердә көйләп тә куялар. Бераз шулай укып баргач, һәммәсе дә бер юлы ла хәүләне укып, тагын да көчлерәк рәвештә Галима апаның өстенә өрәләр, төкерәләр иде. Бу күренештән безнең өй эче әллә нинди куркыныч бер төскә керде. Авыру кеше түгел, сау була торып, мин дә курка башладым. Мин дә берәр вакытта шулай авырырмын, мин дә шулай саташырмын, мине дә шулай эшкерерләр, дигән уйга килдем. Галима апа бераздан соң тагын да кузгалырга теләп башын күтәргән иде, аны тирә-ягыннан дәррәү берничә кул тотып алды. Булар бер куллары белән аны, икенче куллары белән Коръәннәрен тотып, һичбер минут тик тормый укуларын, баягыча Галима апаның өстенә төкерүләрен дәвам иттерә бирделәр. Галима апа бераз тик ятканнан соң хәрәкәткә килде. Гәүдәсен кузгата алмаса да, башын бераз гына күтәреп, үзенә якын гына утырган мулланың битенә төкерде дә тагын ятты. Аның булай мулланың битенә төкерүенә дә әһәмият бирүче булмады. Бераздан соң ул тагы кузгалып, буларның һәммәсенә дә күзләрен тутырып карады да, буларны мыскыл иткән кебек, авызын бер шәйтеп, нигәдер җылмайган кебек булды да, башын бер якка әйләндереп, юрганын башына чаклы ябынып ятты. Эшкергән чакта авыруның бите, күренергә ярый торган тәне ачык булырга, эшкерүчеләрнең төкерекләре турыдан-туры аның бит башына тияргә тиеш булгангамы, әллә бүтән берәр сәбәп беләнме, Галима апаның башын яшереп, битләрен ябып куюы буларга килешмәде. Аның үзе теләп булардан качып ябынуына карамастан, башына ябынган юрганын ачарга теләделәр һәм битенә япкан юрганын тартып ачтылар. Галима апа ике кулы белән юрганына ябышып ачтырмаска, башын булардан яшерергә тырыша башлады. Булар аңа карамый тагын ачтылар. Шуннан соң Галима апа тагын җилкенә, баягыдан ныклырак тыпырчына башлады. Булар аның шулай тыпырчыну уңайсызлануына карамастан, гайрәтләрен арттыра төшеп, тавышларын шәбәйтеп, төкерүләрен ешайтып эшкерергә керештеләр. Галима апа бу каһәрле көчләргә каршы тора алмасын белгән кебек, хәзер башын яшерми башлады. Бу вакытта аның ике чигәсеннән чуалып төшкән кара чәчләре, бите төкерекләр белән чыланган, үзе алланып тирләгән тынын еш-еш ала, күзләре аның артык хәлсезләнгәнен белдерәләр иде. Аның бу хәлен күреп, әтидә уңайсызлык арта. Фәхри бабай читтән генә карап ала да, башын түбән салып, «Эй, балам, балам», диде, идәнгә карап тик тора иде. Әни белән Хәмидә әби теге өйгә чыгып китәләр дә тагын керәләр. Үзләренең күңелләре тынычсыз икәнен һәрбер карашлары белән күрсәтәләр иде. Шулай шаулап Коръән чыгу сәгатьтән артык барды. Соңга таба Галима апа шушы чалмалы кешеләрнең уртасында рәнҗүле рәвештә, каһәрле гореф-гадәтнең каты тырнаклары астында изелгән сымак булып, күзләрен йомды. Мин әле дә аның шул вакыттагы моңсу, кызганыч күренешен,
озын кірфекләренең кара күзләрен ябып хәрәкәтсез калуын, аның шул хәлдә каһәрле тормышка тәслим ителеп көрәшүдән гаҗиз калып, золым ителүен күз алдымнан җибәрә алмыйм. Ул әле дә иске тормышның иге-чиге булмаган начарлыкларның зур бер корбаны булып күз алдыма килә. Мулла һәм хәлфәләр Коръәнне чыгып соңгы ла хәүләләрен әйтеп, иң соңгы агулы төкерекләрен аның өстенә, матур битенә төкергән чакта, ул бер нәрсә дә белми ята иде. Булар икенче өйгә аш ашарга чыккан вакытта, аның битендәге төкерекләр шул көе сөртелми, кипми калдылар. Чөнки ул аларны сөртеп торудан үткән. Аның хәзер шул пычрак төкерекләрне сөртерлек тә хәле калмаган иде. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 15-нче бүлек. Эшкерүчеләр бик зур эш бетереп, дошманнарны җиңеп кайткан гаскәр кебек, шатлык белән теге өйгә чыктылар. Чыктылар да тәһарәт яңартабыз дип ишек алдына таралдылар. Әти миңа буларга кумган биреп, кулларына су салып торга кушканга күрә, мин булар тирәсендә йөрергә әти белән Фәхри бабайның әйткән сүзләрен тыңларга мәҗбүр идем. Хәлфәләр тышка чыккач иркенләп калган кебек булдылар. Алар азбарның эченә кергәч, мин читәннең бу ягында торып калдым. Алар мине бөтенләй кирип китте дип белделәр күрәсең. Араларыннан берсе: "Кайда, Гали абзый, чыгар әле, баш авыртып китте", диде. Гали хәлфә шунда ук кесәсеннән кәгазьгә төргән бер нәрсә чыгарды да, ике кулы белән тотып иптәшләренә сузды. Алар берничәсе бер юлы бу нәрсәне бармак очлары белән шеметеп алып, икенче учларына салдылар да, башларын югары күтәрә төшеп, авызларын ачып, баягы нәрсәне тел асларына төшерделәр. Гали хәлфә үзе дә шул нәрсәне бераз алып тел астына салды да, кулындагы кәгазьне ипләп төреп, күкрәк кесәсенә тыгып куйды. Хәзер буларның һәммәсенең дә авызлары тумпайып алга чыгып, очлайыңкырап тора иде. 1-2 минуттан соң булар бөтенләй башкача булып, кәефләнеп киттеләр. Иң элек Нагыйм хәлфә авызындагы нәрсәне төкереп ташлады да, сүз башлап: "Ну соң чукынганның кулы йомшак икән. Турып китә башлагач, кулыннан эләктереп алган идем. Кулым май кебек булып эреп китте", ди. Аның бу сүзеннән соң калганнары да авызларындагы нәрсәләрен төкереп ташладылар да, бик ачылып китеп, берсеннән соң берсе сүзгә керештеләр. Габдулла хәлфә тагын да мактана төшеп: "Мин соң, мин юрган астыннан аягын тоттым. Ну тәне кызудасың. Ул аягын тарта, мин җибәрмәскә тырышам", дип мактанды. Икенче берсе: "Мин йөзенә карадым да утырдым. Валлаһи хур кызы кебек бит, авырып әрәм булган. Битен япмаса гына иде дип торам, әле дә теге карт шайтан йөзен ача", диде. Теге эшнең мулласын әйтә күрәсең. "Ул үзе дә кызыга торгандыр әле", диде берсе. Аңар каршы икенчесе: "Туган, аңа тәнендә җаны булган кеше кызыкмый калмас", ди. Габдрахман хәлфә юаш кеше. Ул буларның сүзләренә катышмас дип уйлаган идем, ул да тик торып калмады.
Алманың асылың құрт ашый дигән сүз дөрес инде. Шул башы белән мужик җегетенә әрәм булган мескен. Алай йөрисе килгәч, менә безгә генә белдерергә кирәк иде. Гали артыннан безгә хат язса, ни була инде? Без шәригатьнең рәтен табар идек, дип үзенең хәсрәтен белдерде. Мөгин хәлфә дә авызындагы яшькелт нәрсәне төкереп ташлагач, «Сез юкны сөйлисез әле, мин аны шул киенчә дә алыр идем». Торып китә башлагач, күкрәгенә кулым тиеп китте. «Уф! Уф!» дип куйды. Алар үзләренең кайда икәнлекләрен онытып, байтак тордылар. Мин üşи башладым. Алар һаман бераз торачаклар иде дә, әти ишек алдына чыгып, аның булай таба карап, «Җә, хәлфәләр рәхим итсеннәр» дигән сүзен ишеткәч, тиз генә комганнан суалып, берәм-берәм авызларын чайкадылар да, кул яулыкларын алып, авызларын сөрттеләр. Араларыннан берсе, «Исе калмасын, мужик белсә ярамый ул, югыйсә кызларын өшкөртү түгел, карчыкларын да өшкөртми башларлар», диде. Аның бу сүзеннән соң кайберсе көлде, кайберсе «Сизмәгәннәр яхшы», дип аның сүзен җөпләп куйды. Булар кергәндә аш урыны хәзерләнеп, тәрилкәләр тезелеп куелган иде инде. Өйгә кереп аш янына утыргач, булар төсләрен бөтенләй үзгәртеп, әле генә тышта сөйләгән сүзләрен оныттылар. Китап сүзләренә авыруларның төрләрен сөйләргә керешеп киттеләр. Ләкин буларның китап сүзләренә карап, Фәхри бабайның да, әтинең дә күңелләре ачылып китә алмый иде. Мулла белән хәлфәләр аларның күңелсезлекләрен сизеп алдылар да, сүзләрен буларның күңелләрен табу ягына бордылар. Мондый вакытта әлбәттә күз алдында булган нәрсәдән мисал китереп тә, һәм алай иткәндә надан халыкны ышандырып та булмаганга, сүз борынгы вакытларга, иске заманнарга терәтелеп сөйләнә бит. Монда да шулай булды. Булар борынгы вакыттагы кешеләрнең башларыннан бик күп авырлыклар үткәнен, аларның сабыр итүләре аркасында шул авырлыклардан, бәла-казалардан чыгуларын, дөньялыкта чыга алмыйлар икән, ахирәттә рәхәт күрәчәкләрен күп мисаллар китереп сөйләделәр. Монда борынгы әүлияларның, зур ишаннарның төрле кәрамәтләре, аларның изге тыннарыннан, дугаларыннан әллә нинди авыруларның терелүләре, ачларның тук, ярлыларның бай булып китүләре һәммәсе сөйләнде. Буларның сүзләреннән соң борынгы вакытлардагы авырлыклар да җиңел, ярлылыклар да кызык, авырулар да рәхәт кебек булып күз алдына килә башладылар. Фәхри бабай да Галимә апаның авыруын оныткан кебек булып, йөзе ачылып китте. Әти дә аз-маз булса да сүзгә катнаша башлады. Эшнең булай җайланганын күргәч, муллалар бигрәк ачылып киттеләр. Үзләренең яшьрәк вакытларында һәм моннан берничә еллар элек кенә авыруларны тергезүләрен, буларның өшкерүеннән шифа табуларын әйтеп үттеләр. Төрле авыруларны сөйләгәннән соң, сүз җемпәриләргә күчте. Монда әлбәттә җемпәри кебек нәрсәләрнең барлыкларына шик китергән бер генә кеше дә юк иде. Шуның өчен булар хакындагы сүз бигрәк кызыкка китте. Әллә кемнәрнең, әллә кайларда җемпәри күрүләрен, аларның кулларыннан чак-чак котылуларын, яки шуннан соң авырып сыргап калуларын берсен дә калдырмадылар. Мәзин бабай бик карт кеше иде. Ул дөньяда бик узак торганга, 7 төн уртасында юлларда бик күп йөргәнгә, караңгы төннәрдә ялгызы мәчеткә барганга күрә, бу хакта аның да фикерен сорап үттеләр. Мәзин бабай үзеннән соралгач бигрәк тә шишелеп китте. Бик иркенләп сөйләргә кереште.
Мен инде дөньяда күп нәрсә күрдем. Җөмләдән бер-ике эшне сөйләп үтим әле, дип түбәндәгечә сөйләп алып китте. Бер көн шулай ясик намазыннан чыккач Галәвиләргә бардым. Алар җен кагылып авырган улларын эшкертергә чакырганнар иде. Малай нишләргә белми дулап ята. Эшкерә башладым, теге аның сайын дулый, аның сайын саташа, мин укыган аятларны укып кире сүтеп бара. Шунда яңагына бек ныклап берне кундырдым да, күзеңә нәрсә күренә, хәзрәт, дип сорадым. Малай йомшады. Мәзин абзый миңа тимә, сиңа әйтмәскә кушалар, ди. Кемнәр әйтмәскә куша, дим. Куркам, ди. Яңагына тагын берне кундырган идем. Әйтәм, мин хәш картларның ала этләре, ди. Күрәсең, теге пәри аңа эт сурәтендә булып күренә икән. Шундан соң мин хәш картның ала эте дип бер кәгазьгә яздым да, Аятыл Көрси укып яндыра башладым. Шул чакта малай ни эшләргә белми, зинһар яндырма, ул мине тешли, дип ялына башлады. Аның сүзенә карамый теге кәгазьне яндыра башладым. Теге малай нишләргә белмей тыпырчына дулый, кәгазьне яндырмаска әйтә. Аңар карамадым, тоттым да яндырдым. Менә шуннан соң малай рәхәтләнеп йоклап китте. Шулай мәшәкатьләнә торгач, аларда бек соңга калдым. Урамнан кайтып килә идем, үгез кебек бер эт каршыма килеп, бер алдыма, бер артыма чыга, мине куркыр дип белде күрәсең. Әле тегендә булдыра алмагач, монда килгәнсең икән дип укынып, таягымны селтәп җибәргән идем, теге нәрсә шунда ук гаип булды да куйды, диде. Аның бу кызык вакыйгасыннан мулла да, хәлфәләр дә гаҗәпсәнделәр дә, көлделәр дә. Аларның ни өчен көлгәннәрен ул вакытта аңлый алмаган идем. Мәзин бабай, «Туктагыз әле, бетмәде», дип тагын сөйли башлады. Кайттым, оста бикәм, нишләп бу чаклы соңга калдың? Монча яккан идем, көтеп аптырадым, мин кирип чыктым, үзең барып монча кирип чык дигәч, тоттым да мончага киттем. Шишенеп, ләүкәгә менеп чабына гына башлаган идем, арттан бер нәрсә килеп, миллекне тотты да алды. Әллә син монда да килеп өлгергәнсең икән, явыз нәрсә, дип укынып җибәргән идем, теге нәрсә дөбердәп ләүкә астына төшеп китте. Үзем рәтләнеп чабынып, монча кирип чыктым. Шулай ул җемпәр дигән нәрсәләр адәм балаларына зыян зарар китерергә каст итеп кенә торалар. Мулла абзый мәзиннең сүзен бүлеп, мөселман пәриләре алай булмыйлар, бигрәк кәфир пәриләре кешегә дошман булалар, дип әллә нәрсәләр сөйләп куйды. Мәзин бабай мулланың сүзен дөрестләп, анысы шулай шул. Сүзегез бик дөрес. Бер көн кышкы төндә таң аткандыр дип тәһарәт алдым да мәчеткә киттем. Күзгә төртсәң күренмәслек караңгы төн. Иртә булса булыр, пишләрне ягып шунда торырмын дип мәчеткә кирдем. Керсәм ни күзем белән күрим, фарыз булмаса да, сөннәт булмаса да топ-толы халык намаз укыйлар. Ләкин бер дә безнең кешеләргә охшамыйлар. Яурыннары юк, үзләре бик нәзекләр. Шунда буларның мөселман пәриләре икәнлеге һәм
намаз укулары кылт итеп исемә килеп төште. Мин эшемнән генә сүрәи җенне укып, бер як читтә утырып тордым. Шунысы гаҗәп, булар безнең кебек рукук сәҗдәгә баралар, әмма һичбер тавышлары чыкмый. Томан ничек тавышсыз акса, булар да нәкъ томан кебек хәрәкәтләрендә һичбер тавыш юк. Шулай итеп, хошук-хозук белән намаз укыдылар да, томан кебек таралдылар да беттеләр. Миңа һичбер зарарлары булмады, диде. Мәзин бабайның бу сүзләренә тагын гаҗәпсенделәр. Хәзрәт мәзиннең бөтен сүзләрен дөрестләп куйды. Мөселман пәриләрнең зарар итү түгел, кирәк була икән мөэмин мөселман кешеләргә файда итүләрен сөйләде. Хәлфәләрдән берсе: "Хәзрәт, аларның тавыштансыз булулары әшсәме латифәдән булуларыннан килә торгандыр инде", дип сөаль бирде. Хәзрәт аңа каршы әллә нәрсәләр әйтте. Башка хәлфәләр дә сүзгә катнашып киттеләр, фәрештәләрне дә китереп кыстырдылар. Ләкин бу әшсәме латифәләрне һәм аларның бу хактагы сүзләрен мин бик үк аңлап җиткерә алмадым. Булай бик тирәнгә киткәч, Фәхри бабай белән әти бигрәк тә бер нәрсә дә аңламаганнардыр инде. Алар шулай бик үк аңлап бетермәсәләр дә, бу сүзләр сөйләнгәндә бик ихлас белән тыңлап тордылар. Бигрәк тә бу вакытта Фәхри бабай бер агара, бер кызара, хәтта аның йөзенә курку галәмәтләре чыгып куйган минутлар була иде. Булардан башка пәриләрнең җеннәрнең төрле төсләргә керүләре, убырлар, өрәкләр хакында халык арасында йөргән әкиятләр, кайбер кешеләргә җемпәри ияләшүләре турысында берсеннән-берсе бик куркыныч нәрсәләр сөйләнде. Бу сүзләр алар өчен кызык та, күңелле дә булгандыр. Ләкин безнең үй эчендәге кешеләр өчен бу сүзләр тагын да күңелсез эшләрне күз алдына китерәләр. Безнең монда торуны куркыныч дәрәҗәсенә җиткерәләр иде. Бу сүзләрдән мин бигрәк тә куркуга калдым. Безнең өйләрдә җеннәр, пәриләр бар кебек, Галим апага шул җеннәрнең, пәриләрнең берәрсе кагылгандыр да шуннан авырып ятадыр кебек булып күренде. Моннан соң мин ничек ялгызым атларга пишән салырга чыгармын? Ничек мунчага барырмын? Ничек төнлә тышка чыгармын? Дигән уйга кереп, хәзер үк куркуга төшә башладым. Чөнки мин ул вакытта аларның сүзләрен чынга алып, ялган сөйләүләрен күңелемә кертеп тә чыгармый идем. Шундый сүзләр аркасында мәҗлес озакка сузылды. Аштан соң берничә самавыр чәй эчелде. Чәй бетәр чакта Фәхри бабай каршы өйгә чыккан иде. Ул кире бу өйгә кергәндә бик күңелсезләнеп керде. Хәзрәт, Галимә тагын да борчыла башлады бит әле, дигән сүз белән хәзрәт һәм хәлфәләргә карады. Коръән чыгартып өшкерткәч, Галим апаның терелүенә һичбер шик вә шөбһә итмәгән Фәхри бабайның бу сүзе күңеленең иң тирән һәм иң авырткан җиреннән чыгуы күренеп тора иде. Шуның өчен ул бу сүзләрне артык борчылган кыяфәттә, калган актык өметенең дә беткәнлеген күрсәткән рәвештә әйтте. Аның бу сүзеннән соң әти дә уңайсызланып киткән кебек булды. Ләкин бу күңелсез эшкә мулла да, мәзин дә һәм хәлфәләр дә һичбер борчылу, уңайсызлану галәмәте күрсәтмәделәр. Хәзрәт бик салкын кан белән: "Фәхри абзый, әле син аның терелүен бүген үк өмет итмә. Китап эшкерүнең шифасын 3 көннән булмый икән, бер атнадан соң көтәргә куша. 40 көнгә чаклы сабыр итәргә боера", дип Фәхри бабайның өметін, Галим апаның терелүен бик озакка сузды. Әти дә бу эшкә артык уңайсызланды булса кирәк. Ул да хәзрәткә: "Алай булса,
тиз генә терелмәс микәнни? Дигән сөальне бирде. Алар һәр икәүсе ничек тә Галима апаның терелүен, борынгы хәленә тизрәк кайтуын өмет иткәнлектән, шул сөальләрне бирүләре күренеп тора иде. Хәзрәт әтинең сөаленә җавап бирергә дә аптырап калмады. Ходаның эшен белеп булмый. Сәгате туры килә икән, фәрештәләр амин дип әйтәләр икән. Бер көн эчендә терелергә мөмкин. Алланың рәхмәтен белеп булмый. Шуның өчен дә Ходай Тәгалә үзенең рәхмәтеннән өмид өзмәскә куша. Тик шайтан гына минем рәхмәтемнән өмид үзәр дип әйтә. Шуның өчен сабыр итәргә, Ходаның кушканына буйсынырга кирәк, диде. Хәзрәтнең бу сүзләреннән соң Фәхри бабай да, әти дә каршы бер сүз дә әйтә алмыйча, башларын түбән иделәр. Әлбәттә, аларның шайтаннар рәтенә керәселәре килмәгәндер инде. Ашка фатиха кылынды. Фәхри бабай борыннан хәзерләп куйган акчаларны садакага өләшеп чыкты. Тагын да фатиха кылып, Галима апаның терелүен теләп сабыр итәргә кушып, таралып киттеләр. Алар Коръән чыгып ышкыруга, аларга садакалар бирүгә карамастан, Галима апа һаман борчыла, жүнләп сөйләшми иде. Бу күңелсезлекне Фәхри бабай һәм Хәмидә әби белән уртаклашып, кунар өчен әни бу көндә аларда куна калды. Без әти белән икәүләп үзебезнең өйгә кайтып киттек. Мин урынга яткач та озак йоклый алмый яттым. Галима апаның авыруы, тегеләрнең аның куркыныч рәвештә шаулап ышкырулары, хәлфәләрнең ишек алдында аның хакында шундый ямьсез сүзләр сөйләүләре, мулла, мәзиннәрнең җемпәриләр хакында сөйләгән куркыныч вакыйгалары күңелдән чыкмый. Теге пәриләр минем күз алдымда күзләрен ялтыратып, ятарга, ашарга торган кебек торалар. Мулла белән мәзин һәм теге хәлфәләр дә шул куркыныч пәриләрнең дуслары, кешеләрне адаштыра торган шәүләләр кебек күренәләр иде. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Он 16-нчы бүлек. Көннәр үтәләр. Мин мәдрәсәгә йөрүне бик сирәкләттем. Барсам да борынгы кебек укый алмый торган булдым. Минем күңелемдә теге хәлфәләргә каршы бик начар караш туды. Аларның борынгы кебек яхшы кешеләр дип уйлау югалды. Мәдрәсәләр дә җен-пәри ясы кебек булып күренә башладылар. Элек мин мәдрәсәдә куна ятып укый идем. Хәзер анда кунмый башладым. Мендәр белән киеземне алып кайттым. Әти дә, әни дә минем анда бармауыма каршы артык сүз әйтмәделәр. Шулай итеп, минем тормышымда кечкенә булса да үзгәреш ясалды. Бик күп им-том иттерүләргә һәм Коръән чыгарып ышкыртүләргә карамастан, Галима апаның авыруы, кәефсезләнүе бетмәде. Хәтта ул муллалар белән хәлфәләрнең Коръән чыгып ышкырүләреннән соң тагы да кирегә китте. Ул саташкан чакларында борынгы вакытта әйтә торган сүзләренә кушып, «Мулла битемә төкерә, әнә чалмалы кешеләр килә, аягымнан тарталар, кулларымнан тоталар», дигән сүзләрне әйтә башлады. Йокысыннан куркып уянып, «Өстемә карап кычкыралар, мине кысалар, мулла бабай куа», дип кычкыра торган булды. Ул тотылып, шулай рисвай булганнан соң тыныч кына, тормышта төрле сүзләр ишетми, сау кешеләрдә куркырлык им-том иттерелми, өсте-өстенә авыр күренешләр күрми генә торган булса, әллә терелеп, табигый хәленә төшеп киткән булыр иде. Ләкин алай булмады.
аңа һәр көн бер төрле күңелсез хәбәр ишеттерә тордылар. Авыл халкы арасында сөйләнгән: "Галимә җенләнгән имеш, аңа пәри ияләшкән икән" дигән кебек сүзләрне тагы да куркынычрак иттереп, аның үз алдында сөйләп, аның шикләнүен арттыра бардылар. Шул эшләрнең берсе өстенә икенчесе өстәлә килеп, аның авыруы бетү урынына арта барды. Фәхри бабайларга килгән күрше мазарлар Галим ападан тартынып, аңар куркып карый башладылар. Ул өйдә ялгыз торганда керергә шикләнә торган булдылар. Керсәләр дә бүкәйгә яки бәйләп куйган аюга караган кебек карап, шул карашлары белән үк Галим ападан курыкканлыкларын белдереп, аның күңелендә шик тудыра тордылар. Әби-сәбиләр килеп, аның күзенә бәреп әйткән кебек, аның үзе алдында әллә нинди куркыныч нәрсәләр сөйләп, үткән заманда әллә кем кызының шулай бер көнне капыл гына җенләнеп китүен, урам буенда балалар куркытып йөрүен, әллә кемнең ир баласына пәри кагылып, шуннан күзләре чалыш, муены кыек булып калуын, тагын әллә нинди бер баланың хәерчедән генә куркып, бума авыруы белән авырып, бара торгач кыйга төшеп үлүен сөйләп, аның куркуын, калтырануын арттырып, бу эшнең ахыры яманга бетәчәген исенә төшереп кенә тордылар. Ул шуларның барысын да аңлаган кебек тыңлый торгач, син хәзер бозылгансың дип эшкертә торгач, барган сайын кире китте. Ул үзен бөтен халыкка башка бер кеше, авыру кеше, чынлап та җенләнә башлаган кеше кебек иттереп, йөреш торышын, күз карашларын башкаландырганнан башкаландырды. Хәзер Галим апа чит кешеләргә түгел, безнең үзебезгә дә вакытча гына авырган, вакытча гына саташа торган кеше түгел, бәлки инде чынлап та җенләнгән яки җенләнә башлаган сымак куркынычрак күренә башлады. Аның кыланышларында, сүзләрендә зур үзгәреш булган кебек, үзендә дә үзгәреш сизелә башлады. Күзләре зуррак булып киттеләр. Күзләренең карашларында да башкалык күренә башлады. Яңагы озынайып китте, битләре эчкә бата төште. Йөзе борынгы кебек аллы-гөлле булып торуын югалтып, әллә нинди саргылтырак бер төскә әйләнде. Хәзер ул читтән карауга атасы, анасы, туганнары булган өстеннән дә ятимдер, ялгыздыр. Аның бер дә күңел ача торган кешесе юктыр кебек күренә иде. Без аны һәммәбез дә соң дәрәҗәдә кызгансак та, аның бу эшләребезгә исе китми. Ул хәзер бездән дә үзен чит күргән кебек тора торган булып китте. Аның рухи авыруы шулай артканнан артуга карамастан, Фәхри бабайларда, минем әти белән әни дә аның терелүеннән, тагын борынгы кебек матур Галимә апа булып китүеннән өмет өзмиләр. Һәр вакыт аның өчен дару-дәрман эзлиләр, кайдадыр аның бу авыруын шунда ук алып ташлый торган бер көчнең яки бер даруның барлыгына ышаналар иде дә, һәр вакыт очраган бер кешедән киңәш сорыйлар. Шул ук кешенең киңәшен гамәлдә эшләп карау чарасына керешәләр иде. Шул өмет белән Галим апага әллә нәрсәләр ишереп бетерделәр. Мин белмәгән әллә кемнәрдән, әллә кайсы авыл кешеләреннән өшкерттеләр. Ул үзе дә шулай үзлексез көчләп өшкертү, туктаусыз имләү, һәр вакыт әллә нәрсәләр ишереп торуга күнегеп китте. Юашланды, борынгы кебек тартышмый, каршы тормый башлады. Ләкин аның бу каршы тормавы белүеннән, файдасы бар икәнен аңлавыннан түгел, бәлки хәзер аның үзендә мөстәкыйль теләкнең бетүеннән,
сау кешеләрдә була торган аң белән эшләнә торган теләкләрнең булмавыннан икәне күренеп тора иде. Икенче төрле әйткәндә, ул соңгы вакытларда бәләкәй балаларча кеше кушуы буенча гына йөри торган була башлады. Борынгы янып торган галимәлеген, белеп эшли торган көчен югалтты. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 17-нче бүлек. Закир теге вакытта булган чыгып китүеннән соң байтак вакытлар гаип булып торды. Аның шул гаип булып торуы озакка сузылгач, аның хакында тагын да төрле хәбәр таралды. Кайберәүләр: "Ул инде авылга кире кайтмаска булып киткән икән. Шул чаклы зур гынах эшләп, адәм мәсхәрәсе булгач, ничек кайтсын соң? Монда кире кайтып ни йөз белән күренсен? Әзрәк уяты булса кайтмас шул", дип сөйлиләр. Кайберәүләр: "Ул бик нык кыйналды бит. Ул инде төзәлмәслек булып имгәнгән, тиз генә кайта алмас. Бер рәт шаукым сукса, шулай була инде ул", диләр иде. Шуның өстенә аның хакында да Галим апага чыгарылган бәйит җырлар кебек мыскыл итеп яки кызганып бәйитләр җырлар чыгарылып өлгергән. Ул җырларны авыл халкы бер-берсеннән күчереп алып, очраган бер җирдә укып, җырлап йөри торган булып киттеләр. Бигрәк тә бу җырлар мәдрәсәнең ваграк шәкертләре арасында нык таралып, алар ул җырларны үзләренең калын дәфтәрләренә язып, шуннан икенчеләре күчереп, кулдан кулга йөртәләр иде. Бу җырлар безнең авылда гына калмый, шул шәкертләр аркылы күрше авылларга да таралып өлгерде. Шулай итеп, бу вакыйга бер безнең авылда түгел, тирә-як авылларда да гыйбрәт булып сөйләнә, җырлана башлады. Закир белән Галим апа хакындагы төрле сүзләр һәм төрле бәйитләр белән җырлар, төрле сәбәпләр белән, төрле кешеләр аркылы безгә һәм Фәхри бабайларга да ишеттерелеп, җәрәхәт өстенә тоз сипкән кебек, һаман кайгы, хәсрәтне яңартып, күңелсезлекне арттырып торырга сәбәп булалар иде. Ул хактагы сүзләр сөйләнгәннән, җырлар җырланганнан, бәйитләр укылганнан соң ишетеп торган бер кеше уфлап куя да соңра ихтиярсыз рәвештә: "Аллам сакласын, Ходай балаларыңа күрсәтмәсен. Бу хурлыкны күргән Закир ничек кайтсын да, ничек итеп кеше күзенә күренсен", дип куялар иде. Галим апа хәзер үзе хакындагы сүзләрне, Закир белән үзе турысында чыгарылган бәйит һәм җырларны тыңлый торгач, икенче төрле әйткәндә, мәҗбүри рәвештә ишетә торгач, аларга колак салмау дәрәҗәсенә килеп җитте. Яки ул аларны үзенә хурлык яки хурлык түгелме дип уйлау дәрәҗәсеннән үтте. Хәзер аның өчен һәммәсе дә бер. Ул алар өчен кайгырмый яки кайгыра да белми иде. Закир китеп югалып бер айлар чамасы үткәч кенә аның кайту хәбәрен ишеттек. Ул кайткан иде. Мин аны беренче тапкыр күрүемдә аптырап киттем. Хәзер аның ике бите борынгы кебек кызарып янып тормыйлар. Күзләре эчкә бата төшкән, үзе арыклап киткән. Сул як күз өстендә ат типкән кебек бер из калган. Уң як күзе кысылыңкырап калган кебек тора. Гәүдәсе дә борынгы кебек бик үк туры түгел, бәлки эше яки биле авырткан кеше кебек алга таба иелеңкерәп йөри. Шуның өстенә аның күңелсезлеге әллә кайдан күренеп тора. Шул хәлдә күргәч, мин аны бик кызгандым.
Ул хәзер чит авыл кешесе кебек, бик зур кайгысы бар кеше кебек, озак авырганнан соң яңа гына терелеп урамга беренче рәт чыккан кеше кебек булып күренде. Ул кайтып ил күзенә күренгәч, аның хакында тагын да төрле сүзләр чыкты. Ул больниста ятып төзәлә алмаган икән, аның йөрәгенә кан сауган икән. Моннан соң манзый алмас инде. Кыйнаучылар белән хәзрәт өстеннән судка биреп кайткан икән. Чынлап терелеп алсам, алардан үчә алмый калмам әле, димеш. Миңа бер нәрсә дә булмас, тик галимәлегенә әрәм иттеләр, дип. Галимәне бик кызгана, аның өчен шиксез кайгыра икән. Алар чынлап та бер-берсенә гашыйклар икән. Кебек әллә ничаклы хәбәрләр сөйли башладылар. Бу хәбәрләр төрле кешеләр аркылы тагын безгә дә, Фәхри бабайларга да ишетелеп яки юрамалы ишеттерелеп торалар. Бу хәбәрләр һаман Галимә апа белән бәйләндерелеп сөйләнгәнгә бик авыр, күңелсез тәэсир калдыралар иде. Халык аның шундый сүзләрен күчереп сөйләү белән бергә аның хурлыкка калуына сәбәп булган, аны тоткан һәм аны кыйнаган кешеләрнең дә мактанган сүзләрен сөйлиләр. Алар әйтәләр имеш: "Алай бик шәбәйеп китсә, без аңар күрсәтербез. Кая барыр урынында тапмас. Тешләрен суырып кулына тоттырырбыз, кабыргаларын яңадан санарбыз. Әле әз булгандыр", диләр икән. Шуның өстенә Ахун хәзрәтнең дә аннан һичбер риза түгел икәнен, аның "Ул фатихасыз җегет гомергә игелек күрмәсен, гынах эшләгәне җитмәгән, аның өстенә олуглар өстеннән прошение биреп йөри торган булса, кул аягы тартышыр", дип каргый, рәнҗи икән диләр. Шулай итеп, онытылып бара язган эшләр Закир кайткач кире кузгалып, вакыйга тагы кабатланып сөйләнә башлады. Кирәк кем генә авызыннан сөйләнгән сүз булсын, ул сүзләрне һәммәсе дә безнең өйгә дә, Фәхри бабайларга да шунда ук килеп җитә. Безнең ике йорт эчендәге күңелсезлек артканнан арта бара иде. Соңгы вакытларда Закирның анасы да безгә бик җыш килеп, кайгы хәсрәтләрне уртаклашып китә торган булды. Закир кайту хәбәре чыгып, берничә көн үткәч, ул тагын безгә килгән иде. Бу килүендә ул бик төшенке күренде. Ул килеп кергәч, әни бөтен эшләрен ташлап, аның белән сөйләшергә, Закирны сорашырга керешеп китте. Әнинең: "Закир бик исән кайтканмы?" дип соравына каршы көрсенеп кенә: "Булай исән кайткан да кайтуын, әллә нишләп бик ябыгып, бетеренеп кайткан. Духтырлар эшләми өйдә генә торырга кушканнар. Авыруың эшкә төшкән диләр икән. Үзе булай артык белдермәсә дә, бер дә борынгы кебек түгел. Уйлана да тора. Белмим инде ничек булыр." Теге вакытта бик кыйнаганнар икән шул. Сәлим әйтә ди, "Мин аның аркасына 3 кадаклы гир белән бирдем" дип әйтә ди. Шуннан соң танавыннан шаулап кан китте дип мактана ди. Әнинең бу сүзләреннән соң ул куркынып киткән кебек булды. "Чәчрәп китсеннәр инде, бер дә юктан харап иттеләр. Үзем дә йөзенә карыйм да, бер дә чырае ачылмагач куркып китәм. Кичләрендә әллә кайсы җирләре авырткан кебек сызлана. Йөрәгенә кан саумаган булса гына ярар иде." Әни аңа тагын якынлаша төште һәм серле рәвештә: "Бигрәк харап иттеләр инде. Менә бит безнең Галимә акылыннан язып бара. Көннән-көн бетә җиләк кебек кыз иде бит." Закирның анасы акырынрак тавыш белән: "Халык арасында Галимә акылыннан язган, җенләнгән дип сөйлиләр инде. Аны Алла суккан, алардан хәзер фәрештәләр качкан, аларга җеннәр яләшкән диләр икән." Аның бу сүзләреннән соң әни үзгәреп китте. "Белмим инде. Үзебез дә аптырадык,
шул чаклы хурлык күрүгә аклыңнан да шашарсың. Хәзер аны кайгырта үзебез дә битерендек. Ул инде Хәмидә килендәш бөтенләй эштән чыкты. Әле Галимәне карап торам да, бер дә генә борынгыча түгел шул. Бер яулык алганда шуңар карап әллә ниләр сөйли, үзенчә туй да ясап куя. Күзләремә яшь тулды. Кайчакта ару булган кебек, әйткән сүзне аңлаган кебек тә булып куя да, тагын да җиңеләеп китә шул. Инде итмәгән даруны да калдырмадык. Юк, һичбер шифасы юк. Кайнага әйтә, бөтен хәлем бетсә бетсен иде, Галимә генә кеше булсын иде. Әҗмәт ишанга алып барам әле, аның эшкерүе бик килешә дип әйтәләр ди. Әле шунда барам дип кичә 2 сарыгын сатты. Галимә өчен белеп тә беттеләр инде. Бала бит бала, кайгырмый булмый шул. Мин Закир өчен кайгырып эштән чыгып беттем инде. Әтисе әйтә, юкка кайгырма инде, үткән эшкә кайгырып файда юк, ди. Закир үзе булай сер бирмәгән кебек күренә. Әни, юкка борчылма әле, мин дә савыгырмын, Галимә дә терелер, ди. Күңелендә һаман шул Галимә, чынлап та терелсәләр менә дигән иттереп туй ясар идек, дошманнарның йөрәкләрен яндырыр идек. Сүзләр булай яхшылыкка таба барганда, әни дә, Закирның әнисе дә шатланып, йөзләре ачылып китә. Әни тагын да шатлана төшеп, шулай гына булсын иде дә, туйлар ясап ташласак иде, бер генә дә кайгыбыз булмас иде, дип куя. Шундый сүзләр сөйләп күпме утырганнарын да белмиләр. Хәзергә авырлыкларны күреп көрсенәләр, алдагы көннән бәхет көтәләр. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 18-нче бүлек. Галимә апа ишанга алып барып эшкертү белән дә, тагын әллә ничә төрле им-томнар иттерү белән дә алга китә алмады. Соңгы вакытларда авыруның башланган вакытындагы кебек, йоклаган вакытында саташып урыныннан сикереп торулар сирәгәйсә дә, кинәт куркып, сискәнеп китүләре азайган кебек булса да, хәзер даими рәвештә килделе-киттеле бер кеше булып әйләнде. Соңгы вакытларда ул бер карасаң балалар кебек шат була, икенче караганда кайгылы кебек моңая, үз алдына үзе сөйләнә, шулай итеп, үзе белән үзе була. Үз юлы белән бара бирә иде. Ул хәзер өстендәге күлмәген дә Хәмидә әби яки әни алмаштырмаса, атналар буе алмаштырмый. Өс башының кирле, җыртык булуына исе китми. Шәчләренең таралмый ничек булды шулай чуалып торуына ише пошмый торган булып китте. Бит башын юуны да кайгыртмый. Әгәр дә кеше кушуы буенча юарга керешә икән, бик озак юа. Хәмидә әбинең, балам, битең аппак булган бит инде, дип әйтүенә каршы, юк, карасы бетмәгән әле, күп сөрттеләр бит, ничек карасы тиз генә бетсен, дип арып беткәнче, комганда бер тамчы да су калмаганчы юа. Шуннан соң битен сөртергә дә онытып, икенче бер эшкә керешеп китә иде. Бара торгач, аның шулай үзенчә йөрүенә, акылсызлык белән төрле эшләр эшләүенә барыбыз да өйрәнеп киткән кебек була башладык. Авылның теге очында бик күптәннән бирле Тиле исемен алган, Тиле Әхмәт дип йөртелгән Тиле Әхмәт ничек булса, Галимә апа да шуның кебегрәк булып китте. Безнең үй эчендәге кешеләрнең берсе дә Галимә апаны Тиле Әхмәт кебек итәселәре, аңар Тиле Галимә дип әйттерәселәре килмәсә дә,
Безнең бу теләккә каршы уларак, күрше колан авызыннан «Тиле Галимә» дигән сүзләрне ишеткәләргә туры килә башлады. Бу авыр сүзне ишетү барган сайын артты, күбәйде. Матур Галимә апаның Тиле Галимә исемен алуына безнең өй эчендәгеләр шиксез гарьләнсәләр дә, гадәттән тыш кайгырып уңайсызлансалар да, Ходай тәкъдиренә күнәләр. Бу хакта сүзне озайтмый, сабыр итәләр, тик кайвакыт кына «Ник тиле булсын ул?» дип үзләрен җуатырга тырышкан кебек булалар. Ләкин бу сүзләрнең дөрес булуына үзләре дә ышанмаган кебек булалар иде. Күрше малайлар авызыннан «Тиле Галимә» дигән сүзне ишетү миңа бик авыр тоела. Шул сүз өчен алар белән ызгышып та китә идем. Имеш, минем апам бик яраткан Галимә апам тиле булсын. Бу сүзне ишетү миңа бөтен эштән, башка һәммә авыр сүзләрдән дә авыр иде. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 19-нчы бүлек. Кыш көннәре үтеп, яз җитте. Көлеп карый торган нурлы кояш астында яңа чыккан яшел үләнле кырлар һәр кемне үзенә тартып, чакырып торган кебек бер хәлгә килделәр. Авыл янындагы кызлар уенга чыга торган түбә матурланды. Аның тирә ягындагы вак агачлыклар яшәрде. Кыш буенча җеп эрләп киндер сугып, ул эшләр белән беләкләре талган җитү кызлар эшләреннән бушап җомга көннәрне шул матур кырга чыгып уйный башладылар. Язгы сабанда ат башында йөреп арыган малайлар да шул кызлар кыры дигән җирнең тирәсендәге вак агачлыклар тирәсенә чыгып, төрлечә уеннар кырырга, кош йомыркалары эзләргә керештеләр. Язгы эш белән җәйге эш арасындагы буш вакыттан файдаланган зурлар да шул кырның берәр ягына барып, яшел ширемгә ятып хәл җыярга онытмадылар. Үткән елларда Галимә апа да шунда чыга. Ул бөтен кызлар арасында аерым матурлык бирә. Кызлар уенының иң башында ул була торган иде. Мин дә ул вакытта башка малайлар белән чыгып, уйный көлә, иртәдән кичкә чаклы шунда була идем. Бу ел бу кырларның матурлыгы безгә борынгы кебек күренмәде. Галимә апа бу ел гуянда чыгуны оныткан. Аңа кызларның шатлыклы уеннары кирәк түгел. Ул үзе дә теге иптәш кызлары тарафыннан онытылган кебек булып китте. Аның хәзер анда чыгуыннан үзе өчен кызык булмаган кебек, Хәмидә әбиләр өчен дә күңелле булачак түгел. Шуңа күрә Хәмидә әбиләр дә аның анда чыкмавын, җыен эчендә күренмәвен телиләр. Чыгармау ягын карыйлар. Хәтта үзенә белдермәй генә аны күзәтеп торалар иде. Галимә апа хәзер җомгасына фәләненә карамый һәр көн дип әйтерлек үзебезнең койрыктагы елга буена төшә. Шунда бик озак утыра, күп вакытта өйгә кайтуында исеннән чыгарып, Хәмидә би яки әни барып алып кайтмаса, үзе белеп кайтмый да торган булып китте. Башта әниләр аның ялгыз калып, суга мазарга төшүеннән куркып һәр вакыт карап торсалар да, үзләре бушамаганда аңар күз колак булып торуны миңа кушсалар да бара торгач, күзәтеп торуны да сирәкләттек, тик искә төшкәндә генә барып карый торган булып киттек. Ул анда утырганда төрле үләннәр, бер дә кирәкмәгән чыбык-чабыклар җыя да, шулардан кызык тапкан кебек балаларча уйный, янына барганда да артык сүз әйтми әйләнеп карый да, тагын үз эше белән була иде. Кайчакта ул шунда утырганда, без күрмәгәндә аның янына бәләкәй кызлар,
малайлар җыелышып, аны ирештірәләр. Ул андый вакытта артык күңелсезлек белдереп, аларга ачулана, ләкин аларга тими. Аның ачуы да сау кешеләрчә түгел, үзенчә генә мөлаем рәвештә бер рәнҗеш күрсәтү кебек була иде. Мондый вакытта мин малайларны куып җибәрәм дә, апаның янында кала торган идем. Аның шулай бала чагалар тарафыннан ирештерелүен Хәмидә би яки әни күреп калса, теге малайларга артык нык үпкә күрсәтәләр, хәтта каргап та куялар иде. Бер көнне мин аның янына барып карап тордым. Ул яшел талларга якын гына утырган да, үз алдына үзе: "Килделәр бит инде. Син нәрсә дисең? Туйдан качалар ди микәнни? Закир базарга китте. Аның кайтуына чәй кайнатырга кирәк. Ул бүләкләр китерде. Бик матурлар. Аллага шөкер, йөзем дә агарды инде." Дигән кебек сүзләр сөйләнә. Шатлык яки эш пошуга каратып йөзен үзгәртә иде. Ул мине күргәч, бераз карап торды да: "Син дә килдеңмени әле? Алар кайда киткәннәр соң? Йөрисең шунда кеше куркытып." Минем үзенең янында торуымнан уңайсызланганын, аның әллә нинди теләгенә каршы килгәнемне белдерде. Мин аның кемнәрен куркытканымны белә алмадым. "Галим апа, мин кемнәрне куркыттым соң?" дип сорадым. Шул сүземнән соң ул миңа тагын да бик диккать белән карады да: "Ул курка шул. Син кит әле, ул килсен", диде. Мин: "Әйдә, кайтыйк, апа", дигәч, ул бик тирән уфлап: "Әйдә соң алай булса", дип ияреп кайтты. Шулай да ул кайтып килгәндә әллә нигә икеләнеп куйган кебек була. Кире китәргә теләгән кебек артына карап туктый, бераз торгач тагын иярә иде. Аның шулай ялгыз утырганын, курчак уйнаган кебек үләннәр, чыбыклар белән уйнаганын, кайчакта ияген кулына куеп, моңланып җырлаганын очрата торган идем. Бер җомга көнне кырдагы юл белән кайтып килгән вакытымда, теге кызлар җыелган җирдән ерак түгел бер урында бер кеше тирәсендә бала чагалар җыелып, әйләндереп алуларын, кызларның шулай таба карап аптырап торуларын күреп, шулар янына бардым. Бу малайларның уртасында калган кеше Галимә апа иде. Мин аның бу хәлдә торуын күргәч, кызганып та, уңайсызланып та киттем. Күрәсең, ул борынгы сау вакыттагы вакытларын исенә төшереп, дәртләнеп китеп уенга килгәндер. Ләкин ул борынгы иптәшләре булган җиткән кызлар янына баргач, алар икенче урынга күчеп, Галимә апа балалар арасында ялгызы торып калган. Ул йөзенә бик күп кершән сөрткән, аклары буй-буй булып юлланып торалар. Яңа күлмәген кисә дә, аның тискәре ягын кигән. Башындагы яулыгын алмаштырып та тормаган. Шуларның һәм үзен әйләндереп алган балаларның берсенә дә исе китми, шатланган кебегрәк тик тора. Мин аны бу хәлдә күргәч, тәнем исселе суыклы булып китте. Тиз генә аның янына барып, теге малайлар арасыннан алып кайтырга теләдем. Ул һаман кайтасы килмәгән кебек, җегетләр гармун уйнаган якка карап, хәйран калган сымак, тик басып тора иде. Бераз торгач, Хәмидә би дә килеп җитте. Ул Галимә апаның монда килеп, шулай торуына бик борчылган, артык уңайсызланган иде. Чыгып киткәнен күрми дә калганмын, дип янына килеп, ипләп кенә алып кайта башлады. Галимә апа карышып тормаса да артына карый, бу җирне калдырып китәсе килмәгән кебек, алга бик акрын бара иде. Уенга җыелган кызлар безне карап калдылар. Алар арасыннан: "Тиле Галимә, мескенкә, нинди көннәргә төште бит", дигән сүзләр ишетелеп калды.
Аларның шул сүзләрен ишеткәч, Хәмидә әби бик тирәннән көрсенеп, «Аның да сезнең төсле җиләк кебек чаклары бар иде дә бит, Ходай язгач нишлисең?» диде дә күзләреннән яшьләре тәгәрәп чыкты. Чынлап та, аны шулай харап итмәсәләр, аның да шулай сезнең төсле җиләк кебек матур чаклары бар иде шул, дип уйладым мин. Мәҗит Гафури, «Кара йөзләр». Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 20-нче бүлек. Көннәр, айлар үтү белән авыл халкы Галима апа белән Закир хакында сөйләүдән кызык тапмый башладылар. Тик Галима апага очраган, аны кабул күргән кешеләр төсләрен үзгәртеп, бик сирәк очрый торган бер нәрсә күргән кебек карап үтәләр. Кайберәүләре «Мискин, үзе дә харап булды, ата-анасының да йөзләрен карайтырга сәбәп булып, битләренә оят китерде» дигән сүзләрне әйтәләр иде. Закир борынгы кебек янып торган хәленә кайтмаса да, йөри, аның хакында «Һаман аяк өстеннән авырып йөри, кеше була алмый, авыруы эчендә икән» дип сөйлиләр иде. Шулай итеп, Галима апаның тиле кебек йөрүенә авыл халкы гаҗәпсенми башладылар. Алар гына түгел, безнең үй эчендәге кешеләр дә Галима апаның теге очтагы тиле Әхмәт кебек сантига әйләнеп китүенә өйрәнгән кебек булып киттек. Фәхри бабайлар да, әтиләр дә аның терелүеннән бөтенләй өмет өзеп бетмәсәләр дә, аның терелүен борынгы кебек өмет белән көтмиләр. Аның терелүе хакындагы сүз сирәк сөйләнә башлады. Галима апа ул хәзер балалар кебек булып китте. Ул безгә дә керә, аның безгә кирип чыгып йөрүенә әти дә, әни дә балаларга караган кебек карыйлар. Ул үзе шул хәлдә булуына борчылмый. Икенче төрле әйткәндә, борчылуның нәрсә икәнен аңламый да иде. Аның шулай булып калуы, ихтимал, үзе өчен бер дә авыр да, кыен да түгелдер. Ләкин безнең үй иче кешеләре аның шул хәлдә калуына өйрәнеп киткән кебек булсалар да, эшләреннән әрниләр. Аның хакындагы әрнү йөрәк эченә каты таш кебек кирип утырган иде. Аның шулай йөрүе, безнең сызлану, кайгыруларның һичбер очы күренмәй. Көннәр шул очы күренмәгән өмет катыш каты хәсрәт эчендә алга баралар. Ул көн сайын дип әйтерлек койрыктагы елга буена, андагы вак агачлар тирәсенә бара. Без хәзер аның анда баруын, йөрүен карап та тормый башладык. Тик эш булмаган чакта гына аны күзәтәбез, күз-колак булабыз. Вакыт булмый, карарга туры килми икән, карап та тормыйбыз. Ул үзе ишек алдында йөри, арттагы бәрәңге бакчасына чыга, аннан су буена китеп утыра да кайта. Тик кай вакытта бик кичегеп соңга калса гына барып алып кайтабыз. Кай чакта аның бик иртә, җәйге кояш чыгу белән без йокыдан тормас борын ук чыгып китеп, су буена барган чаклары була торган иде. Аның шулай иртә чыгып китүен күреп калсалар, Хәмидә әбиләр аны барып алып кайталар иде. Мин атка барыр өчен иртәрәк торган көннәремдә үзем дә аны алып кайта торган идем. Бер көн шулай иртән торгач, Хәмидә әби миңа: «Бар әле, балам, Галима апаңны карап кайта күрсәнә. Ул иртүк торып чыгып киткән, суга төшеп нитеп куймасын» дигәч, аның артыннан киттем. Мин эзләп барганда Галима апа һич бер гамсез кеше кебек, ярдан аякларын салындырып суга карап утыра иде. Мин баргач та, ул үзенең утырышын үзгәртмәде. Чөнки ул кеше барлыгына карап, үзенең халәтен үзгәртми, уңайсызлык күрсәтми иде.
Иртәнге кояш нур астында җәелеп яткан суда казлар, үрдәкләр йөзеп йөриләр. Канатларын киереп, кагып шатланалар, шумалар. Суларны шапылдатып, дулкынландырып юыналар иде. Әллә ул тымык су өстендә йөзеп юынып йөргән казларның шатлыкларына сокланам икән? Әллә балаларын ияртеп, су читендә быгыр-быгыр килеп сөйләшеп йөргән үрдәкләрнең шатлыкларына кызыгам икән, дип уйладым. Ул аларның суда йөзүләренә, шумуларына, канатларын күтәреп кагынуларына матур эзләр калдырып, суның бер як читеннән икенче як читенә йөзеп чыгуларына нәкъ акыллы кешеләрчә карап тора да, кай вакытта җылмаеп куя, кай чакта моңаеп тирән уйга баткан кебек була иде. Мин аның янына барып, бераз торганнан соң: "Галим апа, әйдә өйгә кайтыйк инде", дидем. Ул мин әйткән сүзне ишетмәгән кебек булды. Караган җиреннән күзләрен алмады. Мин баягы сүземне кабатладым. Шуннан соң гына ул бераз аңга килгән кебек булып, миңа таба әйләнеп карады да: "Нигә кайтабыз? Килгәннәрмени?" "Юк, мин аларны күрәсем дә килми", дип әйләнеп утырды. "Кемнәрне күрәсең килми? Бездә бер кеше дә юк бит", дидем. "Муллаларны, кешеләрне, алар йөзгә кара ягалар, биткә төкерәләр", диде. Бу сүзләрне әйткәндә аның төсенә бик нык курку галәмәте чыкты. Казлар, үрдәкләр суда һаман йөзәләр, кагыналар. Аларның бер төркеме суда йөрүдән туеп ярга чыгалар. Икенче төркемнәре ашыгып килеп шапырдатып суга төшәләр. Төшү белән су эчеп, шумып кагына башлыйлар. Буларны карап торган сайын карыйсы килә. Бу матурлыкны карап тора торгач, мин кайтуны да онытканмын, күзләремне алмый шуларга карап торам. Тик елга буйлап килгән бер кешенең аяк тавышын ишеткәч кенә, күзләремне елга өстеннән алып, теге кешегә карадым. Бу килүче кеше Закир иде. Кыш көнендә Галимә белән Закир тотылып, кыйналып, битләренә кара ягылып, урамда йөртелгәннән соң булар бер-берсенә очрашканнардырмы, юктырмы, миңа билгеле түгел. Шулай да булар шул күңелсез көннән соң бер-берсен ерактан күрсәләр дә, бу рәвешле якыннан очрашканнары юктыр дип уйлыйм. Закир безнең янга килеп җитеп, Галимә апаны күргәч, баскан урынында катып калды. Галимә апа аны күргәч, төсен бөтенләй үзгәртте. Калтыранып, куркып киткән кебек булды. Закир агарынып, һич бер сүзсез бераз торганнан соң, Галимә апаның каршына килеп басып, калтыраган бер тавыш белән: "Галимә, бу синме, Галимә?" дип ике генә сүз әйтеп җавап көткән кебек карап тик торды. Галимә апа Закирның соравын ишеткәч, башта күзләре мөлдерәп, кызганыч булып китте. Шуннан тиз генә төсе үзгәреп, җылмаеп куйды да, бик җиңеләеп: "Эй, Закир, син кайттыңмыни? Сине көтә-көтә аптырап беттем. Менә бу казларның бер оясы безнең казлар бит. Каз өмәсе ясарбыз. Юк, юк. Син кит. Безне күрсәләр харап итәрләр", дип тирә-ягына карана башлады. Тагын да сүзен үзгәртеп: "Утыр әле, утыр. Алар килмәсләр. Казлар йөзгәнен карарбыз. Бәй, синең йөзеңдә кара биткән икән", дип гаҗәпләнү белдерде. Аның шулай килделе-киттеле сүзләрен ишеткәч, Закирның төсе тагын үзгәрде. Аптыраган бер хәлдә Галимә апаның янына утырды да: "Галимә, авырыйсыңмы? Ишең пошамы?" дип сорады. Аның бу соравына каршы Галимә апа көлә төшеп: "Юк, мин ник авырыйм ди? Туйдан элек авырган идем дә, шуннан соң терелдем.
Bilмеген кеше кебек сораган була бит әле, дип башын ия төшеп көлә башлады. Закир аптыраганлыктан нәрсә әйтергә белми бераз торганнан соң гына Галима апага нәрсәдер аңлатырга теләгән кебек булып, "Менә син терелерсең дә шуннан соң бергә торырбыз. Бик күңелле булыр. Менә шунда без дә шушы казлар кебек казлар, шундагы үрдәкләр кебек матур, бәпкәле үрдәкләр асрарбыз", дип күңел җуата торган сүзләр тизеп китте. Ләкин Галима апа аның сүзләре беткәнне дә көтеп тормый, "Нигә син мине ташлап китәсеңмени? Әни шулай терел туй булыр ди. Әйтерсең мин авырыйм ди." Тагын төсен үзгәртеп, "Мине тиле диләр шул. Әй Алла, мин авырыйм микәнни?" дип тирән уйга баткан кебек алдына карап алды да, "Ак киндерләр суккан чакта тала минем беләгем, учактагы утлар кебек яна минем йөрәгем", дип көйләп җырларга кереште. Шул җырны җырлап беткәннән соң туктап, Закирга бик якын итеп көлеп карады да, "Әйлә, җырламыймла, уялам, я күрерләр", дип читкә карады. Галимәнең җырын һәм аның соңгы сүзләрен ишеткәч, Закирның күзләрендә яшь бөртекләре күренделәр. Галима апа Закирның күзендәге яшь бөртекләрен күреп алгач, "Эй җаным, җылама, туйда җылыйлар диммени", дип куйды. Галима апаның бу вакытта әйткән кайбер сүзләре аның акылга керә башлаганын күрсәтәләр, ә инде шуның артыннан ук әйткән икенче сүзләре бөтенләй аның киресен аңлаталар иде. Без шулай бик күңелсез хәлдә торганда, безнең утырган җиргә таба Хәмидә әби килә иде. Ләкин ул безнең яныбызда Закирның да утырганын күреп, яулыгы белән бер як битен каплап, кире китә башлады. Закир Хәмидә әбине күргәч, аның Галимә апа артыннан килгәнен белеп, "Галимә, җаным, әнә әниең килгән", дип әйткән генә иде, Галимә апа урыныннан тора биреп, "Әни! Әни!" дип кычкыра башлады. Аның бу кычкыруы бер яктан бер шатлык вакытта кычкыру, икенче караганда бик курыккан чакта кычкырып, берәүнең үзе янына тизрәк килүен теләп кычкыруны аңлата иде. Аның капыл гына шулай кычкырып, Хәмидә әбине чакыруыннан Закирның төсе үзгәреп китте. Галима апа шулай кычкырганнан соң Хәмидә әби барган җиреннән кире туктап, кире борылды да атлар атламас кына безнең якка карап килә башлады. Бу вакытта ул нәрсәдәндер уялган кебек уңайсызлана иде. Безнең янга килеп җиткәч, сүзне кайдан башларга белми аптырап калган кебек булды да, Закирга карап, "Исәнме, Закир? Менә дөньялар шулай булып китте бит әле", дип сүз башлаган иде, тик сүзен бетерә алмады. Закирның "Исән әле, Хәмидә апа", дип әйткән сүзен дә Галима апаның ашыгычлык белән Әни, Закир кайтты. Мин аларга барам. Безнең туй булды", дигән сүзләре бүлделәр. Аның бу сүзеннән соң Закир уңайсызланып, кызарып китте. Шушы уңайсызлыкны бетерер өчен әйткән кебек, "Туйлар ясарбыз, тизрәк терелдим", дип Хәмидә әбигә карады. Аларның шушы сүзләреннән соң Хәмидә әбинең күзләре яшьләнде. Калтыравыклы тавыш белән, "Булыр, балаларым, туйда булыр, тик менә терел генә. Күптән туйлар ясаган булыр идек тә, дошманнар харап иттеләр бит", диде. Сүз беткән кебек иде. Ул арада Галима апа бөтенләй икенче бер кыяфәт алып, "Мин су керәм. Иде су керәбез", диде дә башындагы яулыгын алып алдына куйды.
Ике кулы белән озын, шуның өстенә чыбалып беткән кара чәчләрен сыйпап артка төшерде һәм урыныннан тора башлады. Аның шулай капыл гына үзгәреш ясап, су керергә уйлап шишенә башлавын күргәч, Хәмидә бидә, Закир да төсләрен үзгәртеп, аптырауда калган кебек булдылар. Хәмидә би: "Куй, балам, су керергә иртәле, соңыннан кызлар белән килерсең", дип аның кулын тотты. Аның бу сүзенә Закир да кушылды. "Су керергә иртә шул әле. Кайтырга кирәк, Галимә", дип урыныннан кузгалды. Аларның шушы "кайту", "иртә әле" кебек сүзләрен ишеткәч тә, Галима апа балалар кебек су керергә теләвен бөтенләй исеннән чыгарып, безнең барыбызны да мыскыл иткән төсле, авызын бөршәйтеп көлде дә, кире утырып, янындагы үләннәрне йолкып уйный башлады. Хәмидә би аны ничек тә тизрәк алып кайту, бу авыр күренешне күрәсе килмәү уе белән: "Әйдә, балам, кайтыйк инде. Өйдә әтиең чәйгә көтә торгандыр, аның эшкә барасы бар", дигән сүзне кабатлады һәм урыныннан торып Галима апаның яулыгын япты. Закир Хәмидә бинең сүзенә кушылып: "Галимә җаным, бар инде. Мин дә кайтам. Минем дә эшкә барасым бар", дигәннән соң битен икенче якка әйләндереп күзен сөртте. "Әйдә, алай булса", дип Галима апа тиз генә урыныннан торды да, алга атлый башлап, Закирга карап: "Син кал. Бездә Закир бар. Ул мине көтәдер. Ул һәр көн безгә килә. Миннән башка бер кемгә дә күренми. Ул сине күрсә ачуланыр", дип ашыгыч рәвештә алга китте. Закир ни эшләргә белми баскан урында катып безгә карап калды. Без үзебезнең арткы бакчага җиткәч, мин артыма әйләнеп караган чакта, Закир башын түбән салып, безнең якка карый-карый әкрен генә алга бара иде. Минем гаҗәпләнүемә каршы, Галима апа артына әйләнеп тә карамый. Закир белән очрашуы хакында һич бер сүз әйтми кайтып керде. Өйгә кергәч тә сүзсез нисез генә чәйгә утырдык. Фәхри бабайның күңелсез генә: "Нигә бик озак тордыгыз?" дип соравына каршы Хәмидә би: "Шулай туры килде", дигән сүздән башка һич бер сүз әйтмәде. Күрәсең, ул һич кемнең күңел җәрәхәтенә тоз салмас өчен Закир белән Галима апаның очрашуларын хәзер сөйләргә тиеш күрмәгәндер. Мәҗит Гафури "Кара йөзләр", иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 21-нче бүлек. Үткән елларда эш вакытлары, печән үсләре, урак заманнары бәйрәм кебек хәзерләнеп каршы алына, һәммә эш бик күңелле үткәрелә торган иде. Галима апаның шул хәлгә төшүеннән булса кирәк, быелгы эш вакытлары алай көтелеп каршы алынмады. Аның шулай килделе-киттеле булып, авыл халкы арасында тиле Галимә булып калуы Фәхри бабайларга ничаклы авыр тәэсир итеп, күңелләре төшүгә сәбәп булса, безнең өй эченә дә шулай авыр тәэсир итә иде. Шул күңел төшенкелеге аркасында без һәммәбез дә бер зур нәрсәбезне югалткан кебек рухсыз эшли идек. Печән җыйган, кибән куйган чакларда, урак урган вакытларда Галима апаның юклыгы, ул булган еллардагы эшләрнең күңелле булуы хакында сүз чыкмый калмый иде. Күп вакытта әни, Галимә булганда, бу печәннәрнең җыелулары да, кибәнгә кыюлары да беленми дә кала торган иде, дип сүз башлый. Аның бу сүзенә каршы бик озак җавап бирелми торганнан соң Фәхри бабай белән әтинең берсе:
Язмыш шулайдыр инде. Аларны уйласаң йөрәкләр әллән ишләп китә. Һәлак иттеләр мискин баланы. Диләр дә сүзләрен артык алып бара алмый, тирән уйга батып эшләрен уй катыш дәвам иттерәләр. Бу тынычлык тагын бик озакка сузыла иде. Галима апаның юклыгы бигрәк тә авыр булып сизелде. Ул булганда эш уен көлке белән үткәнгә күрә, көннең үткәне сизелми дә кала торган иде. Хәзер салмак күңелле, хәсрәтле картларның авыр сүзләре астында эшләү соң дәрәҗәдә күңелсезгә әйләнде. Без эшкә күңелсез киткән кебек, кайтуга да күңелсез күренеш көтеп кенә тора. Без эштән кайтканда Галима апаны төрлечә очратабыз. Ул без кайтканда яисә тавыкларга су бирә торган ялгашта бер дә кирәкмәгән бер әйберне юып, балалар кебек пычранып утыра. Үзе бөтен дөньясы тигезләнгән, һичбер хәсрәте булмаган кеше кебек, үзеннән үзе сөйләнә, яисә су буеннан манма су булып пычранып кайткан була да, Хәмидә би аның күлмәген алмаштырып торган вакыт була. Ул үзенең шулай пычранып кайтуына һичбер исе китми, яки бер дә вакытсыз йоклап ята. Катык ашап йоклаган балаларның битләрен чебеннәр ничек сырып алсалар, моның да битен чебеннәр шулай сырып алган була. Ничек тә без аны акыллы кешеләр якын да бармый торган күңелсез бер хәлдә очратабыз. Аны шул хәлдә очрату безнең башыбызга авыр бер нәрсә белән суккан кебек ясый. Ашыгып кайтуга карамастан, ашау истән чыгып китә. Аны күрмәс өчен кайда булса да чыгып китәсе килә. Шушы күренешләр өстенә күп вакытта күршеләр яки аларның балалары аның хакында берәр күңелсез нәрсә сөйләп, җәрәхәт өстенә тоз сибәләр. Галима ападан балалар курка имеш. Зурлар эшкә киткәч, ул балаларны куркытып йөри икән. Су кергәндә суга бата язганда гына күреп калып, чак коткарып калганнар. Су буенда ялан үс йөреп, бөтен халыкны көлдергән имеш. Кебек нәрсәләрне ишеттерәләр. Шуның артыннан ук Галима ападан бөтенләй туйганлыкларын аңлаталар. Аларның шул сүзләре, шулай аңлатулары Фәхри бабайларның да, безнең дә йөрәк әрнүгә сәбәп булып төшә. Хәтта аның булай йөрүеннән тизрәк үлеп, күз киеге булып йөрүеннән котыласы килү теләге күңелнең яшерен бер пичмагында яшеренеп торган кебек була. Шушы авыр теләк Хәмидә биләрнең кайбер сүзләреннән дә аңлашыла торган булып китте. Бер көн шулай Галима апаны без өйдә юк чакта күрше балалары ирештергән булсалар кирәк, ул тоткан да аларны куган. Балалар куркышып качканнар да, карый торган тавык чебешләрен ташлап, икенче җиргә киткәннәр. Караусыз чебешләрне күзәтеп кенә йөргән каргалар берничә чебешне тибеп тә өлгергәннәр. Күрше хатыны чебешләргә килгән хәлакәтне тикшергәннән соң, бу эшкә Галима апаның сәбәп булганын белеп, Хәмидә биләргә кергән. Без эштән кайтуга ул ишендәге иң каһәрле ачуларын чыгарып, "Сезнең җинне Галимәгез өчен без гаепле түгел. Хәзер торыр хәлебез калмады инде. Без аны кызганып тормабыз. Туры килсә аяк кулларын сындырырбыз", дип каргана, Хәмидә бигә гомерендә ишетмәгән сүзләрне ишеттерә иде. Аның шундый зәһәрле сүзләренә каршы Хәмидә би: "Зинһар йөрәгемә тоз салма. Минем аннан башка да йөрәк итләрем телгәләнеп беткән. Ике чебешең өчен бер оя тавыгымны алып кит", дип әйтте дә, үзе зур башы белән җылап җибәрде. Ул үзе ярсып җылый, үзе: "Бу эшләрне без дә теләп алмаганбыз. Әдәм үз башына төшмәсә белми,
Ул күз киеген күргән сайын минем йөрәгем üzülеп төшкән кебек була, дип әрни сөйләргә кереште. Галима апа, күз киеге? Мин бу сүзләрне ишеткәч, ни эшләргә белми, үзем дә аулак урынга киткәнемне белми дә калдым. Имеш, Галима апа, минем үткән елгы матур Галима апам күз киеге булган. Эх, берәр дару табасы иде дә аны борынгы акыллы матур Галима апа итеп әверелдерәсе иде, дип җылап җибәргәнемне сизми дә калдым. Фәхри бабай белән әтинең авызыннан да икәвенең берсе булсын иде дигән сүзләрне ишеткән вакытлар булгалады. Сүзнең мәгънәсе я терелсен, я үлсен. Ләкин Галима апа үзе хакындагы бу сүзләрне ишетми. Ишетсә дә аңламый иде. Мин аны шуның сайын кызгана, аның сайын якын күреп, үзе белән бергә буласым килә иде. Мәҗит Гафури, Кара йөзләр. Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 22-нче бүлек. Көз җитте. Басуда игеннәр урылып, күптән андырларга ташылып бетте. Берникадәресе сугылып, келәткә салынды. Үткән елларда игеннәр урылып, ташып алыр вакыт җитү белән Ахун хәзрәткә гышыр бирү хакында сүз чыга. Шуннан күп тә үтми, әти белән икәүләп 2 зур арба арыш тиеп, хәзрәтнең андырына алып барып, кибәнгә салып, дога кылдырып кайта торган идек. Хәзрәт безне күрү белән ачылып китә. Әтине чәйгә алып керә, мине дә мактап куя иде. Әти шулай гышыр бирүеннән, хәзрәткә чәйгә кирип чыгуыннан үзендә зур шатлык сизә. Өстеннән бик зур бер бурычны төшергән кебек була иде. Гышыр бирү эшендә Фәхри бабай да бездән калышмый. Ул бу эшне артыгы белән үти иде. Бу ел игеннәр җыелып ындырга кирип бетүгә карамастан, гышыр хакында сүз дә булмый торды. Тик әнинең бу хакта сүз кузгатуына каршы әти, ул ит кисмәгенә бу көнгә чаклы биргән гышырларыма да үкенәм. Аларга биргәнче берәр ятимне карармын. Менә Галине укытырмын, дип кенә куйды. Чынлап та, хәзер безнең өйче халкы Ахун хәзрәткә дә, хәлфәләргә дә борынгы кебек хөрмәт күзе белән карамыйлар. Бәлки, кешеләрне һәлак итә торган бер әйбергә караган кебек карыйлар иде. Мин хәзрәтнең Галима апаны шулай әдәм мәсхәрәсе итүеннән, хәлфәләрнең аны ышкырга килеп азбарда шундый ямсыз пычрак сүзләр сөйләүләреннән соң, аларның мәдрәсәләреннән бөтенләй биздем. Хәзер мин ул мәдрәсәләргә әйләнеп тә карарга теләми идем. Эш беткәч, елдагы кебек мәдрәсәгә чит авылның шәкертләре җыела башладылар. Үзебезнең авылның да малайлары укырга йөрергә керештеләр. Безнең өй эчендә дә минем укуым хакында сүз чыкты. Әти минем үз ихтиярыма куйган кебек, "Я балам, укыр вакыт җитте бит. Син ни эшлисең?" дигән сөальне бирде. Мин бер дә уйлап тормый, "Юк, мин үзебезнең авыл мәдрәсәсенә бармыйм", дип кенә куйдым. Әти бераз уйлап торганнан соң, "Ярый, мин үзем дә сине монда калдырасым килми. Бу ел шәһәр мәктәбенә барырсың. Анда бөтенләй башкача икән. Көз җитәр әле", дип мине бу елдан башлап шәһәр мәктәбенә җибәреп укыттырырга теләвен белдерде. Аның бу сүзләреннән соң мин шиксез шатландым. "Шәһәргә барып укыйм" дигән сүз минем йөрәгемә кирип утырды. Әллә нинди бер зур авырлыктан котылган кебек булып,
шәһәргә китүемне иптәшләремә әйтеп өлгердем. Минем шәһәргә китәргә теләвем авылга да таралып өлгерде. Бу хәбәр Ахун хәзрәткә дә барып җиткән булса кирәк. Ул бер көнне әтине очратып, «Галине, минем мәдрәсәдән алып шәһәргә җибәрәсез икән дөрес булса, миннән һичбер фатиха юк», дип әйткән. Әтинең «Шулай уйлап торам әле» дигән сүзенә каршы, «Йөзе кара булсын, бәддуга суксын, әле берегез шәригатькә каршы йөргән өчен йөзе кара булып, җен сукты бит», дип бик авыр сүзләр әйткән. Аның шул авыр сүзләренә каршы әти дә карап калмый. «Кешенең йөзе кара булуына сез сәбәп булдыгыз. Дугаң була торган булса, бөкре мәгъзумыңны төзәтеп, әдәм рәвешле яса. Бу көенчә шайтан кебек йөри бит», дип авыр сүзләр белән каршы төшкән. Хәзрәт белән ике арада булган шундый зур сүзләрне кайтып сөйләгәннән соң, әни куркынып китте. «Ой-һай, дугасы төшмәс микән соң?» ди. Әти бик ачуланганлыктан, «Фатихасы үзенә булсын, бөкре шайтанын төзәтсен, карт остабикәсен эт кебек аш өендә тотмасын. Яхшы кеше булса, 3-4 хатынга җитмәс иде», дип хәзрәтнең начар якларын сөйләп китте. Һәм шунда ук миңа карап, «Берәр атнадан китәрбез, әзерләнә башларга кирәк», дип шәһәргә китүне ашыктырырга кушты. Әни дә каршы төшми, мине җибәрү ягына кушылды. Эш бу дәрәҗәгә җиткәч, мин шатлык белән шәһәргә китүне уйлап йөри башладым. Шәһәргә барам, анда укыйм, искелек дөньясыннан чыгам, дигән уйга төштем. Мәҗит Гафури, «Кара йөзләр». Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. 23-нче бүлек. Хәзерлек бетеп, китәр көннең таңы туды. Минем шатлык артканнан артты. Ат җигелеп беткәннән соң безне озатып калыр өчен Фәхри бабай белән Хәмидә әби, алар артыннан Галима апа да безгә керде. Хәмидә әби, «Менә Гали зур үсеп, шәһәргә китә. Сау кешенең рәхәт шул», дип бер миңа, бер Галима апага карап алды да, күзләре яшьләнде. Сүз биткән кебек булып торганда, Фәхри бабай өстәп, «Укысын инде. Менә без укымау аркасында харап булдык. Үзебез генә түгел, башкаларның да харап булуына сәбәп булабыз. Наданлык белән эшләнгән эшкә соңыннан үкенсәң дә, эш үткән була», дип Галима апага карап алды да, башын түбән төшерде. Бу вакытта Галима апа чит кешеләр арасында торган кебек эндәшми генә тик тора. Ул минем шәһәргә китүемне аңламый. Балаларча көлеп яки капыл гына төсен үзгәртеп, моңайган сымак булып куя иде. Аның шул вакытта күренеше безнең барыбызга да тәэсир итте. Әни дә чыдамады. Аркамнан сөеп йомшак кына тавыш белән, «Тырыш, балам, безне онытма», дип күзен сөртеп куйды. Аларның шул сүзләреннән соң минем күңелем йомшап, бит өстеннән җылы гына бер нәрсә тәгәрәп түбән төште. Арада иң бирешмәгәне әти булып, ул юлга кирәк нәрсәләрне барлап йөри. Тик шул хакта гына сүз сөйли иде. Хәзерлек биткәч, шул заманның гадәте буенча миңа бәхет теләп дуга кылырга утырдылар. Мин учларымны җәеп, битемә каршы куеп, бармакларым арасыннан һәммәсенә дә карап чыктым. Әнинең күзендә яшь күренә. Хәмидә әби калтырана. Фәхри бабайның күзләре йомылып, иреннәре калтырый. Галима апа кулларын да күтәрмей хайран калган кебек безгә карап тик тора иде.
Дога кылынып беткәч, һәммәсе белән дә күрешеп чыктым. Алар минем кулымны нык кысып, ихлас күрештеләр. Галима апа янына барып, «Исән бул инде, Галима апа», дип кулны суздым. Ул миңа кулын бирер-бирмәс торгач, «Күреш, балам, күреш, ул шәһәргә китә», диделәр. Шуннан соң гына ул минем белән күреште дә һич бер әсәрләнми, «Кайчан кайтасың, Миңа сабын алып кайт. Закир калага барганда сабын алып кайта бит», дип көлеп куйды да тагын төсен үзгәртте. «Әти, мин дә калага барамла. Анда кызык булыр», дип өйдән чыга башлады. Аңар карап, «Куй, балам, кызлар калага бармыйлар, аларга йөрергә ярамый», дигәчтән ул өметсез булып артка чигенде дә, «Алай булгач, мин суга барып кайтыйм әле, анда көтә торганнардыр», дип минем капкадан чыгып китүемне көтмичә үк үзләренә кайтып китте. Без арбага утырып чыгып киткәндә, ул бер генә чиләк тотып суга таба бара. Үзе безгә карый да әллә нәрсәләр әйтә иде. Арба тавышы белән мин аның соңгы сүзләрен ишетә алмадым. Озатучылар күзләрен сөртеп безне карап калдылар. Без мулла бабайлар яныннан үткәндә, Ахун хәзрәт калын китапларын тотып, капкадан чыгып килә иде. Әти аңа сәлам бирсә дә, ул бер сүз дә кайтармады. Тик ачулы күзләре белән безгә карап калды. Әти, «Бәддыгаң үзеңә төшсен», дигән сүзне әйтте. Атны ныклап сугып, җилдереп авылдан чыгып китте. Авыл караеп артта калды. Без алга киттек. Мәҗит Гафури, «Кара йөзләр». Иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе. Егерме 4-нче бүлек. Шәһәр миңа искиткеч матур күренде. Андагы йортлар да, мәктәпләр дә, мәктәпләрдәге укытулар да безнең авылга караганда башка иде. Әти кайтып киткәннән соң бераз күңелсез кебек булса да, тиз өйрәнеп киттем. Авыл күп искә төшмәй, тик үзебезнең үй эчендәге кешеләрне һәм Фәхри бабай белән Галима апаларны күңелдән чыгарып булмый иде. Авылдан килгән беренче хат мине чиксез шатландырды. Җибәрелгән күчтәнәчләрне карамас борын ук хатны укырга керештем. Хатта үзебезнең кешеләрдән атап сәламнәр язылган иде. Галима ападан да сәлам әйткәннәр. Хатның ахырында Галима апа хакында шушы сүзләрне язганнар иде. Галима апаң һаман борынгыча. Фәхри бабаң аны тагын да ишанга алып барып, эшкертеп, бити алып кайткан иде дә, бер дә шифасы тигән кебек булмады. Бәлки борынгыдан да начарланып кайтты. Әйткәнне бер дә аңламый, төннәрен карап чыгабыз. Ат тун исән булса, калага алып барып кайтырга исәпләп торабыз. Хат әлбәттә мине бик күңелсезләндерде. Мин Фәхри бабай белән Галима апаның калага килүләрен көткәндә, икенче хат килде. Бу хатны үзебезнең күрше китергән иде. Хат китерүчегә беренче сүзем, безнекеләр исәннәрме? Ул аны-моны уйлап та тормый, башкалар исәннәр дә, Галима апаң гына дөнья куйды, дигән сүзне әйтте. Ничек үлде? Дип сораганны белми дә калдым. Бәкегә төшкән мискенкәй. 2 көннән соң гына табып алдылар. Становой белән доктор килгәнче 3 көн каравыллап тордык. Фәхри абзыйларга бик кыен булды. Андый авырудан котылган яхшы инде. Бары бер кеше булудан үткән иде инде, дип бик гади генә җавап бирде. Мискен апам әрәм булды. Шулай инде. Соңга таба бик начарланган иде.
Jinlenip ulgaşali aның ürəgi yürü iken, ot bolup Fəxri abzılarının mırjalarından kirgen iken dip təsiriyler. Bala şağalar tügül xатын kızlar tünde yalğız yarım tışqa çıgarga korkalar, degen sözlerini üstep koydu. Min anın soңғы yemsiz sözlerini tınlap turmay tizgine mektepke kirip, xatны açıp aulak urunda оқи başladım. Xatта bırıngıça selam soңында şuşa sözler var idi. Bik ağır hasretke düştük. Галима апаң бәкіге түшіп вафат buldu. Allah imanın baqi qılsın idi. Amin. Bu aralarda tün yuqların yuqlay almadık. Bek qaygırdık. Xalqның til tişi de bek көп buldu. Sen kitkenden soң өзі de bek bitken idi. Qarab qına tıra turgan bulduk. Ejelge мәл yok iken. Qarab tursak da bulmadı. Bir gün özübüz көрмей қалғанда суға барам деп шығып кетіп, бәкіге түшіп, шонда вафат болған. 2 күн өткәшкенә табып алдылар. 3 күннән соңына дәфінләп күмдік. Мин бу хатны оқығаш, Галима апаның берничә еллык гомере, соңгы ел эчендә күргән хурлык һәм авырлыклары, аның төрле сыйфатлары күз алдымнан үтә башладылар. Иң элек аның бөтен авылга бер булып үскән матур вакытлары, бөтен халыкның аңа сыкланып караулары, безнең өй белән Фәхри бабайлар арасында чәчкә кебек кадерле булып, 2 йортка ям биреп йөрүләре, аның эш вакытындагы җитезлекләре күз алдымнан үтте. Аның артыннан үткән кыш мин мәдрәсәдә торганда төнлә белән тотылып, Ахун хәзрәт алдына китерелеп хөкем кылынган вакытындагы кызганыч күренеше, иртәгесен бөтен авыл халкы катнашы белән йөзенә каралар ягылып, урам буена йөртелеп мәсхәрә ителүе, Коръән чыгарган вакытта мулла һәм хәлфәләрнең ышкырган вакытларында нишләргә белми куркып тыпырчынулары, соңыннан акылдан шашып балаларча йөргән вакытлары, һәммәсе берәм алга килеп бастылар. Галима апаның борынгы матур сыйфатлары соңгы ямсыз күренешләр арасында югалдылар да, хәзер Галима апа минем күз алдыма чынлап та теге хат китергән авыл кешесе әйткән өрәк кебек булып килеп басты. Ул төрле сыйфатка кирип торган бер куркыныч нәрсәгә әверелгән кебек булып китте. Менә ул: "Мине рәм иттеләр, йөземә кара яктылар", дип җылый кебек булды. Менә ул алмашынды да: "Безнең туй булды, Закир килә", дип шатланып көлә башлады. Тагын төсен үзгәртте дә: "Юк, кит, Закир, кит", дип йөзе агарды. Менә күлмәгенең тискәре ягын киеп кызлар янына барган. Үзе: "Мине дә уенга катнаштырыгыз", дип балаларча карап тора. Хәзер калтыранып: "Муллалар килә, йөземә кара ягалар", дип алардан качарга, аларның ямсезлекләрен күрмәскә теләп йөзен ябарга киреште. Шул минут эчендә аның су буенда ялангач көенчә балаларны куып биргән вакыты күз алдымда йөри башлады. Соңгы ел эчендә күргән бөтен авырлыклары шулай бер сыйфатка кирип, күз алдымнан үткәндә йөгереп барып, бәкегә төшеп китеп, бөтенләй югалды. Аның хакындагы уйларым шул җиргә җиткәч, мин сискәнеп киттем. Кулымдагы хатны тагын бер рәт укып чыктым. Тагын баягы күренешләр берәм күз алдымнан үтеп, иң соңыннан бәкедән чыгарылып 3 көн каравыл өендә яткырылганнан соң кабергә күмелүләре күз алдыма килде дә, аппак кәфенгә уралган Галима апа, минем теге матур Галима апам җир астына төшеп югалды. Аның кабере тирәсендә теге чалмалы муллалар,
Карт хәлфәләр Коръән укыйлар. Алар матур татар кызын күмеп, садака алып дуга кылалар. Алларына Галима апаның үз кулы белән чүпләп суккан, киләчәктә матур тормыш корыр өчен әзерләнгән озын тастымалларын куеп, аның кабере өстенә карап утыралар иде. Моннан 35 еллар элек булып үткән бу вакыйга искә төшкәндә, Галима апаның күргән кыенлыклары Закир белән бергә бәйләп, йөзләренә каралар ягып артларыннан «Кара йөзләр!» дип кычкырулар күз алдыма килгәндә, Галима апа күз алдыма килеп баса да, иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе мин, дигән кебек була. Чынлап та, ул иске тормышның миллион корбаннарыннан берсе, шуларның да иң кызганычы булып бетте. 1926 ел, Уфа. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.